Күп көннәрнең берсе. Тагын таң атты. Нәq иртәнге сәгать 5-тә тагын ят сүз ишетелде. Русский Aufstehen, Aufstehen. Әсирләр тагын яртышар литр үлән су алдылар. Бу юлы суны без татып кына карадык. Ул кичәге кебек үк тәмсез һәм әллә нинди күңел булгаткыч даруны хәтерләтә иде. Шәй белән бергә безгә 180 грамм икмәк бирделәр. Икмәк дигәнем шөгендер һәм аз гына онга агач чүбе кушып пешерелгән бер нәрсә иде. Үзе кайрак кебек каты, шәйнәгәндә теш араларында шытыр-шытыр килә. Кемдер: "Егетләр, икмәк түгел бу, брод" диде. Брод немисчә икмәк дигән сүз була диде икенче берәү. Икмәк булса, нигә соң ул таш кебек? Ансынәнем, син неместан сора инде. Немислар үзләре дә шуны ашыйлар микән? Алар үзләре бездән алган икмәкне ашыйлар. Безгә таш бирәләр. Ярый әле егетләр 180 гына грамм бирәләр. Күбрәк бирсәләр, моны ашап, үзең ташка әйләнер идең. Шинәгәр, диде безнең күршедәге берәү. Һәм авызындагы шәйнәлгән икмәкне лаш итеп идәнгә төкереп ташлады. Шуның белән бу икмәк турында сүз тәмам булды. Владимир шәйне бөтенләй ичмәде. Ул тиз генә параша янына барып юынып килде. Аннан соң шинель итәге белән битен сөртте. Тәмам нечкәреп, сөяккә генә калган бармаклары белән чәчләрен артка сыпырып җибәрде. Кинәт ул үзенең учына ябышкан чәч бөртекләрен күреп аптырап калды. Чәчләрем дә коела инде, диде, һәм тагын башын сыпыра башлады. Бармаклары тиеп киткән сайын чәчләре күбрәк коела иде. Тифтан соң шулай була ул. Яңалары тагы да матуррак булып чыгар әле, дидем мин аңа. Володя тынып калды. Һәм авыр гына сулады да: "Кем уйлаган, дип көрсенеп куйды. Мин аңлыйм. Ят ил җиренә чәчем коелыр дип кем уйлаган димәкче иде Володя. Мин аны тагы да ныграк кызгандым. Украина бакчаларында үскән яшь егет, көзге чәчәк кебек минем күз алдымда сулып бара. Күпме бирде шундый чәчәкләр. Һәм барысы да шушы тимер тартмада, кояш күрмичә, шатлык белмичә шиңе бетәрләрме? Моңа җавап юк. Тик йөрәк кенә ярсы бәрни. Безне тагын тышка куып чыгардылар. Мин куып чыгардылар, дим. Чөнки немислар әллә безне тел аңламыйлар дипме, әллә тагын да явызрак булып күренергә теләпме, үзләренең барлык уйларын йодрык яки камчы белән генә аңлатырга тырышалар иде. Безне тагын стройга тездиләр. Санап чыктылар. Лагерь коменданты тагын строй буйлап узды. Аның аягында ялтыравыклы итек. Атлаган сайын тимер шпорлар чыңлап китә. Бу аның үзенә бәлки искиткеч шәп булып тоеладыр. Ләкин читтән караганда ул мундир кидерелгән манекенга охшый иде. Хәтта аның куллары да, аяклары да пружинга утыртылган кебек. Менә бер вакыт пружина сүтелеп бетәр дә, манекен кинәт хәрәкәтсез тукталып калыр шикелле. Комендант бүген ни өчендер шат иде. Битенә кызыл төс йөгергән. Күзләре тагын да кысыла төшкән. Авызы җәелгән. Аның йөзенә карыйсы килми. Җирәнгеш иде. Гомумән без шатланган немисны яратмый торган идек. Чөнки немис шатланганда фронтта дошман җиңүгә ирешкән һәм шуңа рәхәтләнеп көлә кебек тоела иде безгә. Киресенчә, әгәр немис ачулы булса, аның кәефе кырылган булса, без эчтән генә шатлык кичерә идек. Безнекеләр сабакларын укыталар буларның дип, эшне үзебезнең файдага юрый торган идек. Комендант күпме генә спай офицер булып күренергә тырышмасын, аның бар кыяфәте бер кайчан да сугышта гына түгел, хәтта стройда да йөрмәгәнлеген әйтеп тора иде. Безне бер кичкенә генә бина янына алып килделәр һәм берәм-берәм шунда алып керә башладылар. Бераздан соң мин дә Володя да бинага кердек. Биредә иң элек күзем идән уртасына беркетеп куелган зур фотоаппаратка төште. Бер немис җилкәмнән тотып, мине шул аппарат каршысына китерде. Уларыма китап зурлыгында кара такта тоттырды һәм аңа акбур белән минем номерымны язып куйды.
Икенчесе мине рәсемгә төшереп алды. Шулай ук яным белән дә бастырып төшерделәр. Башкалар белән дә шулай булды. Аннары мине өстәл янына чакырдылар. Өстәл тирәсендә симез немецлар утыра иде. Бер читтә тәрҗемәче. Араларында берсе ни өчендер миңа бик озак карап торды. Үзлеген бер салды, бер киде. Кыска һәм юан бармаклары белән яшел тышлы папкага суккалап алды. Аннары башын арткарак салып, иреннәрен ялап куйды. Озакка тартылган бу пауза минем ичемне пешереп җибәрде. Немец минем йөземә карап, нәрсәдер уйлый иде кебек. Белмим, нәрсә уйлагандыр. Ләкин ул минем уйларымны белсә, әлбәттә муйныма шунда ук бау салыныр иде. Шулай күзгә күз карашып торганнан соң, немец эшкә кереште. Ул өстәлдәге өелеп торган карточкаларның берсен кул астына алды да, инде бу юлы минем өстемә ташланырга әзерләнгән эт кебек «Нама!» дип өреп куйды. Тәрҗемәче «Фамилияң ничек?» диде. Бу шактый зур карточкага әсирнең туган ягы, яше, өйләнгәнме, өйләнмәгәнме икәнлеге, кайсы частьтә хезмәт иткәнлеге, Аллага ышанамы, ышанмыймы һәм тагын бик күп сораулар куелган иде. Немец җавапларны яза барды. Карточка янәшә өстәлгә бирелде. Карт кына немец минем җиңнәремне сызгандырды һәм үзе кулларымнан тотып, 10 бармагымны да буяу сөрткән мендәргә бастырды. Аннары минем бармакларымны баягы карточкага китереп куйдырды. Карточкага 10 кара тап төшеп калды. Бу минем бармакларымның эзләре иде. Әгәр дә миңа бу ят илдә үләргә туры килсә, кем дә булса бу бармак эзләренә карап, минем дөньяда ничек гомер итүем турында бәлки начар сүз әйтмәс. Әгәр ул кешенең намусы бетмәгән булса, мине кызганыр. Ләкин немецка бу эзләр башка теләк өчен кирәк иде. Ул немец миннән курка һәм минем рәсемем белән генә канәгатьләнми, бармак эзләрен дә документка теркәп куя. Янәсе, кара, качсаң без сине тотарбыз. Безгә каршы таш алсаң, бармак эзләренә карап белербез. Без көчлеләр димәкче немец. Ә минемчә бу бармак эзләре төшерелгән карточка иң элек фашистның көчсезлеген күрсәтә торган документ иде. Әгәр каракларның, кеше үтерүчеләрнең бармак эзләрен кәгазьгә төшереп куялар икән, һәм бу криминалистикада бер кадәр акланган эш икән, иң элек шушы өстәл тирәсендә утыручы немецларның һәм аларның башлыгы Гитлерның бармак эзләрен карточкага нигә төшерелми соң? Алар караклар да, кеше үтерүчеләр дә. Ә без рус әсирләре, саф намуслы кешеләр. Гестапоның бу пычрак эше безнең вөҗданыбызны какты. Без дәшмәдек, әмма күңелдән моңа тирән нәфрәтебезне белдердек. Бу камчысы җан кыйнау кемне генә нәфрәт утында яндырмады икән. Ишек алдына чыккач, безнең морҗасыннан кара төтен чыгып торган икенче бер бина янына алып килделәр. Кухня диде безнең бер иптәшебез. Безгә биредә яртышар литр баланды бирделәр. Аз гына кәбестә яфраклары, шалкан һәм бәрәңге кисәкләре салынган, тәме мишкәдә бик озак тынчып утырган юынтык су исен хәтерләткән тозсыз бер нәрсә иде бу. Безнең котелоклар тиз бушады. Тамак ач калды. «Вот», диде бер иптәш, кашагы белән котелок читенә сугып. «Бар иде вакытлар, мин сиңа әйтим. Хатын өстәлгә аш чыгарып куяр иде. Бүлмәгә хуш исләр таралып китәр иде. Утыр җаныем, тамагың ачкандыр», дияр иде. Сөйләүче туктап калды. Ул тагын кашыгы белән котелогына сугып алды. Гүя шул хатыны салган ашны чынлап торып ашарга җыена иде. «Я, шуннан», диде Володя. Күрәсең, аш турында әңгәмәне бик тыңлыйсы килә иде аның. «Шуннан соңмы? Шуннан соң, энем, мин сиңа әйтим, кашыкны кулга ипләп кенә аласың да, авызга тутырып икмәк кабасың да ашый башлыйсың. Ашыйсың бер тәлинкә. Ашыйсың икене». Аш турында сүз барыбызга да шап китте. Һәр кем туган өен күз алдына китерде. «Вот шуннан соң мин сиңа әйтим», дип сөйләүче сүзен дәвам итте. «Ашны аша бетерүең була, өстәлгә кыздырылган ит килеп утыра. Бәрәңге белән, суган белән әлбәттә. Ансын да сыпырып саласың, мин сиңа әйтим. Ә хатын һаман кыстый. Аша, аша җаныем, ди, мин сиңа әйтим».
Әсир иреннәрен ялап қойды һәм біраз тынып тұрғайш. Бар иде вақытлар деп сөзін бітірді. Ләкин баракта сөз тоқтамады. Тағын кімдір сөзге кірішті. Бізге аның yüzі көрінмей, тауышы ғына естілейді. Сізніңше ең тәмлі аш нәрсе деп сұрады ол. 1 минутқа барак тып-тын болып қалды. Шыннан да, ең тәмлі аш нәрсесің? Мен өзім де ойға қалдым. Аш вақытта ең тәмлі ашны білуі бигерәк тә қиын. Аш кішіге нәрсе тәмлі түгел. Володя елмайып менің көзләріме қарый. Бұл сұрауға тек мен генә жауап бере ала деп ойлай күрәсің. Менің башыма бір нәрсе дә килмей. Миңа қалса хәзер ең тәмле ашамлык икмәк иде. Бір әсир әйтә. Ең тәмле аш ул, егетләр, беләсегез килсә, украин чумары. Менә ичмасам аш. Йодрык қомыр қолжаларын йотып қына жибәрәсең. Таптың аш. Вот синең Сібір пилмәннәрен ашаганың булса, әйтер идең ичмасам аш дип. Борычлап, пісіркә салып жибәрсәң, тілеңне йотарсың. Мин дә бу сүзләрне тыңлый торгач, ирексез шул хисләргә бирелеп киттем. Мин дә дусларыма татар ашлары турында, пәрәмәч, бәлеш, өчпочмак турында сөйләргә җыенган идем. Ләкин миңа чират җитми калды. Сөйләүчеләр күптән күп иде. Володя беләкләренә башын куеп, кара күзләрен елтыратып тыңлап ята. Ул бәлки бу минутта үзен анасы янында кебек хис иткәндер. Бәлки анасы аның каршысына кызарып кына пешкән тәмле пироглар куйгандыр да, аша улым, аша дип әйтәдер. Бәлки Володя шуны исенә төшереп елмаядыр. Сүз кинәт өзелеп калды. Тагын немец командасы ишетелде. Без бараклардан чыктык. Немецлар безне 2 төркемгә бүлделәр. Бер төркемне лагерьнең бер ягына алып киттеләр, икенче төркем икенче якка юнәлде. Безне таш өеме янына китереп туктаттылар һәм һәрберебезгә берәр таш алырга куштылар. Без җилкәләребезгә ташлар күтәреп, яңадан сафка тезелдек. Немецлар як-якка басып, "Марш, марш!" дип кычкыра башладылар. Без кузгалдык. Ярты юлда бая бүленеп киткән иптәшләребезне очраттык. Алар да безнең шикелле үк җилкәләренә ташлар күтәреп бу якка таба киләләр иде. Без ташларны лагерьнең теге ягына илтеп ташладык. Һәм яңадан килгән урыныбызга юнәлдек. Ярты юлда тагын иптәшләребезне очраттык. Алар да кире әйләнеп киләләр иде. Безгә тагын ташлар күтәрттеләр һәм яңадан сафка тезеп алып киттеләр. Без кичкә кадәр лагерь ишек алдында арлы-бирле таш күтәреп йөрдек. Ләкин таш өеме һич кимеми иде. Чөнки без китергән ташларны безнең иптәшләребез элекке урынына алып киләләр. Алар китергән ташларны без ала идек. Булай эшләгәндә бу таш өеме 1000 елда да бетәсе түгел иде. Без арыдык. Инде кайбер әсирләр юлда егылып кала башладылар. Немецлар алар янына килеп, бар көчләренә акыралар, итекләре белән тибәләр. Әгәр кем дә булса иптәшенә ярдәм итәргә теләп тукталып калса, аңа да камчылага. Бу, әлбәттә, безне мыскыл итү иде. Һичбер кирәге булмаган бу эш безне кыйнар өчен сылтау эзләү генә иде. Фашистлар провокация юлы белән безне үлемгә этәрәләр. Әгәр берәребез каршы күтәрелсә, алар пистолетларын итек балтырларында әзер тоталар. Фашистлар кан телиләр иде. Кич булды. Без баракларга кирип, коры койкаларга яттык. Ләкин бу ял узакка бармады. Баракка тагын немецлар килеп кирде. Барыбызны да койкадан куып төшерделәр. Яңадан койкаларга менәргә команда бирделәр. Күпләр хәлсез, алар тиз генә менеп өлгерә алмыйлар. Немецлар шуны көткән кебек, ул хәлсез әсиргә таяк белән сугалар. Әсир идәнгә егыла, авызыннан ак күбек килә башлый. Фашист тынычланып аның яныннан китә. Лагерь өстенә мыштымына төн үрмәли. Баракка кечкенә генә тәрәзәләрдән караңгылык тула башлый һәм озак та үтми барак дөм караңгы булып кала. Без тын ятабыз. Бу тынлыкны бер генә сүз белән дә бузасы килми. Шул тынлыкта гына безгә сулыш алырга мөмкин кебек. Мин беләм, хәзер һәркем үз язмышын уйлый. Уйлары белән туган ягына кайта.
Қараңғыда улуйлар бик яқты болып көрінелер. Ишетем. Кімдір сулқылдап елый. Кімдір ауырыңғыраша. Володя миңа сыйынып ятқан. Бір қолын менің үстіме қойған. Ләкин йоқламый. Кинәт дірт етіп сискәнеп ките. Менә кайдадыр еракта бомбалар гөрсүлдәгән тавышлар ишетелә. Володя башын күтәреп тыңлый. Лагерда сирена улый башлый. Улый гына түгел, яраланган бүре кебек акыра. Киләләр ди кемдер. Самолетлар тагын якынрак гөрләшәләр. Һәм кайдадыр бомбалар ярылган тавышлар ишетелеп куя. Жер дерелдәп китә. Ә безгә барбыр. Ул бомбалар безнең барак өстенә төшсә дә, безгә барбыр. Бәлки, алай яхшырак булыр. Ичмасам, иртәгә тагын газаплы көнне күрергә туры килмәс. Эх, чыннан да шулай булсын иде. Я иртәгә җиргә бәхетле көн тусын иде. Сирена улауы туктый. Самолетлар гөрләве яраклаша бара. Лагерда тынлык. Тик кыйма буйларында сакчы белән овчарка тегенә арлы-бирле йөреп торалар. Германия. Шушымы синең даның? Бір ай узды. Германияда җәй башланып килә. Көннәр җылытып җибәрде. Без язны күрмәдек. Безнең лагерь тирәсендә шул ук соры таулар, шул ук наратлар күренә. Әйтерсең, бирдә һава һаман бер төрле генә булып тора. Безгә бары тик кояш кына елмаеп карый. Ул гына безне белә кебек, безне җылыта, иркәли кебек. Безне һәр көнне тау буена таш чыгарга алып баралар. Ә кичен без үзебез ваткан шул ташларны җилкәләребезгә күтәреп алып кайтабыз. Биредән аларны машиналарга төяп куядыр озаталар. Күп әсирләрнең куллары яргаланып бетте. Беләкләр шешеп чыкты. Бу урында шуны әйтергә тиешмен. Безгә Германиядә сабын бирмиләр иде. Без кулларыбызны ком белән шкып юа идек. Бу яраланган кулларны тагын да авырттыра, шештерә иде. Володя миңа карап, сен бик ябыктың ди торган иде. Ә миңа исә Володя миннән дә ябарак шикелле күренә иде. Безнең өстебездәге киемнәр йыртылып төште. Ямарга энә җеп юк. Хәер, теткәләнеп беткән киемне инде ямарлык та түгел иде. Фронт хәбәрләрен инде күптән ишеткәнебез юк. Бу безне барысыннан да ныграк борчый. Бер көнне безне эшкә алып чыкмадылар. Гадәттәгечә иртән безнең янга немецлар керде. Аларның кулларында чәй чалу машиналары һәм кайчылар бар иде. Тагын нәрсә булыр икән дип бер-беребезгә караша башладык. Тик беркем бер нәрсә дә белми иде. Немецлар чәй чала торган кешеләрне чакырдылар. Парикмахерлар тиз табылды. Һәм бераздан соң бөтен баракларда чәй чалу, сакал кыру башланды. Бу хәл лагерга җылылык кертеп җибәрде. Ниндидер бер зур эш көтелә кебек иде. Әсирләр моның сәбәбен белергә тырышып, төрлечә юрап карадылар. Юкка түгел егетләр бу. Мөгаен, безнекеләр немецларга нота биргәннәрдер. Бәлки сугыш беткәндер. Юк, ансук булмас. Безнекеләр фашистның сабагын укыталардыр. Вот что. Да, бу, пожалуй, дөрестер, ди Володя, ә үзе миңа карый. Минем чәй чалынган, сакал кырылган. Мөгаен, мин бик сәер булып күренгәнмендер. Чәчләр алгач, без тагын да ябыграк булып калдык. Күп кенә картлаш булып күренгән кешеләр машинкадан соң яшь егеткә әйләнделәр. 2 сәгать эчендә лагерь яшәрде. Немецларның бу кайгыртулары турында тагын бик күп сүзләр булды. Тик көн ахырына гына барысы да ачыкланды. Чәчләр алынып беткәч, безне яңадан сафка тезделәр. Күлмәкләрне салырга куштылар. Комендант һәм беренче немец строй буйлап йөри башладылар.
Her bir esir yanına to'xtalib, аны jentiklab qarab chiqalar. Agar asirning boshida biror shesh birtiga o'tirib qolgan bo'lsa, shundoq benzinka qabizib o'tirtalar. O'zlari sharqildab kulalar. Akamindan "Ruskiy nex kulturi" deb asirning mang'ayina turtib ketdi. Tekshiruv uzgandan so'ng bizni lagerning bir uchindagi uzun etib solingan tosh barakka olib keldilar. Beşer kishini sanab eshikdan ishga kirta boshladilar. Barliq kiyimlarini solarga qo'shdilar. Anlari tag'in bir eshik ochildi. Shundagina biz nemis munshasina kirganimizni bildik. Munsha deganlari ne uchundir solqin edi. Shunsi sayr, berida toz yoki lagan ishi sovut ko'rinmay, dush kranlarida yo'q. Bir nemis stenada ilinib turgan Branspoid kupshasini qo'lini oldi. Ikkinchisi kranni ochdi. Bizning ustimizga buz kubik solqin suv kelib berildi. Kubimiz oyoqdan yig'ildi. Nemis asirlari suv ottirib, tosh idan bo'ylab quvib yurta boshladi. Suyakkagina qolgan kishilar yumushqa kubik idanda sho'shalar. Qarshi yoqdagi eshikdan bizni tag'in bir bo'lmaga chiqardilar. Inan o'rtasida o'tin pulanlari kubik og'ash boshmoqlari yelib yotdi. Ikkinchi uyimda turli tusdagi pidjaklar, shalbarlar. Demak, bizni nemislar Yevropa formasida kiyindirga o'ylaganlar. Durustanda har kishiga biror parog'och qota, biror shalbar, biror pidjak, ham har kimga biror tubatay simon bosh kiyimlar berdilar. Kiyinishdik. Hozir endi biz bir-birimizni tanimas bo'ldik. Ko'z oldingizga keltirgis. Oyoqda og'ash qota, ustda qaysidir g'asrda Gollandiya soldatlari kiygan zo'r jiz tuymali, ortdan keng yermali yoqasiz ko'ksel pidjak. Torg'ina baloqli, qopshiq kubik solinib turgan to'pli yam-yashil shalbar. Boshda qora tusdagi fransuz tubatayi. Eliga qadar mana shu kunga qadar biz o'z kiyimlarimiz bilan yurdik. Yot yilda biz inglik shu rus kiyimi bilan ulardan ayrilib turaydik. Bizga kimgina qarasa da ana ruslar deb aytaydi. Bu ko'ngilga g'ururlik bera. Ham biz o'zimizning bu yerimizda shit kishi ekanligimizni rohatlanib his etaydik. Hozir biz kimlar? Kimga o'xshaymiz? Shit kishi bu kiyimga qarab bizning millatimizni nechuk ayirsin? Bizning mana shu alla kimlar bo'lasiz kelmaydi. Durust, bizning o'z kiyimlarimiz tetilib bitdi. Lekin ol bizning o'z kiyimlarimiz edi. Tug'an yil turida so'nggi istalik edi. Biz ol kiyim bilan sug'ish o'tasha uzdik. Ularga ter ham dori isi singan. Faqat shu kiyimlargina bizni eliga qadar o'limdan saqlab keldi kibik. Ol kiyimlarga tog'ilgan yulduzli tuymalargina da bizning uchun nitro. Hozir bizning shul kiyimlarimizni soldirib oldilar. Soldat uchun eng og'ir, hurliqli saat edi bu. Kuchlab kiydirgan yangi kiyim bizni 50ga qadar planetada yashamagan yangi jon egalarine o'xshata. Eng g'ajabi aytar edim, eng qabahati og'ash boshmoqlar edi. Ul boshmoqlarni kiyga yerdan ayrilganday bo'ldik. Oyoqlar bosib turgan tufraqni sezmay. Birgina odam atlading ise yig'ilib ketasin kibik. Boshmoqlar qo'yin og'ashidan o'yib yasalgan. Ular borisi da bir turli bir zo'rliqda. Boshlari ushlanib ustiga ko'tarilib tura. Ostlari jaypak. Bir qarasang, bu og'ash pulanlar kichkinagina kuymaga o'xshaylar edi. Balki shunga ko'ra bo'lsa kerak, bizning bir iptashimiz bular bilan suvda yuzlarga shaptir deydi. Shap bo'lmagan qo'ya. Suv ko'ruğun bo'lur, tüpka kituğun bo'lur deb ikkinchi birov boshmoqlarini toshidanga so'qqalab oldi. Birsi 2 kilo bo'lur, vallahi dedi ol burchilib. Volodya boshmoqlarini aylandirib qaradi. Ya, nechigrak so'ng dedim men anga. İkisinden bir quchoq o'tin chiqar edi deb ul boshmoqlarini tilar-tilamaskina kiya boshladi. Onun oyoqlari kichkina. Ul boshmoqlarni olg'a qaratib da, ortqa qaratib da kiya olaydi. Boshmoqlarni bov bilan oyoqlarga nig'itib bayladik. Hozir endi yurga öğrenirge qoldi. Munsi tag'inda og'irroq ish bo'lib chiqdi. Boshmoqlar birinchi otlovda oyoq sirtini qira boshladilar. Shunga ko'ra tizlarini bo'kmish otlarga, oyoq barmoqlari bilan boshmoqni ko'tarib bosarga kerak edi. Durusini aytganda, bular shin ma'nosida og'ash bug'ovlar edi. Tik ular temir bug'ovlardan da og'irroq hem joysizroq deb aytsang, xato bo'lmas. Shul chaqda Germaniyaning yuzuna qarab, Germaniya
шушымы сенің доның деп қышқырасы келейді. Егітлер, бұл башмакларның бірінші сорты да боламы екен дейді біреу. Бұл бір мәзәкші болғандыр мұғайын. Аның сөздерін көп әсері ишетмей қалды. Бүлмәне таш идәнгә шақ-шық басқан ағаш башмак дауышы яңгыратайды. Шул чак кулына сары буяу һәм калайдан ясалган трафарет тоткан бер немец килеп керде. Безне стройга тезеп куйды һәм трафарет аша сары буяу сөртеп, безнең күкрәкләребезгә, аркаларыбызга, баш киемнәребезгә, хәтта шалбарларга да су дигән ике хәреф төшереп чыкты. Бу безнеңчә Советлар Союзы дигән сүз иде. Менә монсы ярый, диде Володя һәм немецтан буяу алып, хәрефләрне тагын да ачыграк итеп язды. Немец моңа гаҗәпләнеп карап торды. Бәлки ул үзенчә бу сүзләрне җинаятьче тамгасы дип уйлагандыр. Ләкин безнең өчен ул туган ил дигән иң изге, иң бөек сүз иде. Бу сүзләр безнең күкрәкләребездә булганда, теләсә генә нинди кием кигән булсак та, безнең кем икәнлегебез ерактан күренеп тора. Без Россиялылар дип әйтә иде бу ике хәреф. Һәркем шул ике сүзне укып, әсирләр дип уйлаудан элегрәк руслар дип безнең чын исемебезне белә ала. Дошман илендә бу исем безгә тагын да кадерлерәк иде. Мин беләм. Володя шулай уйлый. Аның күкрәгендәге хәрефләр тагы да матуррак булып күренәләр. Володя аларга карап, ниндидер бер шатлык кичерә. Аның йөзе яктырган, күзләре елмая. Ул хәзер бер дә авырсынмыйча, бәлки немецларның үзләреннән дә остарак итеп, "Good, good" ди. Узган гасыр белән очрашу. Безне тагын стройга тездиләр. Лагерда комендант күренде. Кемдер Газраил парад карарга килә диде. Стройдагылар пырхылдап көлеп җибәрделәр. Көлмәслектә түгел иде. Аякларына агач башмаклар, өсләренә яшелле зәңгәрлек киемнәр кигән меңләгән кешене күз алдына китерегез. Кайберәүләрнең куллары җиң иченнән бөтенләй күренми. Шалбарлары җиргә кадәр салынып төшкән. Кайберәүләрнең җиңнәре терсәктән. Бу мундир берәүләрне бик кичкенә, берәүләрне гайре озын итеп күрсәтә. Читтән караганда гаҗәеп бер тамаша иде бу. Комендант килеп җитәрәк, солдатлар строй буйлап кабаланып йөри башладылар. Алар безнең стройны кыл өстенә бастырып тигезләргә телиләр иде булса кирәк. Нәрсә әйтсәң дә хәрби кешеләр ич. Бер ефрейтор ян якка чыгып, иелә-иелә башмак очларын тикшерде. Аяклар тигез басып торамы янәсе. Бер солдат кулындагы таягы белән безнең күкрәкләрне сапырып узды. Үзе дисциплина, дисциплина дип мыгырдана иде. Комендант строй алдына килеп басты. Ахтунг дигән команда ишетелде. Комендант уң кулын биленә куеп, башын әле бер якка, әле икенче якка боргалап, стройны карап чыкты. Ул чыннан да үзен зур мәйданда хәрби парад кабул иткән генерал кебек бик горур тота иде. Аның шул кыяфәтен көзгедән күрсәтәсе иде. Мөгаен уятыннан үзе дә кызарыр иде. Ләкин кызарыр иде микән? Моны сөйзәр өчен намус кирәк. Бу Газраилдә намус күптән качкан. Аның урынын вахшилек алган һәм хәзердә менә шул вахшилек кысык күзләр аша безгә карап тора. Авызы ачылганда аның сөңге шикелле үткән тешләре күренеп кала. Ул кемнедер үзгәләп ташларга җыенган кебек. Комендант кулындагы кара папканы ачты һәм бармагы белән ишарә итеп үз янына тәрҗемәчене чакырды. Тәрҗемәче комендант алдына килеп, кәкре шәм кебек катып калды. Комендант нәрсәдер әйтеп, аңа папкасыннан бер кәгазь чыгарып бирде. Тәрҗемәче шул кәгазьне тотып, строй алдына тагын да якынрак килде.
Qo'rliqqan tovush bilan o'qirga kirishdi. Qog'oz rus tilida yozilgan edi. Siz deb boshladi tarjimachi. Bugun ovullarga ishga jibarilasiz. Germaniya komandovaniyasi sizni tubandagi tartib bilan tanishtiruvni kerak deb topa. Ham harbiy asirlarga birida yozilganni o'targa qo'sha. Tarjimachi tomog'ini qirib oldi da o'quvini davom etdi. Harbiy rus asirlari Germaniyada Reich zakonlarına gına bo'ysunalar. Nemis soldatlarining barliq qo'shgan ishlarini o'tiylar. Rus asirlari uramda nemis soldatini uchratgan vaqtda to'xtab shest beradilar. Tarjimachi Munsonat tog'inda nig'roq e'tibor etirga tilab oxiri o'z so'zlari bilan ustab aytuvni kerak topdi. Ayyi dedi u. O'ng qo'lini yuqori ko'tarib, shest beradilar, anglaysizmi? Shest beradilar. Nemis soldati jinguvchi, Rus anga don ketirga tiyish. Tarjimachi biroz to'xtab turdi. Komendant soatine qaradi ham narsadir qishqirdi. Anglashilgancha u tarjimachiga tezroq o'qirga qo'shaydi. Tarjimachi endi bu yo'li shoqti tez o'qiy boshladi. Rus asirlari nemislardan bir narsada olmaylar. O'zlari da bir narsa bermaylar. Nemislar bilan сөйләшү tiyila. Agar asir bu zakonni buzar ekan, harbiy tribunalga berila, ham 10 yilga turmaga yabila. Agar rus asiri nemis xotin qizi bilan yaqin muomalaga kirsa, andi asir shul kunni o'limga hukm etila. Lager qapqasi yanına yuk mashinalari kelib to'xtadi. Bizni 30 kishi sanab shul mashinalarga o'tirtdilar. Ham qo'yadir olib ketdilar. Yo'l boshda tog'ni ura buzdi. Ham tubanga tusha boshladi. Biz tubanga tushgan sayin yerga yaqinayamiz kibik. Bizning olda dunyo kengaya bora. Havo jilina bora. Mana endi olma bog'chalari. Ana yashil qirlar, ana kichkinagina nemis ovullari, shirka manaralari ko'rina. Lagerdan so'ng bizga bu dunyo yangi bo'lib tuyuldi. Birida motor. Lekin bu bizning tug'an elimiz tug'ilaydi shu. Bu ko'rinishlar tug'an o'sgan yerlarnigina ishga tushiralar. Jonga rahat bermaylar. Biz kichkinagina temir yo'l stansiyasiga kelib yetdik. Stansiyada bizni vagonlar kutib turaydi. Bizni shul vagonlarga 60 kishi sanab o'tirtdilar. Ham tez orada poyezd qo'zg'alib da ketdi. Volodya vagon eshigidan Germaniya qirlarini qarab bora. Ol qo'yshoq suqlanib, deb qishqirib qo'ya. Ko'rasin, yosh xudojnik qirlardagi bu yashil, sori, zangar tuslarni ko'rib, o'zining bo'yovlarini sog'inaydi. Ko'plar aning kim ekanini bilmaylar. Amin do'stimning yurak tebishini anglaydim. Bizning bilan vagonda o'nlab nemis bora. Ularning qo'llarida miltiqlar. Buları g'adiy soldatlar. Biz ularni birinchi martaba ko'ramiz hali. Lekin bizning ishim baribir. Anga qarab bizning hal o'zgarmay. Balki bu soqchilar tog'inda usalroq bo'lurlar. Kim bilsin. Poyezd to'xtadi. Ham bek tezgina ketib bordi. Bizning vagon stansiyada turib qoldi. Biz nindidir ovulga kelib yetganmiz ham shunda ishlarga tegishmiz ekan. Men vagondan chiqishliyoq vokzal fasadini yozib qo'yilgan Grozomshtad degan so'zni o'qidim. Bu shul ovulning ismi edi. Ovul shoqti zo'r, durusragi kichkina shaharni xatirladi. Uylari borasida deyarli tosh, ikkishar ham uchar qatli. Shirab tubalar uyning o'zlaridan da biyigraq etib ishlangan. Gotik stil deganlari shuldir endi deb o'ylab oldim men. Bizni ovul o'rtasidagi zo'r uramdan olib ketdilar. Biz yoq-yog'imizga qorana otlaymiz. Og'ash boshmoqlar asfalt yo'lga tiyib shoq-shoq etalar. Boshmoq bilan ratlabali yuriyda bilmaymiz. Bir oyoq otlaganda ikki tovush chiqa. Ingilik boshmoqning uchi tosh yo'lga berildi. Ondan so'ng toban kelib tusha. Shul o'ng'ayga gavdalar bir olg'a bir ortqa shayqala. Bizning keluvni ovulda bilib turganlar bo'lsa kerak. Qopqa tuplarida turkum nemislar bosib tura. Qizlar terazalardan boshlarini tig'ib soldatlarga yilmayalar. Soldatlar uzib borishli, ularga qo'l bulg'iylar. Bolalar bizning stroy terasida yugurishalar, narsadir qishqiralar. Qisqasi, nemis ovuli o'z uramida rus asirlarini ko'rib,
Тәмам тантана төсен алды. Әмма кайбер йортларда бу тантана күпкә бармагандыр. Бәлки нәкъ шул сәгатьтә шул авылда берәрсенә почтальон хат китергәндер. Хатта шул авылда кайчандыр гомер иткән кешенең Россия кырында сугышта һәлак булуы яки билгесез югалуы турында хәбәр булгандыр. Ул немец көлүеннән кинәт туктап, күзләрен яулык белән каплагандыр. Сугыш көннәрендә язмыш шундый була ул. Безне соры таштан салынган 2 катлы бина янына китереп туктаттылар. Йорт тыштан матур иде. Тәрәзәләре зур, өлгеләре сырлап ясалган. Неужели без шунда яшәрбез икән диде кемдер. Без беркадәр аптырашта калдык. Әкрен генә авыр тимер капка ачылды. Аннан тагын берничә немец солдаты чыкты. Бик юаны фельдфебель иде. Ул бик каты кычкырып нәрсәдер әйтте. 2 солдат капка төбенә басып, безне берәм-берәм санап, йорт эченә үткәрә башладылар. Без тар гына туннель уздык һәм тирәсе бик таш кыйма белән уралган кысаң гына ишек алдына килеп чыктык. Биредә авыр дым исе килә, хәтта салкын бәреп тора. Кояш бу таш базга бары көн уртасында гына карый ахыры. Без күргән матур бина бөтенләй читтә булып чыкты. Безнең бер иптәшебез тирә-якка каранды да, тыштан оҗмах, эчтән төрмә икән бу диде. Ул тагын нәрсәдер әйтмәкче иде, кинәт йортка бер төркем немецлар килеп керде. Зур гәүдәле, кып-кызыл чырайлы, барысы да бер төслерәк киенгән, башларында эшләпә, өсләрендә калын драп пиджаклар. Кайберләренең жилет кесәләреннән сәгать чылбырлары күренә. Бу симез кешеләрнең кыяфәтләре үк авыл байлары икәнен әйтеп тора. Фельдфебель башын ия хуҗаларны каршылады. Аннары бармагы белән безгә төртеп күрсәтә, нәрсәдер сөйләргә кереште. Кулындагы папканы ачып, ниндидер язулар чыгарды. Язуларның берсе ялгыш җиргә төшеп китте. Мин шунда аның лагерда безгә тутырылган карточка икәнен күреп калдым. Бер немец бае ул карточканы иелеп алды һәм бераз карап торгач, «Жарков Володя» дип кычкырды. Володя «я» диде. Биредә русча «я» дигән сүз бик урынлы туры килде. Ул немецчә «әйе» дигән сүз иде. Немец Володя каршына килеп басты һәм юан куллары белән аның җилкә сөякләрен тотып карады. Аннары баштан аяк карап чыкты. Ләкин Володя байга ошамады бугай. Немец башын селкеп куйды һәм карточканы кире фельдфебельгә бирде. Бу әсир көчсез, эшкә ярамас дип уйлады булса кирәк. Немец строй буйлап китте. Ул янәшә басып торган озын буйлы 2 әсир янына килеп туктады. Карап торды. Аларның иң башларын капшады. Аннары фельдфебельгә нәрсәдер әйтте. Фельдфебель папканы ачып, тагын карточкаларны актарды һәм «Яволь, хер шеф» дип хуҗага честь бирде. Хуҗа бу 2 әсирне стройдан тартып алга чыгарды. Үзе читкә китеп, урындыкка утырды һәм озын трубкасын авызына капты. Фельдфебель бу 2 әсиргә немецчә нәрсәдер сөйләргә кереште. Алар бу сүзләрне аңламыйлар иде билгеле. Ләкин без нәрсә буласын сизенгән идек. Немец байлары безне эшкә алалар. Хәзер чын мәгънәсе белән куллык башлана. Безгә, совет кешеләренә тел белән генә әйтеп бирә алмаслык хурлык иде бу. Кайчандыр әле узган гасырда Россиядә кулларны шулай тәннәрен капшап сайлап алганнар. Россиядә ул чор узган инде. Ә без биредә хәзерге көндә шушы узган чор белән яңадан очраштык. Шулай итеп немец байлары безне берәмләп тә, икешәрләп тә сайлап алып бетерделәр. Буйга кечкенә һәм ябыграк әсирләр башта немецларга бик үк ошап җитмәсәләр дә, соңга таба аларга да хуҗалар табылды. Володяны гади генә киенгән бер карт немец алды. Күрәсең, бусы ярлы бай ахыры дип Володя көлеп куйды. Карт немец аңа карап нигәдер елмайды. Володяның җилкәсенә йомшак кына итеп кагып алды да «Юнг» диде. Бу карт немец ни өчендер яхшы кеше булырга тиешле төсле иде. Аның йөзе җыерчыкланып беткән, чәчләре агарган, дөнья күргән кеше булса кирәк. Ишек алдына бер яшь кенә хатын килеп керде. Аның сап-сары чәче баш түбәсенә җыйнак кына итеп урап куелган. Буйга уртача булса да, озын күлмәге, биек үкчәле туфлилары бу ханымнан нечкә билле, зифа буйлы итеп күрсәтә. Ерактан ул шактый матур кебек.
Якыннан карагач, бу төс кинәт югала. Хатынның күзләре зур, күз кабаклары бер туктаусыз ачылып йомылып торалар. Тик кеше белән сөйләшкәндә генә ул күзләрен һич йоммыйча кадалып карый. Шул вакыт аның күзләре курчакныкы кебек пиала күзләргә охшап китәләр. Хуҗалар бу ханымны күреп, аңа карап бик төше елмаешып алдылар һәм «Гутен так» диештеләр. Фельдфебель ашыгып аңа таба атлады. Нәрсәдер сөйләргә кереште. Хатын аны тыңларга теләмәде. Ул туп-туры безнең строй буйлап китте. Менә озын буйлы ике әсир янына килеп туктады да, бармагы белән төртеп, Фельдфебельгә нәрсәдер әйтте. Шиттә трубкасын кабып утырган юан немец урыныннан сикереп торды һәм хатын янына килеп, эре генә, хәтта бер кадәр масая төшеп, «Майн» диде. Хатын юан немецка усал итеп карап алды, ләкин дәшмәде. Бары тик Фельдфебельгә генә бармак янап нәрсәдер әйтте. Янәсе, мин килгәнче иң көчлеләрен өләшеп бетергәнсез. Ә миңа җыен ни җиттеләре генә калган. Фельдфебель тавышын йомшарта төшеп, хатынны тынычландырырга теләде булса кирәк. Ул хатынны безнең янга йөртеп килде. Немец хатыны минем алдыма ук килеп туктап калды. Инде миңа чират җитте дип уйладым мин. Ул мине баштан аяк карап чыкты. Кулларыма күз ташлады. Аннан Фельдфебельгә борылып, минем карточкамны сорап алды. Күрәсең, ул минем яшем, һөнәрем белән кызыксына иде. «Гут» диде хатын, һәм миңа пиала күзләре белән текәлеп торды да, «Ich bin Frau Jakob» диде. Бу аның «Мин фрау Якоб буламын» дип әйтүе иде. Хуҗалар өйләренә кайтып киттеләр. Инде кич булып килә иде. Безне тар гына ишектән бер бинага алып керделәр. Бу рәшәткә тәрәзәле шактый зур бүлмә иде. Тәрәзәләрдән бары тик өй стеналары гына күренә. Бүлмәдә 2 катлы агач нарлар куелган. Бер читтә озын өстәл һәм берничә урындыкта бар. Биредә тыныч, диде кемдер, һәм нарга йомычка тутырылган матрас өстенә сузылып ятты. Бүлмәгә Фельдфебель һәм тагын берничә солдат килеп керде. Алар безне тагын санап чыктылар. Бер әсир Фельдфебельгә ашау турында исенә төшерде. Фельдфебель күп уйлап тормады. «Морган» диде һәм ишек төбенә басып, тагын безгә бер карап алды. «Also, guten Nacht» дип чыгып китте. Ишек ябылды. Йөзәк шалтырады. Бүлмә тып-тын булып калды. Frau Jakob. Мин ниндидер көчле гөрелдәү тавышына уянып киттем. Башта бик иракта ишетелгән бу гөрелдәү якынлаша башлады. Кинәт авылны сискәндереп сирена улап җибәрде. Мин күзләремне ачтым. Бүлмәдә караңгы. Авыл өстендә бомбовозлар оча. Башкалар да уянды. Кемдер ыңгырашып куйды. Кемдер тирән итеп көрсенде. Англичаннар булса кирәк, диде берәү караңгы почмактан. Точно алар, дип кемдер аның сүзләрен раслады. Без тынып калдык. Бомба шартлавын көттек. Ләкин бомбовозлар гөрелдәве ераклаша бара һәм инде бөтенләй ишетелми башлады. Киттеләр, диде Володя. Берлинга бүләк илтәләр булыр. Бәлки алар бу бүләкләрне тиешле җиргә тапшырып, туган илләренә кайтып баралардыр. Без артык сөйләшмәдек. Инде безне йокы да алмады. Мин уйга калдым. Без Германиянең кайсы җирендә яшибез соң? Бу сорау мине инде күптән борчый. Берлин кайсы якта? Биредән качарга мөмкинме? Мин шул сорауга җавап эзлим. Тик күңел бер генә сорауга да җавап бирми. Әсир өчен бу иң авыр вакыт. Андый чакта тоткын үзен тирән баз төбенә ташланган кебек хис итә. Мин дә шул баз төбендә ята идем кебек. Кинәт авыл өстендә чаң тавышы чыңлады. Чиркәү манарасында сәгать 6-ны сукты. Безнең бүлмәнең тәрәзә капкачлары ачылып китте.
Кечкенә генә рәшәткәле өлгеләрдән бүлмәгә таң яктысы сузылып төште. Безне ишек алдына чыгардылар. Фельдфебель кулындагы исемлек буенча безне стройга тезә башлады. Тик аның исемлегендә безнең фамилиялар түгел, хуҗалар исеме язылган иде. Фельдфебель, фрау Якоб диде. Мин стройга бастым. Минем янга тагын 4 әсир тезелде. Солдат мылтык затворын шалтыратып алды да, марш-марш дип безне урамга алып чыгып китте. Менә без бер йорт янына килеп туктадык. Капка төбендә теге юан немец басып тора иде. Солдат 2 әсирне аңа биреп калдырды. Безне тагын урам буйлап алып китте. Менә без тагын бер йорт каршысына килеп җиттек. Биредә безне фрау Якоб каршылады. Мин бу йортта калдым. Фрау Якоб мине өйгә алып керде. Алгы бүлмәдә урындык күрсәтеп, миңа утырга кушты. Үзе: "Карл, Карл" дип кемнедер чакыра башлады. Ишек ачылды. Аннан 12-13 яшьләрендәге бер малай килеп чыкты. Фрау Якоб аңа мине күрсәтеп нәрсәдер сөйләде. Малай миңа бик усал итеп карап торды. Ул сүзергә җыенган кәҗә бәтиенә охшый иде. Мин исә аңа карап, менә кечкенә фашист дип уйладым. Малайның муенында кара галстук, билендә кечкенә генә кылыч иде. Үлмәк җиңеннән ниндидер билгеләр тегелгән. Күрәсең, бу Германиядә фашистик балалар оешмасының кием формасы иде. Фрау Якоб бармагы белән аңа күрсәтеп: "Клейн шеф, Карл" диде. Без таныштык. Шуннан соң фрау өстәл янына килде дә, гармун мехына охшаган бер агач тартманы ачып, икмәк сыныгы алды. Аңа пычак йөзе белән маргарин якты. Соңыннан маргаринны икмәк өстеннән сыпырып җыеп алды да савытка кире салды. Бер чәйнектән зур калай кружкага шапырдатып кофе агызды. Бу миңа иртәнге аш иде. Мин ашарга керештем. Фрау Якоб белән кечкенә Карл мине күзәтеп тора башладылар. Икмәк бик тиз бетте. Кофены мин эчеп бетерә алмадым. Кофеның шикәре дә, сөте дә юк иде. Фрау Якоб моны күреп бераз борчылды. Ул миңа нәрсәдер сөйләде. Минем аңлавымча, фрау кофеның кешегә бик файдалы икәнен әйтергә тырышты. Мин аңа "Данка" дидем. Сүз шуның белән бетте. Без ишек алдына чыктык. Фрау Якоб миңа көрәк бирде. 2 чиләк тоттырды. Шул вакыт ишек алдында тагын бер шактый карт немец күренде. Без 3 урамга чыктык. Алар тротуар буйлап киттеләр. Миңа урам уртасыннан барга куштылар. Германиядә әсирләргә тротуардан йөрү тыела иде. Без бик тиз авыл читенә чыгып җиттек. Биредә немецларның яшелчә бакчалары. Бакчалар бик матур рәшәткәле коймалар белән тотып алынган. Кечкенә генә капкаларны үрмәгүлләр бизәп тора. Немецлар яшелчәне яратып үстерәләр, күрәсең. Бакчалардагы пөхтә тәртип шул турыда сөйли иде. Безнең юл бакчалар буйлап китте. Мин тирә-якка каранып барам. Юлның икенче ягында иген кырлары күренә. Анда сонда 3-4 өйле кечкенә генә авыллар яшел бакчалар эченә күмелеп утыралар. Сирәк-мирәк кенә тургай җыры ишетелеп куя. Тагын ераграк күз төшерсәң, зәңгәр һавада йөзеп барган кебек кечкенә генә таучыклар күренә. Бу Германиянең кайсы ягы икән? Биредәге матур табигатькә караганда, бу Германиянең иң бай җире булса кирәк. Менә без киң асфальт юлны үтеп, сул якка борылдык. Юл 2гә аерылып китә. Нәкъ шул урында 2 баганага юл күрсәткечләре кадаклап куелган. Берсендә Дармштадт дип язылган иде. Икенче баганада Франкфурт am Main дигән сүзләр күзләремә чалынып калды. Димәк, бу юллар шул шәһәрләргә бара. Мин Германия картасын күз алдыма китергә тырыштым. Ни кызганыч, мин аны бик начар белә идем. Шулай да Main елгасы истә калган. Ул Германиядә кечкенә генә бер елга. Шулай да Main елгасының Франция ишегенә якын икәнлеген дә хәтерли идем мин. Хәзер инде Германиянең кайсы җиренә басып торуым миңа билгеле булды. Димәк, без Франция ишегеннән ерак түгел. Кайларда насыйп булган икән дип авыр көрсендем мин. Биредән кайшу турында уйларга да туры килми. Безне бу киемнәребез белән 3 яшьлек бала да таный. Тел белмәгән килеш, бу якларны әле беренче мәртәбә генә күргән хәлдә ничек кайшасың? Сиңа бирдә кем булышыр? Фашизм моны нык исәпкә алган.
Аның безне Франция ишигенә үк китереп ташлауы очраклы хәл түгел. Биредә хәзер Германияның иң тыныч, куркынычсыз почмагы. Шуңа күрә ул безне иреккә чыгарды. Хәзер минем янда бер сакчы да юк. Мин хәзер әсир һәм немец хатынының ялчысы. Ләкин бу ирек миңа көндүз генә биреләчәк. Кичен мине немец солдаты яңадан теге ташбазга алып китәчәк. Һәм төн буена ишек төбендә сакчы торачак. Фрау Якоб һәм карт немец кызу-кызу нәрсә турындадыр гәпләшеп баралар. Миңа карап алалар. Миңа бер сүз дә катмыйлар. Аларның авызыннан мин Русланд, Москва, Минск, Сталинград дигән сүзләрне бик еш ишетеп калам. Күрәсең, алар безнең ил турында сөйләшәләр. Без шактый узак бардык. Менә тимер рәшәткә белән уратып алынган бер бакчага килеп кердек. Бакчаны уртага бүлеп такыр юл ясалган. Ике якта кәбестә, кишер, чөгендер, салат һәм тагын бик күп төрле яшелчәләр үсеп утыра. Бер почмакта чәчәкләр түтәле күренә. Бакча уртасында таштан эшләнгән чан. Шунда ук җир астыннан су чыгарыр өчен насос куелган иде. Бакчаның бер ягында биек такта койма. Койма аръягында бина түбәсе калкып тора. Озын калай морҗадан төтен агыла. Бу такта яру заводы. Анда пычкы тавышы чыжылдый. Ара-тирә немецларның кычкырган тавышлары ишетелеп китә. Фрау Якоб туп-туры чәчәкләр түтәленә таба узды һәм кулларын беленә куеп чәчәкләргә карап тора башлады. Чәчәкләрнең кайберләре ачылып җиткән. Алда алар аллы-гөлле ут шикелле янып торалар. Түтәлләр ягыннан хуш ис килә. Бакча матур иде. Мин чәчәкләрне шул кадәр яратучы кеше булсам да, бу юлы ят җирдәге матур чәчәкләр миндә бернинди дә хис уятмадылар. Киресенчә, ул матур чәчәкләр минем кайгымны гына арттыралар. Гуялар, син кол, син мискен дип әйтәләр иде. Фрау Якоб минем янымдагы карт немецка нәрсәдер кычкырып әйтте. Немец минем җиңемнән тартты һәм үзе койма буена таба атлады. Мин аңа ярдәм. Бакчаның әле бу ягы казылмаган. Бары тирес кенә таратылган. Немец көрәк алып шул җирне казый башлады. Үзе миңа нәрсәдер сөйли. Аңлавымча, ул мине көрәк белән җир казырга өйрәтә иде. Аннан соң көрәкне миңа бирде. Мин казый башладым. Җир шактый йомшак булса да, көрәк бик авыр керә. Һәм мин аңа аягым белән кат-кат басам. Күтәреп алганда кулларым калтырап китә, башым әйләнә. Көрәк 5 путлы чуен кебек авыр тоела иде. Фрау Якоб минем эшләвемне карап торды. Башын чайкады. Күрәсең, минем эшемнән канәгать түгел иде. Ул миннән көрәкне тартып алды да үзе казый башлады. Чыннан да, көрәк аның кулында бер бик җиңел нәрсәгә әйләнеп китте. Ул аягы белән көрәккә басмыйча гына да җирне бик җиңел казый. Үзе нәрсәдер сөйли. Янәсе, менә булай кирәк, менә булай дип мине эшкә өйрәтергә тели иде. Мин башта пиджагымны, аннан күлмәгемне салдым. Көн инде кыздыра башлаган иде. Карт немец минем тәнемә карап башын селетте. Минем беләкләрем көрәк сабы шикелле нечкә, кабыргаларым гармун михы кебек сырланып тора. Ишем ишкә ябышкан. Дөресен генә әйткәндә, минем бар гәүдәм чыбыклар белән генә аннан-моннан тарттырылып куелган кебек иде. Немец минем янымнан китте һәм алар Фрау Якоб белән нәрсәдер сөйләшә-сөйләшә чәчәкләр җыя башладылар. Бираздан соң немец зур кәрзин белән чәчәкләрне күтәреп авылга таба китеп барды. Мин әкрен генә казый бирдем. Фрау яшелчәләргә су сибеп йөри. Үзе астыртын гына миңа карый. Беләм, ул мине сыный иде. Мин үзем дә шулай сиздерми генә немец хатынына карап алам. Мин дә аны сыным. Кай вакытта безнең күзләребез очраша һәм шул чакта без бер-беребезнең карашында тирән нәфрәт сизәбез. Без сүзсез, ләкин күз карашлары белән бер-беребезне бары дошманнар итеп кенә таныйбыз. Бәлки, немец хатыны минем ябык гәүдәмә карап, шуларны да без җиңә алмабызмы соң дип үзен тынычландырырга теләгәндер. Ләкин шул ябык, сөяккә генә калган гәүдәдә йөрәк бар иде әле. Менә шул йөрәкне Фрау Якоб бер кайчанда күрә дә, аңлый да алмас. Мин әйтер идем, мондый чакта тел белмәү дә файдалы. Бәлки, немец хатыны минем кешелек намусыма тия торган әллә нинди түбән сүзләр әйтер иде. Ә хәзер ул миңа бары кыйыклатып усал күз карашы гына ташлый ала.
Түш вақытында велосипедқа атланып бақшаға Фельдфебель келді. Белгілі, ул әсирләрне текшеріп йөрейді. Ул велосипедны құйма буена сөйәде дә, туп-туры минем янга атлады. Фельдфебель минем эшемә бераз карап торды. Аннары нәрсәдер кычкырды. Фрау Якоб чәчәкләр арасыннан аңа елмаеп карады. Янәсе, бер әле шуңа кирәген. Ул эшләргә теләми. Фельдфебель минем кулдан көрәкне алды. Җиргә яткан киемнәрне күрсәтеп, хәзер үк пиджакны кияргә кушты. Ферботен, диде ул. Бу сүзне мин аңлый идем инде. Бу безнеңчә тыела дигән сүз иде. Демәк, Германиядә әсирләргә үз киемен салып йөргә ярамый. Аңлаштык. Аннары Фельдфебель үзенең таза, юан беләкләрен сызганды. Мышный-мышный җир казырга кереште. Ул от шикелле таза кеше иде. Аның кулларында көрәк җиргә үзе кереп китә шикелле. Көрәк артыннан буразна кебек тирән эз ятып кала. Җир тигез булып күпрә. Немец чыннан да җиңел һәм тиз эшли иде. Фрау Якоб Фельдфебельнең былай җитез эшләвенә кызыгып карап тора башлады. Гуд, дип мактап та җибәрде. Фельдфебель тәмам кызып китте. Көрәк астыннан тузан гына очып тора. Ә мин эштән генә сине сабанга җигеп кырга чыгасы иде дип уйлыйм. Фрау Якоб Фельдфебельгә нәрсәдер әйтте. Фельдфебель башта ат кебек кешнәп көлде. Аннан соң кинәт эшеннән туктап калды. Минем аңлавымча фрау аңа, менә синең шикелле ялчын булсын иде дип әйтте бугай. Немец Фельдфебельне бу шаяру бик үк ошап җитмәде булса кирәк. Аның йөзе үзгәреп китте. Ул калын кашларын җыерды. Авызын кыйшайтты. Фельдфебель көрәкне миңа бирде. Бәлки ул, менә ничек казыйлар аны дип, минем алдымда бер кәпрәеп алмакчы булгандыр. Ләкин хуҗа хатынның сүзләре аның бу гайрәтен суындырган иде инде. Ул миңа карап, «Арбайт, шнель арбайт!» дип кенә әйтә алды. Алар тагын фрау белән сөйләшеп киттеләр. Һәм бераздан соң чәчәк түтәлләре янында Фельдфебельнең көлгән тавышы ишетелде. Мин яшертен генә шул якка күз ташладым. Анда Фельдфебель фрауны кочакларга маташып, аңа таба җилкенәйде. Кемгә сугыш, кемгә рәхәт дип уйладым мин. Мин ярсып киттем. Бар көчем белән көрәкне җиргә сеңдердем. Минем шул көрәк белән тау-тау кадәр җир алып, бөтен дөньяны күмәсем килде. Нигә ул дөнья? Нигә ул фрау һәм юан немец? Мин нигә кирәк дөньяга? Нигә бу тормыш дигән нәрсә? Ул чәчәкләр нигә? Әгәр алар сугышта үтерелгән кешеләр каберенә куяр өчен генә үсәләр икән. Дус кешенең кулы. Кич булды. Безне үз турагыбызга җыеп кайттылар. Без бер-беребезне сагынган идек. Көн буе тел рус сүзен әйтмәгән, колак шул сүзне ишетмәгән. Ят ил барысыннан да элек үзенең әнә шул ягы белән кешене сагышка сала, яфрак кебек саргайта. Мин үзем рус булмасам да, миңа да ят телдә рус сүзен бер генә көндә ишетми тору яман су була иде. Чөнки ул телдә минем якташларым, илдәшләрем сөйләшә. Рус теле миңа да үз ана телем кебек якын. Ишек алдына кереп җитү белән үк мин Володяны эзли башладым. Алар элегрәк кайтканнар иде. Володя строй таралып китү белән үк минем яныма йөгереп килде. Йөгереп килде дә кочаклап алып, кулларымны кысып күреште. Мине күргәч бик шатланды. Ләкин аның йөзе тагын да саргая төшкән кебек күренде миңа. Ашаттылармы дип сорадым мин. Ашаттылар. Туйганчы ашаттылар, диде Володя. Ә сине ничек? Ашаттылар. Күпме нәрсә бирделәр? Мин, яхшы, шәп булды дидем. Чөнки үземнән күп яшь кешегә зарлану ничектер килешмәйде кебек. Яшь дустым каршында мин үземне көчсез күрсәтергә теләмидем. Без бүлмәгә кердек. Безне солдатлар санап чыктылар. Фельдфебель тагын бер карап узды. Аннан соң ишекләр бикләнде.
Тәрәзә капкачлары ябылды. Бүлмә караңгыланды. Без нарларга менеп яттык. Арыганлык үзен нык сиздерә. Сөякләр сызлый. Тән авыртайды. Володя минем кулыма 3-4 пешкән бәрәңге тоттырды да, колагыма гына пышылдап: "Аша, кара сиздермә. Мин сиңа көндә шулай алып кайтырмын. Безнең хуҗа бай, сыерларга казан-казан бәрәңге пешерәләр. Үзем дә туйганчы ашадым", диде. Икмәк бирделәрме соң дип сорадым. Икмәк тә бирделәр, дип Володя әкрен генә сөйләп китте. Минем хуҗа авыру, йөри алмый. Тәгәрмәчле урындыкта гына утыра. Мине эшкә алучы немец үзе дә шул байда ялчы булып эшли икән. Ул шәп кеше булырга охшый. Хуҗа каршында ул минем белән сөйләшмәде. Арбага тирес төяп кырга чыккач, теле ачылып китте. Беләсеңме нәрсә ди? Әле ничек ди, русча әйтә. Война не корош, капитал не корош ди. Әллә русча сөйли беләме дидем мин. Белә шул, диде Володя. 1914 елда Россиядә пленда булган. Шунда бераз рус телен өйрәнеп кайткан. Мой сын тоже на война ди. Безнең сүзләрне кайберәүләр ишетеп тә өлгергәннәр иде. Һәм бер иптәш безгә кушылып сөйләшә дә башлады. Бәхетең бар икән әленем, диде ул. Бу теге ике озын әсирнең берсе иде. Менә безнең хәл, фришчә әйтсәң, капут. Әсир үзенең зарын сөйләргә тотынды. Безнең хуҗа бу авылның бургомистры икән. Безнеңчә әйтсәң, староста, ягъни авыл башлыгы. 3 катлы йорты, йорт тирәсендә бакча. 15ләп сыеры, атлары бар. Кыскасы, бай. Ну, ансы чорт с ним. Ләкин хуҗаның анасы валлахи елан булгандыр. Усаллыгына шама юк. Без йортка барып кергәч тә, һичбер сүз әйтмичә, берәрне яңакка менеп алды. Үзе эт шикелле өрә-өрә нәрсәдер сөйли. Кулындагы язуга бармагы белән төртеп күрсәтә. Майнзон капут, капут ди. Без аңладык. Аның улы сугышта үлгән булган икән. Менә шуңа бездән үч алмакчы була күрәсең. Эх, немецчә сөйли белсәм, мин аңа ул юан шайтанга әйтер идем кирәген. Синең улыңны безнең илгә кем чакырды соң дияр идем. Үзе бардымы? Байлык җыярга бардымы? Что ж, аңа шул кирәк дияр идем. Но тел юк, дип әсир тынып калды. Тагын нәрсә эшләдегез, диде кемдер. Шуннан соңмы? Шуннан соң хуҗа безне атлар арына ияртеп барды. Кулларыбызга сәнәк бирде. Андагы юеш тизәкләрне кечкенә генә тәрәзәдән тышкы якка ташларга кушты. Үзе ишекне бикләп китте. Без шунда көне буе эшләдек. Торакта тынлык урнашты. Күзләрне йокы басты. Әсир тагын нәрсәдер әйтте шикелле. Мин инде ишетмәдем. Төн уртасында Володя бик каты ютәлли башлады. Мин дә уянып киттем. Нәрсә, Володя? Әллә авырыйсыңмы? Әллә нәрсә шунда тыным кысыла. Һава җитми кебек. Мин инде байтактан бирле Володяның бигрәк тә төннәрен шулай каты ютәлләп газаплануын сизеп йөри идем. Башта салкын тигәндер дип уйладым. Ләкин ютәл һаман бетми, көчәя бара иде. Бүген Володя бөтен гәүдәсе белән дерелдәп ютәлли. Бу мине куркынычлы уйга салды. Володя торып утырды. Карале, диде ул, һәм минем кулымны алып үз маңгаена куйды. Маңгаена салкын тир бәреп чыккан. Тәне юешләнгән, куллары калтырый иде. Кай вакытта мине өшетә, кай вакытта кыздыра. Шунсы сәер, өшеткәндә тирләтә. Бу нидән булай икән, диде ул. Исең киткән икән. Салкын тигәндер, яки малярийдер. Бетәр, Володя, курыкма, дип, мин дустымны тынычландырырга теләдем. Әмма Володяның авыруы салкын тигәнгә генә охшамый иде. Володя бераз тынычланды. Ул яткан урында әйләнә тулгана шулай азаплана торгач, йоклап китте. Миңа исә авыр булып калды. Мин тагын сугыш турында, бу ят ил турында, чиккән газаплар турында уйларга чумдым. Сугыш бер кайчан да бетмәс. Володя да, мин дә һәм минем иптәшләрем дә бу караңгы баш шикелле бүлмәдән чыга алмабыз. Туган илләрне бер кайчан да күрә алмабыз кебек тоела башлады. Иртә белән без тагын эшкә киттек. Бу юлы солдат мине бакчага кадәр узата барды. Фрау анда иде.
Frau Якоб тағын нәк кичәге кадәр икмәк бирде һәм чәйнектән кофе агызды. Ул аларны үзе белән алып килгән иде. Мин кофе эчә Фрауга карадым. Ул тагын чәчәкләр җыя. Кая илтә икән ул бу чәчәкләрне? Ул аларны сата ахыры. Димәк, бу ханым яшел шәп акчасы белән көн күрә дигән ой килде миңа. Аннары Фрау бик күп итеп салат үзде. Аларны икенче корзингә тутырды. Мин яңадан кулыма көрәгемне алып, кичәге җирне казый башладым. Бу юлы Фрау Якоб минем яныма килмәде. Аның эше кызу иде булса кирәк. Бираздан кечкенә генә кул арбасы тартып, кичәге карт немец килеп җитте. Фрау Якоб чәчәкләрне һәм салатларны шул арбага төяде. Аннары миңа нәрсәдер кычкырып әйтте. Мин аңламадым. Фрау Якоб минем немецчә аңламавыма гаҗәпләнде бугай. Күзләрен йомгалап башын селкеде. Ничек инде янәсе? Үзе кеше, үзе тел белми. Юләр икән бу руслар ди бугай. Немец арбага җигелде һәм бакчадан чыгып авылга таба юл алды. Фрау Якоб аның артыннан китте. Ул авыл урамына кирип җиткәнче миңа таба әйләнеп карый барды. Ә мин күрмәмешкә салынып һаман казыйм. Дөресрәге, казыган кебек булам. Көрәкне җиргә тидереп кенә алам. Бакчада үзем генә калдым. Миңа иркен булып китте. Хәзер инде миңа рәхәтләнеп уйланырга мөмкин иде. Вакыт көрәккә таянып тирә-якка каранам. Миннән ерак түгел 2-3 әсир кырдаш иләр. Бер әсир үгез җиккән арбага утырып, безнең бакча янынан узып китте. Ул мине күреп, "Нихәл, Николай, эшләр барамы?" диде. "Көрәк белән төртсәң бара" дидем мин аңа. Аның янындагы немец нәрсәдер мыгырданды. Күрәсең, рус сүзе аның колагына чит булып ишетелгәндер. Көн төшкә таба авышты. Эссе. Мин ташчан янына килдем. Анда кояш нурлары коена. Күзләр чагыла. Мин чан төбенә карадым. Чан төбеннән күзләрен кыса миңа бер ябык кеше карап тора. Башта ул миңа ят кеше кебек күренде. Мин башымны чайкадым. Чан төбендәге шәүлә дә башын чайкады. Әйтерсең, мине үз шәүләм танымый иде. Ул гаҗәпләнеп миңа, "Синме бу?" дип әйтә иде кебек. Башымны суга тыктым. Рәхәт булып китте. Кулларымны юдым. Җиңел булып калды. Кинәт такта яру заводында гудок тавышы ишетелде. Велосипедларга утырып эшчеләр төшке ашка өйләренә кайта башладылар. Алар барысы да диярлек миңа карап узалар. Кайберләре "Эй, русский!" дип кычкырып үтәләр иде. Мин булай кычкыруларның мәгънәсен аңламыйм. Миннән көлүләреме, әллә кызгануларымы? Белмим. Алар миңа нәрсә әйтергә теләгәннәрдер. Төш вакытында мин дә ял итәргә булдым. Көрәк күтәрлектә көчем калмаган иде. Завод кыймасы буена ышык җиргә барып утырдым. Тирә-як тын. Заводта пычкы чыжылдавы туктады. Бу сәгатьтә бөтен Германия ашарга утыра. Кырда беркем дә күренми. Күрше бакчалардан да кешеләр өйләренә кайтып киткәннәр. Ә мин кыйма буенда бер ялгызым утырам. Язмыш мине кая китереп ташлады? Минем уйларым туган илгә китәләр. Мин сугыш кырын күз алдына китерәм. Анда дусларымны күрәм кебек. Алар каршында миңа ят. Мылтык алып сугышка киткән кеше бүген Германиядә бер фрауның кулы. Әйтерең бармы? Уйлыйм. Уйлаган сайын миңа авыррак була бара. Кинәт кемдер теге яктан кыймага кага башлады. Мин сискәнеп киттем. Кем кага? Аңа нәрсә кирәк? Мин урынымнан тордым, кыймага йөзем белән борылдым. Кыйма биек. Теге якта кем торганын күреп булмый. Аннан кемдер бик әкрен генә "Русский товарищ" дигән тавышы ишетелде. Кем икән ул? Кинәт аяк очымда нәрсәдер селкенгән кебек булды. Мин җиргә карадым. Шул вакыт кыйма астыннан бу якка бер кул сузылганын күрдем. Кул бармаклары белән мине үзенә чакыра иде. Мин шикләнеп кенә уң кулымны шул сузылып торган кулга куйдым. Кул минем кулымны кысты. Мин дә аңа шулай ук җавап кайтардым. Мин кем беләндер күрештем. Бу кул миңа күптән таныш кебек иде. Минем кулым ул кулның катылыгын тойды. Ләкин ул каты кул минем йөрәгемне эретте кебек. Чөнки ул кул сөялле иде. Немец эшчесе миңа дусларча кулын бирде. "Син ялгыз түгел,
Biz biride дип әйтә иде ул миңа. Мин шатландым. Шул кул мине авыр уйлардан тартып алды кебек. Эшче кулын алды һәм койма астыннан бу якка кәгазь төргәк чыгып калды. Мин аны алып ачтым. Анда бер кисәк икмәк һәм 2 сигарет бар иде. Шул вакытта күз алдымнан ниндидер пәрдә күтәрелеп киткән кебек булды. Минем каршымда яңа Германия күренде. Әлегә кадәр биредә миңа дошман булмаган бер генә кеше дә юк төсле иде. Алай түгел икән. Германиядә фашистлар хөкем сөргән җирдә безнең дусларыбыз да бар икән. Әйе, немец халкы гаепле түгел. Фашизм гаепле. Бары ул гына безне бер-беребездән айыра. Ләкин юкка. Без бер-беребезне койма ашада таптык һәм күрештек. Кем иде ул эшче? Мин аның йөзен күрмәдем. Аңа кайнар рәхмәтемне дә әйтә алмадым. Заводта гудок кычкыртты. Пычкыч чыжылдый кисә башлады. Мин дә көрәгемне алып үз урыныма килеп бастым. Бираздан бер солдат белән фрау Якоб килеп җитте. Ул капкадан кергәндә миңа карап ни өчендер елмаеп куйды. Ләкин минем янга килеп җитү белән йөзе агара башлады. Мин казыган җирне адымлап үлчәп чыкты да, кулларын як-якка җәеп миңа кычкырырга тотынды. Күрәсең, минем эшем аңа аз булып күренә иде. Солдат кулымнан көрәгемне алып, минем күкрәгемә төртте. Мин шайкалып киттем. Солдат миңа сугарга дип яңадан кул күтәрде. Шул вакыт койма башыннан кемдер «Was machst du?» дип кычкырды. Солдат койма башына карады. Улын кире төшерде. Ләкин койма башында берәү дә юк иде. Әлбәттә, бу бая койма астыннан миңа кулын сузган кеше иде. Мин аңа эчтән генә «Рәхмәт, дус» дидем. Фрау Якоб белән солдат күпме генә җикеренсәләр дә, бүген минем күңелем шатлык белән тулган иде. Шуннан соң тагын берничә атна узды. Мин һәр көнне бакчада эшлим. Төш чакларында фрау Якоб авылга кайтып китә. Карт немец бөтенләй күренмәй башлады. Минемчә ул фрауның агасы булса кирәк. Күрәсең, ул вакытлыча гына, мин кулга өйрәнгәнче генә үзенең сеңлесенә булышып йөргән. Фельдфебель көндә бакчага килә. Минем эшемне карап тора. Бер вакытта да канәгать булмый. Ул миңа гел бер үк төсле сүзләр әйтеп кычкыра. Ләкин сукмый иде. Аннан соң ул хуҗа хатын белән сөйләшә һәм җае туры килгәндә, бигрәк тә чәчәкләр түтәле янында фрауның арт санына үзенең зур куллары белән суккалап ала. Фрау Фельдфебельнең бу гадәтен бик ярата дип әйтмәс идем. Чөнки андый чакта фрау шәвәләнеп Фельдфебельдән читкәрәк китәргә тырыша. Мин бер ни күрмәгәнгә, белмәгәнгә салышып эшләп йөрим. Кай вакытта авыз эченнән генә бер көй җырлыйм, яки әкрен генә сызгыра башлыйм. Төш чагы җиткәндә мин ялгыз калам. Заводта гудок кычкырткач, мин яңадан койма буена килеп утырам. Яңадан койма астыннан таныш кулны көтәм. Менә коймага каккан тавыш ишетелә. Мин тирә-ягыма карыйм. Кем дә юк. Үзем дә бер-ике мәртәбә койма тактасына суккалап алам. Койма астыннан яңадан кул сузыла. Без күрешәбез. Миңа күңелле булып китә. Күрешкән саен бу кул миңа якынрак була бара. Ул кулның хуҗасын күрәсе килә. Көн саен шул уй миндә арта бара. Мин беләм, койма артында минем немец дустым бар. Ул минем авыр язмышымны күрә. Миңа ярдәм итәргә тели. Мин аны бик күрер идем. Койма биек. Ул да минем яныма килер иде. Аны гестапо күзләре күзәтеп тора. Рус әсире белән немец эшчесенә очрашу бу илдә тыела. Кул тагын икмәк һәм сигарет биреп калдыра. Билгеле, бу икмәкне үзенең авызыннан өзеп бирә. Чөнки Германиядә эшчеләргә икмәк карточка белән генә бирелә. Мин кайда булсам да, ни эшләсәм дә, һаман шул эшче турында уйлыйм. Урамнан узып барганда кешеләрнең йөзенә карыйм. Ничек булса да ул улы җанлы эшче үзен белдермәс микән дим. Ләкин юк. Кешеләр сүзсез генә узып китәләр. Аларга рус әсире белән туктап сөйләшергә ярамый. Мин бу турда иптәшләремә дә әйттем.
Аларны да бу серле кул бик кызыксындыра. Һәр көнне киченештән кайткач, "Я, тегене күрмәдеңме?" дип сорыйлар иде. Ә бер көнне мин аның белән очраштым. Нәкъ төш вакытында салат тутырган кәрзин күтәреп авылга кайтып килә идем. Кинәт артта велосипед кыңгыравы чыңлады. Мин юл бирдем. Велосипедта баручы "Гутен так, товарищ" дип узды. "Гутен так" дидем мин дә аңа. Велосипедтан юл өстенә бер кәгазь төргәге төшеп калды. Мин аны алдым да "Хей, хей" дип кычкыра башладым. Мин аңа "Әйберең төшеп калды" дип әйтмәкче идем. Ләкин велосипедта баручы миңа бер борылып карады да, кулын болгады. "Сиңа" дип әйтте кебек ул. Мин кәгазь төргәкне сүттем. Анда икмәк сыныгы һәм 2 сигарет бар иде. "Менә син кем икәнсең" дидем мин шатланып, һәм инде шактый ерак китеп өлгергән кешегә кул булгадым. Авылга җитәрәк ул велосипедтан төште һәм аны җиргә яткырып тәгәрмәчләрен карый башлады. Мине көтәр өчен сылтау иде бу. Мин моны аңлап җәһәтрәк атлый башладым. Менә мин ул кеше янына килеп җиттем. Гади генә киенгән, урта яшьләрдәге, озынча битле һәм бик ябык бер эшче иде ул. Мине елмаеп каршылады. Мин узып барышлый аңа башымны иеп, "Спасибо, товарищ, данке" дидем. Немец миңа башын селкеп калды. "Гуд, товарищ" диде. Бу эшченең йөзе миңа бик күптәннән таныш кебек тоелды. Нигә болай? Мин аны әле гомеремдә беренче генә күрәм ич. Юк, беренче генә түгел шул. Аның исемен әле белмәсәм дә, немец эшчесе турында минем ишеткәнем бар. Ул тыйнак, хезмәттә уңган, акыллы һәм яхшы кеше. Мин аның безнең халык белән дус булып яшәргә теләвен, үз илендә капитализмның бетерелүе өчен көрәштә күп газаплар кичергән кеше икәнен беләм. Аппак чәчле карт коммунистка Клара Сеткин безнең Мәскәүгә килеп, Кремль трибунасына чыгып, шул эшче турында сөйләгән иде ич. Мин немец эшчесенә үземнең йөрәгемдә кайнаган дуслык хисен саклап яшәдем. Мине йөрәгем алдамады. Биредә Германиядә ул эшче миңа үзенең дуслык кулын сузды. Сугыш безне кара-каршы китерде. Мин немец эшчесенә үземнең йөрәгемдә кайнаган дуслык хисен саклап яшәдем. Мине йөрәгем алдамады. Биредә Германиядә ул эшче миңа үзенең дуслык кулын сузды. Сугыш безне кара-каршы китерде. Ләкин без бер-беребезне үтереп, дөньядан югалырга тиешбез. Ләкин бу эшче мине үтергә телиме? Мин аны үтергә телимме? Юк. Беләм, немец эшчесе минемчә уйлый. Аның йөрәгендә дә сагыш минекеннән аз түгелдер. Аның халкы да сугышта кырыла ич. Бераздан соң мин артка таба борылып карадым. Ул эшче анда юк иде инде. Инде бик күп еллар узганнан соң да мин ул эшчене хәтеремдә саклыйм. Менә хәзер дә әйтәсем килә. Кадерле эшче иптәш, мин синең исемеңне белә алмадым. Ләкин мин сине онытмадым. Юк, онытмадым. Менә бүген син ак кагаз битләренә язылып калдың. Бу минем синең турыда истәлегем булсын. Бәлки, безнең балаларыбыз кайчан да булса очрашырлар. Тик безнең кебек койма аша түгел, кочаклашып, куллар бирешеп. Ул вакытта без инде җирдә булмасак та, хәзер шуңа ышанып яшәү безнең бөек теләгебез. Ак чәчәк. Без иртә белән эшкә барганда яңгыр явып тора иде. Көне буе кояшта кызган таш урам төнлә яңгыр астында суынып калган. Һава хуш иде. Солдат безне гадәттәгечә хуҗаларга озата барды. Мин дә үз хуҗама кирип калдым. Яңгырлы көннәрдә мин бакчага бармыйм. Андый чакларда фрау Якоб йорт эшләре куша. Ә хәзергә фрауның тәрәзәләре ябык.
Ишеге бикле. Ул йоклый әле. Бу мине борчымады. Миңа ашыкмаска да мөмкин. Ләкин фрау тыныч калдырмас. Эш табар дип уйлап торганда, үй ишеге шалтырап ачылды. Мундир якаларын каптыра-каптыра өйдән фельдфебель чыкты. Күз кабаклары шешенгән, үзе авыр мышны иде. Ул мине күреп елмаеп маташты. Ләкин йөзе тагында ямсызланып җәелде генә. «Ком мит мир», диде ул. Һәм мине сарайга ертып китте. Биредә өйлеп торган утынга кулы белән төртеп күрсәтте. Аннан соң балта алып килде. Шушы утыннарны ярыга кушып, үзе ашыга-ашыга капкадан чыгып китте. Эшләр әнә ничек икән дип, мин аны читтән карап кына озатып калдым. Миңа бер уй килде. Минем белүемчә, фрау Якоб бай түгел. Хәтта мин аны ярлы дип әйтер идем. Аның хуҗалыгы бик кечкенә. Җире аз, икмәк чәчми, мал-туары юк. Бар булганы яшелчә һәм бәрәңге бакчасы. Фрау Якоб кечкенә генә кибет тота. Ул анда яшелчәләр, чәчәкләр һәм веноклар сата. Сугыш елларында бигрәк тә венокларга сорау артып киткән булса кирәк. Миңа тагын шунсы билгеле иде. Әсирләрне бары байларга гына бирәләр. Фрау Якобка мин ничек эләктем соң? Фельдфебель белән фрау арасында минем башым өчен алыш-биреш булгандыр ахыры. Фельдфебель мине кара ишектән генә фрауга саткан күрәсең дип уйладым мин. Мин ирексездән башымны чайкап куйдым. Минем өчен әлбәттә барбыр иде. Минем хуҗа кем? Ярлымы, байлымы? Аннан минем язмышым үзгәрми. Мин һаман да шул әсир булып калам. Тик шулай да моңа минем намусым хурлана иде. Утын яру авыр булмады. Мин үз җаем белән генә эшләдем. Төш чагында минем янга кечкенә хуҗа Карл килде. Ул әнкәсе шикелле итеп күзләрен зур ачып миңа карап тора. Ул минем бөтен җиремә гаҗәпләнеп карый иде. Бәлки, балага мәктәптә руслар бер күзле, мөгезле, алар кеше ашый дип әйткәннәрдер. Фашист пропагандасы бер нәрсәдән дә җирәнми. Ләкин мин немец шикелле үк ике күзле, ике аяклы гади кеше идем. Маңгаемда мөгезем дә юк. Бала әнә шул турда уйланып гаҗәпләнә булыр. Карл мине өйгә чакырды. Мин сарайдан чыктым. Күк йөзе ачылган, көн эссе иде. Без өйгә кердек. Фрау Якоб күрше бүлмәдән килеп чыкты. Аның өстендә юлбарыс тиресе кебек буй-буй бизәкле озын халат. Фрау бүген ничектер шатрак кебек күренә иде. Тик күз төпләре карала төшкән, муйнында кызыл таплар бар. Бу эзләрне кечкенә Карл күрсә дә аңламый. Ләкин мин бу тапларда фельдфебельнең калын иреннәрен таныйм. Фрау Якоб моны сизгән кебек халат якасын күтәреп куйды. Өстәлгә сыек кына аш китерелде. Аннары кабыклы бәрәңге һәм бер-ике салат яфрагы куелды. Шуның белән минем төшке аш тәмам булды. Мин ишек алдына чыгарга дип урынымнан торырга җыенган идем, фрау мине туктатты. Ул халат кесәсеннән зәңгәр конверт алды һәм аның иченнән җәйпәкләнеп беткән ак чәчәк чыгарды. Нинди чәчәк бу диде. Ромашка дидем мин. Ромашка дип кабатлады фрау. Аннан соң ул хатның берничә юлын укыды да Украина диде. Аңлашылды. Фрауның ире Украинадан үзенең хатынына ромашка чәчәге бүләк итеп хатка салып җибәргән. Мин чәчәкне кулыма алдым. Аны учыма куеп, бурныма китердем. Күзләремне йомып исни башладым. Эх, нинди хуш исле иде чәчәк. Минем күз алдыма киң Украина кыры килеп басты. Ул чәчәкләрендә бик күп үсә. Гүзәл кызлар алардан тақиялар үреп башларына кияләр. Ал, зәңгәр тасмалар тагып җибәрәләр. Бәйрәмнәрдә шул тақияларны киеп бииләр, җырлыйлар. Бер чәчәк. Конверт эчендә инде кибеп беткән бер чәчәк. Ят илдә минем өчен ни тора бу чәчәк? Ул миңа туган илем турында хәбәрләр сөйли кебек. Мин ромашканы йотылып карыйм. Уч төбемдә ул алтын төсле сары озын кирфекле матур күз кебек миңа карап ята. Әйе, күз кебек.
Әйтерсең, кемдер Украин кызының бер күзен шыqып алган да, менә бирегә, ят илгә бүләк итеп җибәргән. Һәм ул күз миңа карый да, күрәсеңме, мине нишләтте явызлар дип әйтә иде кебек. Фрау Якоб миңа кулы белән тиеп алды. Мин исемә килдем. Ул нәрсәдер әйтмәкче иде, ләкин шул чакта кибеттә кыңгырау шалтырады. Хуҗа хатын ашыга-ашыга ишеккә таба атлады. Чәчәк аңа кирәкми иде инде. Мин ромашканы кәгазьгә төреп, кесәмә салдым. Чәчәкне Володяга күрсәтмәкче булдым. Ул бит Украина ягыннан. Туган як ромашкасын иснәү нинди зур бәхет булачак аңа. Кичен эштән кайткач, мин Володяны ишек алдында күрмәдем. Кинәт әллә нигә йөрәгем борчылып китте. Юкка түгел икән. Торакка керсәм, Володя нарга сузылып яткан да, үлгән кебек күзләрен йомган. Мин ашыгып аның янына килдем. Ул күзләрен әкрен генә ачты. Озак тордың диде. Яңа гына эштән кайттык. Мин төш чагында ук кайтып егылдым. Нәрсә булды? Володя җавап бирмәде. Ул авызын чүпрәк кисәге белән каплап, булып ютәлләргә тотынды. Аннары чүпрәкне миңа күрсәтте. Чүпрәктә кан таплары иде. Мин берни әйтә алмадым. Ирексездән башым түбән иелде. Шулай да мин үземне кулга алырга тырыштым. Володяны сүз белән юату ничектер ышандырырлык булмас иде кебек. Мин Володяның авыруына артык игътибар бирмәгән кебек кесәмә тыгылдым. Беләсеңме? Мин сиңа бүләк алып кайттым дидем. Володя ышанычсыз гына карап, "Юк, минем ашыйсым килми" диде. "Ашамлык түгел, менә хәзер күрәсең" дип мин кәгазь эченнән чәчәкне чыгарып Володяга суздым. Володя чәчәкне күрү белән үк "Ромашка" дип кычкырып җибәрде. "Кайдан бу?" диде ул, тагын ютәлләп. "Украинадан, сезнең туган яклардан." Володя чәчәкне борнына китереп куйды. Күзләрен йомып, еш-еш исни башлады. Бу чакта аның шатланган йөзенә карап туру рәхәт булды миңа. Әйтерсең, ул бик сусаган булганда, менә хәзер үзен онытып, татлы шәраб эчә иде кебек. Исе күкрәкне җиңләйтә. Шул чәчәк үскән кырларга кайтасы иде. Бат мин анда момент терелер идем диде. Ул һаман чәчәкне исни. Мин аңа ромашканың ничек минем кулга эләгүен сөйлим. "Кара, хатыны ирен сөйми күрәсең" диде ул, аз гына елмаеп. Миңа килсен иде дустымнан шундый чәчәк. Мин аны гомер буе саклар идем. Үлгәндә дә каберемә куегыз дип әйтер идем. Володя урыныннан тормакчы булды. Ләкин көче җитмәде. Ул яңадан башын матраска куйды. "Бу ромашка миндә калсын" диде ул, бераз хәл җыйгач. "Бүләгең булыр. Мине мөгаен озатырлар." Икенче көнне үк аны концлагерга озаттылар. Ичмасам, соңгы сәгатьтә миңа дустым белән саубуллашырга да туры килмәде. Аны без эштә вакытта алып киткәннәр иде. Без аның өчен барыбыз да борчылдык. Биредә авыр, анда, ташлы таулар арасында лагерда тагын да кыенарак булачак. Бу аерылу минем йөрәгемә гомерлек җәрәхәт ясады. Дус иде Володя. Юк, дус кына түгел. Бер туган энем кебек иде ул егет. Мин һәр көн эштән кайткач, бәлки дустым белән тагын күрешермен дип өмет итәм. Бәлки аның авыруы узар, кабат безнең янга килер дип көтәм. Ләкин юк. Минем күршедәге агач-нар буш тора. Мин Володя турында уйлаганда лагерьне искә төшерәм. Анда әле һаман шул озын комендант хәлсез әсирләрне кыйнап йөридер. Минем күз алдыма каберлектәге кара, зур чуен-тәре килеп баса. Ул анда безне дә көтеп торадыр кебек тоела. Сталинград исән.
Tag'in kunlar, atnalar uzdi. So'g'ish davom etdi. Germaniya üstünde gündüz de, tünle de hava trevogası bulup tura. Min qo'shiq bog'chada ishlaganda biyikda uçgan İngiliz bombavozlarini ko'rib qolam. Naq shul chaqda yerdan kichkinagina Messerschmittlar ko'tarilib ketelar. Ular uramlarda og'och tuplarında yashirinib bombavozlarni kutib yotganlar. Uzoq da o'tmay havoda tortish boshlana. Kichkinagina Messerschmittlar bombavozlar tirasida quzg'un kabi butirilib aylanalar. Kinet bombavozlar o'zlarining tuz saflarini buzalar. Qo'ybirlari quyruqli yulduz kabi ortlarından yolqin tasması so'zib, boshlari bilan tuban atılgalar. Ham yerga tushib shortlaylar. Oqsil tutungina havoda jayilib qola. Qo'ybirlari tog'inda yuqarıroq ko'tarilib, kiri o'z illarini taboshalar. Ishlar bulay barsa dim men Germaniyani jengib shigu jengil bo'lmas. Ko'rasin ul nishi qurollangan. Aning tilin samolyotlar saqlay. Har bir quvoq tubunda zenitka to'plar qo'yilgan. Qo'ya qarama shunday tovush olg'ichlar havodagi ham yerdagi barliq harakatni tinglab turalar. Faşistlarning bu bastiondan jimirir uchun әлі ko'pmi qurbon berga kerak bo'lar. Әлі so'g'ish ko'pmi qon og'izir. Ko'pmi shaharlar, ovullar yer yuzidan yo'qolar. Kishining g'asrlar bo'yi ijod etgan ko'pmi xazinasi so'g'ish o'tida yonib bitar. Men shulay o'ylay ishimdan to'xtab qolam. Qo'limdagi kurak oddiy kurakkina tugul. Ul kishi o'tiruvchi, jinoyatchi qurolini aylanib ketgan kibik bo'la. Men aning bilan menim uchun so'g'ishda qurbon bo'luvchi do'stlarima qabr qozim kibik tuyula. Ul kurak qo'llarini g'ina toldirmay, yurakni da o'rsizlata. To'xta. Men ne ishlim so'ng? Men yer qozim. Kimga qozim? Nemis xotinina. Ul kim? Menim dushmanim. Demak, men dushmanima bo'lisham. Aning eri menim elimda menim xalqimni o'tirib yuri. Menim ovullarimni yandira, shaharlarimni jimira. Men berida aning yurtini boyitam. Bu nishik bo'lib chiqasan al? Durust, faşist miltiq tuzab meni ishlarga majbur etdi. Lekin bundan natija o'zgarmay. Ul menim kuchimdan foyda ola. Anglag'iz, asirlikning eng og'ir xo'rlig'i mina shul do'stlarim. Nishlarga so'ng? Nishlarga? Men yangadan kuragima tayanib yerga qarayim. İşmasam sen, yer yorilib ket. Yorilib ket da meni o'zingga tortib ol. Iyot ish bilay yasharga. Yo'q, yer indashmay. Yer javob bermay. Ul menim yig'iluvimni kutib tura. Aytirsin so'g'ishda o'la olmagan uchun meni shulay g'azablar chekib yasharga hukm etgan. Shunday og'ir kechirishlar bilan kun o'zib ketdi. Tag'in tun kela. Tag'in qorong'i bo'lma. Tag'in og'ir sizlanuvlar. Front hallari turida biz bir nida eshita olmaymiz. Lekin bizga bu hallarni Nemis ovulining urami o'zi so'ylaydi. Uramda og'och oyoqli, singar qo'lli soldatlar ko'paya bora. Ular qopqa tuplarida toyoqqa toyanib bosib turalar. Biz o'zib borganda ruscha biror so'z aytib qolalar. Bu bizgagina tugul, nemislarning o'zlarini da frontda ishning kim foydasına borganligini anglata turgan ko'rinish edi. Menim esimda bir vaqtni nemislar Stalingrad turida bek yesh so'ylay boshladilar. Belgili, so'g'ish shul shahar tirasida bora turgan chaq edi. Hitler Stalingradni 10 kunda olashag'in ham Baku neftine xo'ja bo'lashag'in radiosha bildirgan deb aytalar edi. Frau Jakob bu kunlarda tog'inda motorroq kiyinib yuriy boshladi. Savdo qizuv bora. Norat ilislaridan urgan vinoklar ayirusha ko'p o'ti. Kechkina Karl anisine bo'lisha. Ul kassada oqsha olib tura. Ortqa bo'lmada ikki qiz vinoklar ura. Frau Jakob ularni oshiqtira. Men kechkina arba bilan o'rmondan kun bo'yi norat butoqlari tashim. Ora tira Feldfebel kelib keta. Ul yengilik ne uchundir menga jikirni. Anlari Frau bo'lmasına kirib biroz yo'g'olib tura. Mındı şaqta Karl burshila boshlay. Ul Feldfebelning har bir odimini kuzata. Kibitdan chiqib bir bu bo'lmaga bir tiga bo'lmaga kirgalab beray. Ul narsadir sizina bo'lsa kerak. Andy şaqta Frau Karlni menim bilan o'rmonga jibara.
Карлның барасы килми, кирләнә. Бала белән ана арасында ниндидер бәрелеш бара. Мин моның сәбәбен беләм. Карл әле үзе моны аңлап җиткерми. Ул бары үзенең бала йөрәге белән сизенә генә. Бу шикләнү әле аның эчендә үзенә сүз таба алмый ята. Ләкин күкрәктән бәреп чыгарга омтыла. Карл минем белән урманга бара. Авылдан чыккач ул авыр атлый. Тагын бераз баргач сүзгә керешә. Сталинград зур шәһәрме ди. Зур шәһәр дим мин. Матурмы? Бик матур. Синең анда булганың бармы? Мин анда яшәгән идем. Карл минем белән сөйләшергә тели. Ләкин мин немисчә бик аз беләм. Әле бу сорауларында бик авырлык белән генә аңладым. Карл тынып кала. Без урманга килеп җитәбез. Арбага ылыслы ботаклар төйибез. Карл бу юлы инде миңа булыша. Авылга кадәр арбаны төшеп килә. Авылга җитү белән өенә йөгерә. Өйдә бит Фитфебель утыра. Мин аның артыннан карап калам. Үзем уйлыйм, кайчан да булса ана белән бала арасында чынлап сөйләшү булачак дим. Бүген төш чагында урамнан кайткач, фрау Якоб мине бик ашыгып өйгә чакырып кертте. Аның йөзе шат иде. Өйдә радио ниндидер бер көй чыңлатып уйный. Гадәттә, бу соңгы хәбәрләр тапшырыр алдыннан җырлана торган көй иде. Фрау Якоб мине радио каршына ук китереп утыртты. Тыңла, хәзер Сталинградны алу турында хәбәр булачак. Сталинград капут диде ул. Минем аркам буйлап салкын йөгерде. Бу минем анамның үлүе турында кинәт әйтелгән хәбәр кебек авыр тоелды. Менә диктор сөйли башлады. Мин аның сөйләшүендә бары Сталинград дигән сүзләрне генә аңлап алдым. Диктор сөйләвеннән туктады. Мин фрау Якобка күтәрелеп карадым. Аның йөзендә әле хәзер генә уйнаган шатлык югалган иде инде. Ләкин ул миңа үзенең борчылуын сиздермәскә тырышты. Хейне Сталинград, некс капут, морган капут дип миңа йортка чыгарга кушты. Аха, дидем мин ишемнән генә. Бүген Сталинградны ала алмаганнар. Иртәгә ышандырганнар. Ә кичә бүген алабыз дигәннәр иде. Мин ишек алдына чыктым. Икенче көнне фрау Якоб нәкъ көн уртасында тагын мине өйгә чакырып кертте. Тыңла, диде ул, радиога күрсәтеп. Сталинград капут. Немец хатынының миңа Сталинград шәһәренең алынуын үз колагым белән ишеттерәсе килә иде. Гүя ул, кара. Әнә сезнең Сталинград немец солдатының аяк астында ята. Әнә ул яна, җирдән югала. Аның урынында Германия байрагы җилфердей дип әйтергә тели иде. Ләкин бу юлы диктор Сталинград дигән сүзне бер генә тапкыр да телгә алмады. Мин фрау Якобка текәлеп карадым. Фрау бу юлы бөтенләй кәефсезләнгән иде. Ул ашыга-ашыга стаканга валериан тамчысы тамызды да тизрәк эчеп җибәрде. Аннан соң тирән сулыш алды. Кулын күкрәгенә куйды. Йөрәк турысын капшап карады. Миңа аның аңлатуы кирәк түгел иде. Барысы да аңлашылды ич. Валериан тамчыларын тикмәгә генә ул кадәр күп итеп эчмиләр. Мин моны беләм, фрау Якоб. Ишек алдына чыкканда мин бөтенләй башка кеше идем. Сизәм, йөрәгем сикерә. Шатлыгым күкрәгемә сыймый. Минем бу минутта бар тавышым белән Сталинград исән, ишетәсезме? Сталинград исән дип кычкырасым килә иде. Шуннан соң озак та үтмәде, Гитлер армиясының Сталинград янында хурлыклы рәвештә тармар булуы бөтен Германияга таралды. Бу хәбәрне беркемнән дә берничек тә яшерергә мөмкин түгел. Чөнки бу яра дошманның нәкъ йөрәк турысында иде. Ә йөрәк турысындагы яра куркынычлы яра ул. Андый яраның ыңгырашуы ерак ишетелә. Сталинград янында Гитлер башына китереп суккан совет йодрыгы бөтен Германияны дер селкетеп куйды. Һәрбер немец яшәгән йортта бомба шартлаган кебек булды. Немецларның безгә ачуы артты. Без моны үз җилкәбездә татыдык. Шул көннәрдә бургомистр үзендә эшләүче бер әсирнең кабыргасын сәнәк сабы белән сугып сындырды. Күп әсирләр кыйналып кайттылар. Күпләребез берничә көн буена ач эшләделәр. Хуҗалар бездән Сталинград өчен алалар. Ләкин бу ахмаклык бары тик фашистларның көчсез икәнлеген, куркак икәнлеген генә фаш итә иде.
Frau Якоб 3 көн буена миңа бер генә кисәктә икмәк бирмәде. Ул мине тавыкларга дип пешерелгән вак бәрәңге белән сыйлады. Ләкин ул көннәрдә бездә ашау кайгысы идеме? Без шатлык белән тук идек. Әгәр без берәр нәрсә турында көлешеп сөйләшә башласак, немец солдатлары безгә ачуланып карыйлар. Күрәсең, алар безне Сталинград турында сөйлиләр. Немецлардан көләләр дип уйлыйлар иде бугай. Фельдфебель үз чиратында яңа җәза уйлап тапты. Эштән кайткач, ул безне стройга тездерә һәм ярты сәгать ишек алдында чаптырып йөртә. Арып егылганнарны солдатлар кыйнап торгызалар. Бүлмәгә кергәч, без нарларга сузылып ятабыз. Шунда берәү: "Сталинград ни хәлдә икән?" дип сорап куя. Икенче берәү: "Сталинград яши" дип җавап бирә. Алай булгач, тыныч йокы якташлар, ди тагын берәү. Без шулай әкрен генә йокыга китәбез. Ятим ана. Фрау Якобның авылдан шактый еракта бәрәңге бакчасы бар иде. Мин бүген шунда эшкә килдем. Вакыт иртә иде әле. Тирә-якта кырлар. Ләкин бездәге шикелле киң дөнья кайда ул? Бездә кырның шикләренә күз карашың җитми. Безнең кырларны иген диңгезе дип әйтү чыннан да урынлы сүз икән. Ә биредә нәрсә? Бер авылдан бер авыл күренеп тора. Таш юллар кыр өстен рәшәткә челтәрләре кебек аркылы-торкылы бүлгәләп бетергәннәр. Уңга карасаң, иген басуын күрәсең. Сулга карасаң, борчак кыры. Тагын арырак бәрәңге бакчасы. Яшүгендер үсеп утыра. Читтән күзәткәндә биредәге кыр корама юрганга охшый. Ни өчендер тегендә монда таш тәреләр утыртылган. Ул тәреләрдә кулларын як-якка җәеп ялангач Иисус асылынып тора. Бу бай хуҗаның зам билгесеме, әллә биредә динне үзләренчә шулай ихтирам итүләреме? Ялангач Иисуска карап мин аптырый идем. Ерактан бу тәреләр күңелгә ниндидер шом салалар. Әйтерсең, кемнәрнедер үтереп, шушында күмеп калдырганнар кебек иде. Фрау Якобның бәрәңге бакчасы юл буенда. Биредән әлдән-әле җәяүлеләр, ат җиккән крестьяннар, кайчакта йөк машиналар узып тора. Кайчакта минем иптәшләрем шуннан узып китәләр. Алар да кырга эшкә баралар. Мин китмәм белән бәрәңге төбен өям. Миңа бүген шушы эш кушылган иде. Эшли-эшли юлдан бер ераклашам, бер яңадан юл читенә килеп чыгам. Шулай эшләп торганда, бәрәңге буразналары арасында язулы кәгазьләр күрдем. Нәрсә бу дип берсен кулыма алып карый башладым. Кәгазьдәге сүзләрне укымакчы булып маташам. Ләкин бер генә сүзе дә аңлашылмый иде. Кәгазьнең икенче ягына әйләндереп карый башладым. Анда фронт картасы төшерелгән. Биредә Мәскәү, Сталинград, Кырым ягыннан Германия җиренә кызыл уклар сузылган. Шулай ук Англия континентыннан да Германия җирләренә таба күрсәтеп, шундый ук сызыклар ясалган. Бу уклар яшен кебек атылып килеп, ерткычның курсагын тишеп керәләр сыман. Германия ут астында, аңа һөҗүм килә. Мин моны тиз аңладым. Бу төнлә белән Германия өстенә самолетлардан ташланган прокламациялар иде. Менә синең хәлең нинди икән, Бөек Германия, дидем мин шатланып. Булай булса, синең күп гомерең калмаган. Бик тиз синең бугазыңнан килеп тотарлар. Без әле синең аякларыңны дерелдәтә-дерелдәтә җан бирәсе көннәреңне күрербез. Шатлыклы хисләр миңа канат үстереп җибәрделәр кебек. Әлегә кадәр мине борчып алҗыткан билгесезлек таш кебек шуып җилкәмнән төште. Кичен иптәшләрем белән очрашкач, аларга әйтергә яңа хәбәр бар иде. Бер прокламацияны мин юл читенә чыгып җиргә күмеп куйдым. Ярый әле күмеп куйдым. Озак та үтмәде, юл өстендә җиңел машиналар күренде.
Алардан немис полицайлары түшіп, қыр бойлап таралдылар. Алар туктап жерден нәрселердер иіліп алалар. Менің аңлауымша, шул прокламацияларны жейіп йөриләр иде. Аз гына кишектегез дип, мин берни белмәгән кебек китмәнем белән бәрәңге төбен йомшартырга кирештем. Менә полицайлар минем янга килеп җиттеләр. Минем тирәдә сибелеп яткан кагазларны ашыга җыеп алдылар. Бер полицай минем эшләгәнне карап торды. Аннары бер иптәшенә нәрсәдер әйтте. Шундалар барысы да туктап калдылар. Тиз генә мине урап алдылар. Берсе кулларымны күтәрергә кушты. Икенчесе кесәләремне тентеде. Култык астарымны, куен эшләремне капшады. Алар прокламация алып калмаганмы дип шикләнәләр иде. Полицайлар китеп бардылар. Көн инде төшкә авышып килә иде. Юлдан төшкә ашка кайтып баручылар уза башлады. Тиздән кырда һич кем калмады. Мин юл читенә чыгып утырдым. Аякларымнан башмакларымны салып бер читкә куйдым. Башмакларымны, балакларымны сызгандым. Пиджагымны да салып ташладым. Тәнем кояштан сагынган иде. Мин теге прокламацияны казып алып, яңадан карый башладым. Кайбер сүзләрен укып аңларга тырыштым. Юл өстендә бер хатын күренде. Мин тиз генә кулымдагы язуны җиргә күмеп куйдым. Хатын якынлашты. Киеме бик иске, чәчләре аппак. Киндер сүсе кебек тузгып тора. Картлыктан гәүдәсе бөкрәйгән, кулында таяк. Шул таяк булмаса, йөзе белән җиргә капланыр иде кебек күренә. Җилкәсенә як-якка төшереп ыеклар аскан. Ыек эчендә генә төенчекләр беленеп тора. Әйе, бу гади немец карчыгы иде. Аның йөзендәге сона бетергесез тирән сызыклар минем үз анамны хәтерләттеләр. Аның йөзе дә шундый тирән җыерчыклар белән сызгаланган иде. Ә минем анам тол хатын булып гомер итте. Ул үз тормышында азмы михнат күргән, азмы сагышлар кичергән. Бәлки менә хәзер минем яныма килеп туктаган немец карчыгының да язмышы шундый булгандыр дип уйладым мин. Карчык килеп туктады да, нәрсә әйтергә белмичә миңа карап тора башлады. Мин аңа «Guten Tag, Altmutter» дидем. Карчык таягына ныграк таянып, гәүдәсен турайтты. Шунда мин аның елмайган күзләрен күреп калдым. «Guten Tag, mein Sohn» диде ул, тагын да якынрак килеп. Бер-беребезгә карашып алдык. Мин тел аңламыйм, ә карчык нәрсә әйтергә белми аптырап тора. Ул тирә-ягына каранып алды да, таягын култыгына кыстырып, бармаклары белән рәшәткәле тәрәзә ясап күрсәтте. «Mein Sohn политише» диде. Мин аңлап алдым. Карчыкның улы политик эш өчен төрмәдә утыра икән. Карчык шул сүзләре белән «Мин сиңа дошман түгел, минем улымда бу фашистлар илендә газап чигә, ул синең дустың» дип әйтергә тели иде. Карчык башын чайкады. Таягы белән җиргә төртеп алды. «Гитлер никс гут» диде ул. «Гитлер никс гут» дидем мин дә. Карчык минем күзләремә карады. Гүя ул күкрәгенә җыелган барлык кайгыларын шул ике сүз белән әйтеп бирде. Карчык яңадан юл буйлап атлады. Ләкин бераз баргач кире борылды. Мин урынымнан торып аның каршына атладым. Ул җилкәсендәге ыекларның берсеннән кәгазь төргәк алып сүтеп җибәрде. Аннан 5-6 конфет килеп чыкты. Ул шуларның икесен миңа сузды. Мин башымны чайкадым. «Кирәкми, кирәкми» дидем мин аңа. «Үзегезгә дә аз» дип аңлатырга тырыштым. Карчык үзенекен итте. Ул бер конфетны минем авызыма ук салып өлгерде. Берсен кулыма тоттырды. Аннан соң башымнан сыйпады. Һәм ыекларын җилкәсенә салып, тиз адымнар белән китеп барды. Мин аны озатып калдым. Күңелем тулды. Әйе, мин анамны күргән кебек булдым. Ә ул мескен карчык мине юл читендә очратып, бәлки үз улы белән күрешкән кебек хис иткәндер. Без икебез дә бу илдә ятимнәр идек. Мин карчык артыннан озак карап тордым. Әнә ул таягына таянып, һаман алга таба атлый. Әйтерсең лә немец анасы үз иленнән туйган да хәзер башка ил эзләп, бәхетле ил эзләп каядыр еракка китеп бара иде. Әкрен генә гудок тавышы ишетелде. Такта яру заводы кычкыртты. Димәк, төшке аш сәгате узды.
Мен яңадан боя көміп қойған прокламацияны алып қарай башладым. Аны қоя қоярға, өзімді қалдырға ярамый. Чөнки соңғы атналарда һәр көн сайын диярлек тінтүләр булып тора. Ләкин бу шундый зур шатлыклы хәбәрне җир астында калдырырга ярамый. Нишләргә? Мин прокламацияны үзем эшли торган урыннан ераккарак илтеп, нәкъ юл буена таш кисәге белән бастырып куйдым. Немецларга язылган, немецлар укысыннар дидем мин. Берсе күрмәсә, берсе күрер әле. Үзем китмәнне алып, бәрәңге кырның аргы башына ук китеп эшкә керештем. Җимерелгән теләкләр. Кич булып килә иде инде. Мин фрау Якоб ишек алдында сарайдан үй чарлагына утын ташыйм. Кинәт җил капка ачылып китте. Аннан җилкәсенә 5 пытлык капчык кадәр рюкзак күтәргән, кулларына зур-зур төеннәр тоткан бер солдат килеп керде. Ул аркасындагы дыңгычлап тутырылган юл капчыгы белән баһадир кебек зур юан булып күренә. Кулларындагы авыр төеннәр чак кына җиргә тимиләр. Солдат тирләп пешкән, аякларын көчкә сөйри. Ул мине күрү белән «Здравствуй» дип кычкырып җибәрде. Бу русча шактый дөрес әйтелгән сүз аның кайдан кайтып килүен сорап торырга урын калдырмый. Солдат минем илемнән кайтып килә иде. Солдат үй алдына җитәрәк өйдән фрау Якоб килеп чыкты һәм һич көтмәгәндә күз алдында ирен күреп бер адым артка чигенде. Аннары бөтен йортка ишетелерлек итеп нәрсәдер кычкыра-кычкыра кулларын җәеп иренә ташланды. Алар өйгә кереп киттеләр. Ә миндә исә бу күренеш нәфрәт хисләре уятты. Әгәр һәрбер герман солдаты Россиядән шулай бастырыклап мал ташый башласа, минем илемдә нәрсә калыр? Күпме бала ачтан үләр? Күп мана ялангач булыр? Мин шулай уйларым белән сөйләшәм. Өйдә солдат минем илемнән талап кайткан малны хатынына күрсәтә мактана булыр. Фрау Якоб нишли икән? Мөгаен шатлыгыннан башы күккә тигәндер. Ул бит байырга тели. Бәлки ул әле юлдан арып кайткан иренә нигә булай аз, күбрәк кирәк иде, күбрәк дип үпкәли торгандыр. Әнә күршеләргә кара, алар Россиядән сыерлар, атлар куып кайттылар. Кызларына әтиләре рояль җибәргән. Минем ачуым кузгала. Өйгә кереп, «Әфәнделәр, сезгә бу мал өчен башларыгыз белән җавап бирергә туры килер» дип кычкырасым килә. Ләкин хәзергә ул сүз көчсез әле. Ул сүзләрне биргә кулына мылтык тотып килгән, сугыш утлары аша узган совет солдаты әйтер. Ә мин әсир. Мин кол. Бираздан соң солдат ишек алдына чыкты. Минем янга килде. «Ну как, русский солдат» диде һәм миңа кулын сузды. Мин аның кулын алмый тордым. Аңардан кан исе килә кебек иде. Бәлки ул шул куллары белән минем туганнарымны үтергәндер. Аның талап кайткан әйберләреннән әле күз яше дә кибеп өлгермәгән бит. «Ты солдат, я солдат» диде кунак һәм минем җилкәмә шаярган сыман сугып алды. Без сөйләшеп киттек. Ул мине үзе белән таныштырды. Аның да исеме Карл Якоб иде. Немецлар күп очракта балаларына үз исемнәрен бирәләр. Минем исемне ул инде белә иде. «Так, диде Карл Якоб. «Здесь хорошо?» Мин җавап бирмәдем. «Я понимай» дип Карл Якоб кесәсеннән Беломор папиросын чыгарды. Үзе бер папиросын алып капты да, калганнарын пачкасы белән миңа бирде. «Русский табак, хорош» дип ул тәмәкесен кабызып җибәрде. Мин Беломор пачкасының әле бер ягын, әле икенче ягын әйләндергәләп карый башладым. Анда язылган барлык сүзләрне кат-кат укып чыктым. Беломор пачкасы нәкъ элеккечә, бер дә үзгәрмәгән. Ак диңгез каналы төшерелгән кәгазь тартма иде. Илдә яшәгән чагымда мин шул Беломорны гына сатып ала идем. Һәм бер вакытта да аңа исем китми иде.
Рәсемен инде кәгазе яхшымы дип аңа карап тормыйдым. Хәзер минем кулымда Беломор пачкасы бер матур истәлек кебек. Мин хәтта аны бурныма китереп иснәп карадым. Ят илдә туган җиреңнән килгән кечкенә генә нәрсә дә кадерле, бик кадерле була икән. Без тагын вак-төяк нәрсәләр хакында сөйләштек. Ләкин Карл Якоб сугыштагы хәлләр турында сөйләргә теләми иде. Тик ул сүз ахырында гына «Война плюх» дип әйтеп куйды. Ул әлбәттә сугышның ни өчен начар булганын үзенчә аңлый. Чөнки немецлар ул вакытта алга бармыйлар, артка таба тәгәриләр. Сугыш утында инде өтелеп кайткан солдатның «Война плюх» дип әйтүе барысыннан да элек сугыш Германия өчен начар дию иде. Чөнки сугыштаның элеккеге гайрәт кикреген шиндергәннәр. Тик ул моны сиздергә генә теләми. Син дә солдат, мин дә солдат дип миңа кул сузуы әнә шул хакта сөйли иде. 1941 елда ул бу сүзләрне әйтмәс иде. Юк, әйтмәс иде. Ул вакытта алар Мәскәүгә таба баралар иде ич. Ах, ул көннәрдә алар кәпрәйгән иде. Без солдат Карл белән сөйләшеп торганда, фрау Якоб безнең яннан берничә мәртәбә тыз-біз узып китте. Ул әлдән-әле иренә нәрсәдер әйтә, аңа елмаеп карый. Минем аңлавымча, фрау әсир белән сөйләшергә ярамый дип, ирен кисәтә иде булса кирәк. Карл Якоб ташлалы мыжлама дигән сыман хатынына кулын селкеп кала. Мин сизәм. Хатын ире белән мине сөйләштергә теләми. Бу рус тел белмәгән авызы белән фельдфебель турында берәр нәрсә ычкындырмагай дип курка бугай. Бик кирәге бар иде. Нигә кадалып китми шунда? Әкрен генә капка шыгырдап китте. Аннан кечкенә Карл йөгереп керде һәм әтисен күреп танымаган кебек кинәт туктап калды. Атасы кулларын җәеп аңа таба атлады. Кечкенә Карл әтисенең муйнына килеп сырышты да елап җибәрде. Солдат улын кочаклап үпте. Күкрәгенә кысты. Ата белән бала бер минутка сүзсез калдылар. Мин чарлакка менеп киттем. Андагы кечкенә генә тәрәзәдән йортка карадым. Карл әтисенә йылы-йылы нәрсәдер сөйләп тора. Әтисе аны башыннан сыйпый, аркасыннан сөеп куя. Ата да бала да дулкынланганнар иде. Өйдән фрау Якоб чыкты. Кечкенә Карлны күреп көлә-көлә алар янына килде. Ул аның башыннан сыйпады. Мин күрәм, бала ананың бу яратуына шатланмады. Ул әнисенең кулын әкрен генә үз җилкәсеннән читкәтеп җибәрде. Моны олы Карл сизмәде. Ул әле өйгә кайту, туганнары белән очрашу шатлыгын кичерә иде. Әле аның күзләрен шатлык пәрдәсе каплаган. Ләкин ана баланың бу хәрәкәтен шунда ук сизде. Фрау Якобның төсе үзгәрде. Чөнки бала ананың сүзсез генә, ләкин бик аңлаешлы итеп, минем үз әтием кайтты. Мин хәзер синнән курыкмыйм. Хәзер безгә юан фельдфебель килмәс дип әйтте. Мин тәрәзәдән карап торган килеш болытлар җыела. Давыл булыр ахыр дип уйлап куйдым. Һәм чыннан да давыл үзен озак көттермәде. Бер көнне менә нәрсә булды. Мин кичкә таба кырдан кайтып кергәндә, йортта шау-шу купкан иде. Солдат Карл исерек, җиңнәрен сызганган, йөзүе ачык, йонлач күкрәге калкып тора. Муен тамырлары бүрткән, йөзе агарынган, күзләре кып-кызыл. Мин тизрәк сарайга таба уздым. Мин әле бер нәрсә дә аңламыйм. Ни өчен үкрә бугыз? Кемгә ачуланган? Бәлки Совет армиясы немецларны пыран-заран туздырып, тагын бер зур шәһәрне алгандыр. Кем белсен? Бәлки бу йортның берәр кешесе сугышта үлгәндер. Мин сарайдан торып күзәтә башладым. Солдат Карл ишек алдында арлы-бирле каранып, нәрсәдер эзләде дә йөгереп өйгә кирип китте. Озак та узмады, өйдән бик зур чемодан алып чыкты. Һәм аны баш өстенә күтәреп, бар көченә җиргә бәрде. Чемодан шартлап ачылып китте. Аннан ефәк парчалар, хатын-кыз күлмәкләре, аяк киемнәре, отрезлар чәчелеп китте. Ишек алдына фрау йөгереп чыкты. Ул иренең кулына барып асылынды да нәрсәдер сөйли-сөйли еларга тотынды. Ираны бар көче белән читкәтеп җибәрде. Фрау чак кына егылмый калды. Тагын ни булыр икән дип мин бу күренешне карап торам. Фрау Якоб иелеп чәчелгән әйберләрне җыя башлады. Карл хатынының кулыннан аларны тартып ала да уртага айырып ташлый. Кайберләрен аягы белән тибеп очыра. Фрау аңа тагын килеп асылына,
ир тағынаны түртіп жибәрә. Фрау Якоб йылы-йылы үйгә кіріп кетті. Аның үз күлмәгедә арка буйлап ертылып төшкән иде. Карл Якоб біраздан тынычланды. Ул ишек төбенә утырып тәмәке тартты. Аннары аяк астында таралып яткан әйберләр өстенә төкерде дә үйгә кіріп китте. Һәм яңадан борылып чыкты. Моның бер эше калган икән әле дип уйладым мин. Карл тирә-якка каранды да: «Николай, иди, иди!» дип кычкырды. Мин сарайдан чыктым. Карл мине үз янына чакырып, кулын изәде. Мин килдем. Минем йодрыкларым үзләреннән үзләре кысылды. Буыннарым ныгып китте кебек. Бәлки менә шушында, менә шушы йортта, немецның үз йортында миңа сугышып үләргә язгандыр дип уйладым мин. Без икебез дә коралсыз идек. Икебездә дә бары йодрыклар гына, икебездә дә бер-беребезгә тирән шикләнү белән карап тора торган күзләр генә. Мин көтеп торам. Ләкин Карл сугышырга җыенмый иде. Әйдә дип ул мине кулымнан алып үзе белән өйгә ияртеп керде. Өйдәге хәлне бер Алла үзе генә белә икән. Идәндә нәрсә генә унап ятмый. Ул костюмнар дисеңме, сүтелеп чорналы беткән отрезлар, сабыннар, ватылган ислемай шешәләре дисеңме, барысы аяк астына ташланган. Бүлмәләргә хуш ис таралган. Хәтта бу истән тын кысыла иде. Карл Якоб бер нәрсәдә булмаган шикелле шул ташланган әйберләр өстеннән атлап узды да өстәл янына барып утырды. Миңа да урын күрсәтте. Аннары өстәл тартмаларын ачып, икмәк, май, дуңгыз ите, консерв банкалары чыгарып куйды. Тагын нәрсәдер уйлап, урыныннан торып, икенче бүлмәгә чыгып китте. Бүлмә ишеге ачылып ябылганда, мин фрау Якобның елаган тавышын ишетеп калдым. Карл Якоб кулына шешә тотып яңадан бу бүлмәгә чыкты. «Водка, хорош водка», диде ул. Карл Якоб стаканга аракы салып, минем алга куйды. Өстәлдәге ашамлыкларны бер юлы барысына минем алга этәреп, үзе дә минем каршыма утырды. «Русский водка хорош, кушай» дип мине кыстый башлады. Мин аның күзләренә карадым. Билгеле, мин шикләнә идем. Бу фриз нишләргә тели? Әллә ул мине шулай ишертеп исертергә дә, соңыннан бер сугу белән юк итергә уйлыймы? Мин аптырашта калдым. Карл Якоб минем шикләнүемне сизде һәм хихылдап көлеп җибәрде. Мин башымны чайкап эчмим дидем. Карл Якоб стаканны кулына алды. «Ты солдат, я солдат» диде дә стаканны минем кулыма тоттырды. Мин аңа: «Фельдфебель ачуланыр, ярамый» дидем. «Фельдфебель?» диде Карл Якоб сузып кына. Аның кашлары җыерылды, күзләр янып китте. «Фельдфебель швайн» диде ул, өстәлгә йодрыгы белән сугып. «Фельдфебель капиталист». Без капчыкны тишеп чыккан икән дип уйладым мин. Карл Якоб кызып тагын нәрсәдер сөйләде. Мин аның күп сүзләрен аңламадым. Шулай да мин солдатның фикерен төшендем. Немец солдаты зарлана иде. Без сугышта үләбез. Ә биредә фельдфебель, лейтенант һәм генерал киеменә төренгән капиталистлар безнең хатыннарыбыз кочагында яталар. Безне русларга каршы котырталар. Ә без, тилеләр, ышанабыз. Безнең акылларыбызга милли социализм идеясын көчләп тутыралар. Немецлар барысы да тигез диләр. Ә без, ахмаклар, ышанабыз. Ә мал кемнәр кулында? Капиталистларда. Ә безгә нәрсә? Мылтык, сугыш, үлем. Кинәт бүлмә ишеге ачылды. Аннан фрау Якоб чыкты. Ул кулы белән тәрәзә ягына күрсәтеп, ашыгып нәрсәдер әйтте. Урамда мине туракка алып китәргә солдат көтеп тора иде. Мин стаканны өстәлгә куйдым. «Vielen Dank» дидем һәм тизрәк урамга чыктым. Төне буе мине йокалмады. Карл Якобның ачулы йөзе хәтта йортта тузып яткан әйберләр күз алдымнан китми. Фрау Якобның елаган тавышы колак төбендә чыңлап тора. Нидән бу булай дип сорыйм мин һәм үземә җавап бирәм. Билгеле, немец солдаты Карл Якоб Россиягә каршы сугышка киткәндә үзен җиңелмәс батыр итеп хис иткән. Гитлер Россия көчсез ил дигән. Без аны ике атнада тармар итәбез дигән. Карл Якоб моңа ышанган. Ләкин чын барлык сүздән әллә ничә кабат көчлерәк. Карл Якоб инде 2нче ел сугышта йөри. Ә сугышның ахыры күренми әле. Көчсез руслар көчле немецларны Мәскәү яныннан, Сталинград капкасы төбеннән бәреп чыгардылар.
Хәзер инде сугыш арбасы утлы тәгәрмәчләре белән җирне яндырып Германияга таба тәгәрәп килә. Алда солдат Карл Якобны нәрсә көтә? Сугыш һәм ихтимал үлемдер. Яки иң соңгысы агач аяклар белән агач кул. Немец солдаты Карл Якоб сугышка киткәндә үз язмышын бәхет итеп санаган. Геббельс Россиядән һәрбер немец солдаты барон булып кайтыр дигән. Инде Украинаны алу белән үк һәрбер немецның иртәнге ашына кыздырылган тавык булачак дигән. Немецларны алда байлык көтә. Барысы да Германия өчен. Alle für Deutschland дигән Геббельс. Солдат Карл моңа ышанган. Ул кылыч һәм ут белән Россия җиренә атлаган. Анда авылларны яндырып талаган, кешеләрне үтергән, үзенең рюкзагын байлык белән тутырган. Өенә кайтып керсә, нәрсә күргән ул? Аны үз илендә үз немецлары талаганнар. Ничек итеп талаганнар әле? Аның өенә кергәннәр. Бусагасын пычратканнар. Солдатның иң кадерле, иң изге нәрсәсен, йөрәген, хатынына мәхәббәтен алып киткәннәр. Я, шулмы инде тигезлек, шулмы инде милли социализм, шулмы инде гаделлек. Солдат Карл Якоб менә шул чын барлык ташына үзенең башы белән килеп бәрелде. Һәм шушы минутта аның талап алып кайткан малының кыйммәте калмады. Аяк астында ватылып яткан ислемай шешәсе кебек аның үз йөрәге дә шәлпәрәмә килде. Теләкләре җимерелде. Солдат хатыны фрау Якоб нишләгән соң? Нигә ул үксеп елый? Нигә аны ире җәберли? Фрау Якобның бай буласы килә. Бик матур итеп киенәсе, тәмле ашап яшисе килә. Әнә күршеләр ничек рәхәт гомер итәләр. Алар Африкадан да мал китерәләр, сәүдә итәләр, табыш ясыйлар. Хәзер инде алар кибетендә Россия товарлары сатыла башлады. Ә нигә фрау Якобка да шулай эшләмәскә? Ул да сафканлы немец хатын ич. Ә Геббельс ни дигән соң? Россиядә немецлар өчен мал тау-тау булып ята. Бар, русны үтер, күтәр алган кадәр мал алып кайт. Кибет аш, сәүдә ит дигән. Тагын ни дигән Геббельс? Сез хатыннар, ирләребез сугышка китә дип еламагыз, шатланыгыз. Алла безнең белән, Gott mit uns дигән Геббельс. Һәм фрау Якоб ирен сугышка озатканда елмайган, шатланган гына. Берничә атнадан соң ул өйенең бер бүлмәсен кибеткә әйләндергән. Ишек өстенә фрау Якоб und Карл Якоб дип язу да элеп куйган. Озак та үтмәгән сугышта үлүчеләр турында хәбәрләр килә башлаган. Кадерле балаларын югалткан аналар иң беренче венокларны фрау Якоб кибетеннән алганнар. Беренче табыш акчалары фрау Якобның акча тартмасына кергән. Венокларга сорау көн сайын арта барган. Фрау Якоб үз товарының бәясен дә күтәргән. Аннары фрау Якоб кибеттә яшелчәләр сата башлаган. Немецларга икмәк аз бирелә. Алар хәзер күбрәк яшелчә белән көн итәләр. Хәзер инде салат кыйммәтле нәрсәгә әйләнеп бара. Фрау Якоб аның да бәясен күтәрә. Аш булсалар алырлар әле дип уйлый ул. Һәм аш немецлар сыкрана-сыкрана аның кибетеннән салатны да ала башлыйлар. Фрау Якоб инде иртәгә үзен барон хатын итеп күрә башлый. Фрау Якоб күрше кибеткә күз сала. Анда сәүдә ай-хай кызу бара. Анда нинди генә товарлар юк. Менә шундый кибетең булса иде дип хыяллана фрау. Бер көнне авылга рус әсирләрен китерәләр. Фрау Якоб матур гына киенә дә фельдфебель янына йөгерә. Аның белән озак кына сөйләшә. Кичен фельдфебель фрау Якобның өенә килә. Фрау Якоб үзенең хәсрәтен әйтә. Мин солдат хатыны, ялгыз, балам кечкенә. Миңа эшкә берәр әскир бирегез ди. Фельдфебель уйга кала. Аннары фрау Якобка күзен төшереп ала да, «О, фрау, авыр эш бу. Сез ярлы, сезгә әскир биреп булмый. Рейх законы шундый ди. Мин бит немка. Ансы шулай. Ләкин һәрбер немкага без әсирләрне кайдан гына алып бетерик?» Шулай да, ди фельдфебель, һәм тагын фрау Якобка елмаеп карап тора башлый. Фрау Якоб аңлый. Өстәл әзерли, аракы куя. Ишекләрне фельдфебель үзе бикли. Кечкенә Карл үз бүлмәсендә йоклый. Ә хәзер фрау Якобның йортында рус әсире эшләп йөри.
Аңа ашарга күп кирәкми. Эш хакы түләнми. Ә ул әсир күпме табыш китерә? Әйре шуны аңламый. Тавыш кузгата. Юләр. Юләр. Инде төн уртасы җитте. Чиркәү манарасы сәгать сукты. Кайдадыр бик еракта самолетлар гөрләгән тавыш ишетелеп торды. Безнең торакта тынлык. Әсирләр үлеп йоклыйлар. Кемдер төшендә саташып нәрсәдер сөйләнеп куя. Кемдер хырылдый. Урамда капка төбендә сакчы йөри. Аның итекләренә каккан тимерләре ташка тиеп китәләр. Тынлыкта бу ачык ишетелә. Мин әле һаман уйлар борчый. Мин үз фикеремнең очына чыгарга телим. Тормышым миннән бик күп серләрен яшереп тора әле. Ләкин миңа бер нәрсә ачык. Фрау Якоб бер кайчанда бай булмас. Ул бары хыялга гына бирелгән. Үлгәннәрне искә алу көннәрендә кибетеннән күпләп сатылган веноклар акчасына карап ул шатлана. Ә бер көнне, бәлки, аның үз ире сугышта үтерелер. Һәм фрау Якобның үз иренә атап чәчәкләрдән вено күргәндә күзләреннән кайнар яшьләре тамыр. Шунда ул коточкыч чынбарлыкны күреп, башыннан чәчләрен йолка башлар. Шунда ул Гитлерның, Геббельсның кем икәнлеген дә белер. Алар безне алдаганнар дияр. Фрау Якоб тагын бер куркынычны сизми әле. Күршедәге зур кибет тәрәзәсеннән аның өенә күптән инде 2 яшел күз карап тора. Фрау Якоб ишекләрен ничек кенә бикләмәсен, тәрәзә капкачларын ничек кенә ныгытып япмасын, ул 2 яшел күз конкуренция, аны стена аша күрә. Фрау Якобның кибет ишеге төбенә берәр кеше килеп туктады исә, күршедәге кибеттән нечкә генә хатын килеп чыга. Ул елмая, бөдрә чәчләрен уйнатып җибәрә. Рәхим итегез, безгә керегез. Бездә инде товарның затлысы гына. Сезгә дигәндә хакы арзан булыр ди. Ә кибеттә ул нечкә хатын фрау Якобның әйберләрен хурлый. Яшелчәләре кортлы, веноклары ямьсез ди. Аннары колакка гына пышылдап, бай булырга тели. Кибет ачты. Ә фельдфебельгә товарны бушлай гына бирә дип көлә-көлә сатып алучыны ишектән узатып кала. Конкуренция бер кемне дә аямый. Туган анаңны да кызганмый. Конкуренцияның тешләре таза, үткен. Менә шул тешләр фрау Якобны чәйнәп ташларлар. Фрау Якоб кибетендә әйбер 15 пфеник торса, күрше кибеттә ул әйбер 10 пфеник торыр. Күрше кибеттә сатып алучыларның саны арта барыр. Фрау Якобка бер кем дә килмәс. Һәм бер көнне белгән хуҗа үз кибетен ябар. Фрау Якоб und Карл Якоб дигән язуны алып ташлар. Ә 2 яшел күз аңа карап көләр генә. Шунда инде фрау Якоб яңадан кулына китмән алып үз бакчасына эшкә китер. Күрәсең, немецлар барысы да тигез түгел икән дияр ул. Алда фрау Якобны шундый язмыш көтә. Ә хәзер әле ул бай булырга тели. Кем гаепле? Икенче көнне мин солдат Карлны күрмәдем. Ул инде сугышка киткән иде. Фрау Якоб миңа иртәнге ашны чыгармады. Үзе дә тышта күренмәде. Кечкенә Карл минем яныма килеп, нигәдер исе китеп карап торды. Ул минем белән сөйләшергә тели. Ләкин без бер-беребезне аңламыйбыз. Күрәм, бала күзләрендә миңа дошманлык юк. Аның якты күзләре хәтта миңа кызгану белән карыйлар шикелле. Белмим, кечкенә малай минем турда нәрсә уйлагандыр.
Мин аның турында яхшы фикердә идем. Мин беләм, бу бала күзләре аша миңа Германияның киләчәге карап тора. Германияның киләчәге миңа бик матур булып тоела иде. Ышанам, фашизм Совет армиясының көче белән тармар ителер. Фашизм дөмөгер. Бу бала чын Германия улы булып үсәр. Һәм бәлки ул Россиягә кылыч белән түгел, бары тимер юл билеты белән генә кунакка килер. Ул вакытта Германия белән Советлар Союзы дөньядагы иң дус илләр булып тату гомер итәрләр. Кечкенә Карл шулай читтән генә миңа карап торды да сүзсез генә китеп барды. Күрәсең, әнкәсе аны миңа каршы котырткан дип уйладым мин. Хәер, миңа барбер. Булай яхшырак та. Миңа бүген эш кушканнар юк. Мин сарайда яртылаш йокым сорап утыра бирәм. Кинәт ишек алдында фельдфебельнең үгез мөгрәгән кебек калын тавышы ишетелеп китте. Һәм ул мине эзләп сарайга таба килә башлады. Мин тиз генә урынымнан торып, кулыма балта алып, утын ярыга тотындым. Фельдфебель ишек төбеннән генә миңа кычкырынды. Бармак янады. Янәсе мин сиңа күрсәтермен әле. Ләкин минем яныма якын килергә курка иде. Ни әйтсәң дә, минем кулымда балта бар иде. Фельдфебель тавышын ишетеп булса кирәк, өйдән фрау Якоб чыкты. Аның йөзе саргаеп калган, күзләре эчкә баткан, чәчләре таралмаган. Күрәсең, ул урыннан әле яңа гына торып килә иде. Фельдфебель итек үкчәләрен шалт иттереп сугып чәс бирде. Guten Tag, фрау Якоб. Фрау әкрен генә җавап кайтарды. Әйтерсең, аның тавышы бөтенләй югалып калган иде. Мин тагын шуны сиздем. Бүген фрау Якоб Фельдфебельгә карап, электәге шикелле елмаймады. Киресенчә, ул аңардан җирәнә иде кебек. Бәлки, ул шушы юан Фельдфебель аркасында ирен мәңгегә югалткандыр. Ят ир белән ут сүнгән бүлмәдә очрашулар аңа хәзер авыр бер җинаять булып тоеладыр. Бу җинаяткә аны Фельдфебель мәҗбүр итте. Ул фрау Якобның өмете белән шаярды. Хатыннар моны белә калсалар, шәфкатьсез, таш йөрәкле булалар. Фрау Якоб та бәлки үзенең алданганлыгын бүген ачык аңлагандыр. Ләкин фрау Якоб сукыр иде әле. Аның уйчанлыгы йөзеннән тиз китте. Ул ниндидер тирән йокыдан уянган кебек башын селкетеп куйды. Чәчләрен ике кулы белән артка таба сыпырып җибәрде. Аның күзләре янып китте. Йөзенә елмаю чыкты. Фрау Якоб һәм Фельдфебель ишек алды уртасына басып, миңа карый-карый ни турындадыр озак гәпләштеләр. Фрау Якоб иренең ачулануын миннән күрә ахры. Янәсе, мин Фельдфебель турында бераз сүз ычкындырганмын. Югыйсә, Карл Якоб фрауга ни өчен ачулансын иде ди. Ул Фельдфебельнең фрау янына кереп йоклап йөрүен каян белгән? Кем аңа әйткән? Фельдфебель китеп барды. Фрау Якоб минем янга килде. Кулында кечкенә генә каты беткән икмәк кисәге бар иде. Ул бер сүз дә әйтмичә шул икмәк кисәген миңа ыргытты. Икмәк минем аяк астына килеп төште. Мин бернәрсә дә уйлап тормастан икмәк кисәген алдым да фрауның үзенә аттым. Фрау сискәнеп китте. Ул моны көтмәгән иде әлбәттә. Бу аңа көчле шоклау кебек тәэсир итте. Ул күзләрен акайтып миңа текәлде һәм «Гуд» диде дә ашыга-ашыга өенә кереп китте. Мин зәһәрләндем. Бар ачуым кузгалды. Мин әсир. Миңа халыкара закон буенча немец генералының да бармак тидергә хакы юк. Әгәр миңа берәр җәза бирелергә тиеш табыла икән, бу эш бары хәрби законнар нигезендә генә эшләнә ала. Биредә ниндидер бер хатын минем язмышым өстеннән көлсен имеш. Әйе, мин әсир булсам да, бу минем солдат дигән исемемне хурлый иде. Фрау Якобның «Гуд» дигән сүзләрен мин аңладым. Син мине белмисең әле. Мин сиңа немец хатынының кем икәнлеген күрсәтермен, көтеп тор дип әйтте ул. Һәм озак көтәргә туры килмәде. Кечкенә Карл каядыр йөгереп чыгып китте. Фрау ишек алдында әйләнгәләп йөрде. Ул кемнедер көтә иде. Менә капкадан Фельдфебель белән бер солдат күренде. Фрау Якоб кулларын бутый-бутый аңа нәрсәдер сөйләде. Фельдфебель белән солдат эре-эре атлап сарайга таба килә башладылар. Мин аларга каршы чыктым. Солдат килеп җитү белән бер сүз дә әйтмичә минем яңагыма сукты. Фельдфебель бар көче белән күкрәгемә төртеп җибәрде. Мин сарай стенасына килеп бәрелдем. «Әйдә», диде солдат, һәм мылтыгын миңа төзәп, торакка алып китте.
Урамда барганда аркама берничә мәртәбә мылтык түтәсе төшереп алды. Шнель, шнель дип кычкырды. Кич кырын иптәшләр эштән кайттылар. Аларга бүгенге вакыйганы сөйләп бирдем. Бер иптәш: "Ашыккансың, дускай. Алар әле көчле. Юк өчен башыңны әрәм итәрләр" диде. Шулай язгандыр инде, дидем мин. Чыннан да, берәр немец байының йортына ут төртеп яндырган булсам, үкенече азрак булыр иде. Ләкин мин моның өчен дә үкенмим. Мин үземнең дошманлыгымны дошманыма белдердем. Ә калганын алда күз күрер. Әлбәттә, гафу үтенү минем башыма да килмәде. Фрау Якоб мине гафу итәр идеме? Рус әсире аңа икмәк белән бәрде. Түзәргә мөмкинме соң бу хурлыкка? Икенче көнне иптәшләрем эшкә китте. Мин алар белән саубуллаштым. Кем белсен, бәлки, инде бүтән күрешмәбез. Мин нарлар арасында ялгыз калдым. Кинәт куркыныч булып китте. Мине бүген үк тотып асарлар кебек тоелды. Кырын күз белән караганда гына да фашистның йоны кабара. Ә минем бу дурфалыгым өчен алар теләсә нинди җәза бирә алалар. Ичмасам дусларыма адресымны да бирә алмадым. Бу минутта минем иң авыр кайгым шул булды. Менә шак-шак басып фельдфебель белән 2 солдат керделәр. Бер солдат мине идән уртасына чыгарып бастырды. Кулларымны күтәртте. Кесәләремне, култык асларымны, чалбар балакларымны капшап, тинтү ясады. Фельдфебель минем матрасымны күтәреп карады. Аннары кулыма чиләк белән чүпрәк бирделәр. Миңа идән юарга куштылар. Төшкә кадәр мин бина идәннәрен, баскычларны юып чыктым. Бинага тагын фельдфебель керде. Мине үзе белән ияртеп ишек алдына алып чыкты. Мылтыгын тоткан сакчы мине көтеп тора иде инде. Капка ачылды. Без чыгып киттек. Мин берәр иптәшемне соңгы кабат күрә алмаммы дип тирә-ягыма карана бардым. Ләкин беркем дә күзгә чалынмады. Тимер юл станциясына җиттек. Поезд килде. Солдат миңа вагонга керергә кушты. Үзе дә минем белән бергә утырды. 2-3 сәгать барганнан соң төшеп калдык. Бу станция миңа таныш иде. Моннан 3 ай гына элек без туган илдән шушы станциягә килеп төшкән идек. Мине ябык машинага утырттылар. Машина кузгалды. Ябык машинада миңа бер нәрсә дә күренмәде. Булар мине кая алып баралар икән? Машина туктады. Мин төштем. Карасам, таныш җир. Концлагер. Шул ук капка, шул ук кара башлы козгын капка өстенә кунып тора. Хәтта капка төбендәге сакчы да миңа таныш кебек иде. Килеп җиттек, дидем мин ичемнән генә. Шул минутта дустым Володя исемә килеп төште. Мин шатланып киттем. Мин аны монда тагын очратырмын, тагын бергә булырбыз дип өмет иттем. Мине лагерь штабына алып керделәр. Бу бүлмәдә миңа таныш. Биредә безне рәсемгә төшереп бармак эзләрен алганнар иде. Өстәл янында шул ук юан бармаклы немец утыра. Ул мине күргәч, урындык артына аркасын сөяп башын күтәрде. Солдат аның каршында шәм кебек басып чәс бирде. Аннан соң кәгазьләрне өстәлгә чыгарып куйды. Юан бармаклы немец язуларның берсен кат-кат укып чыкты. Күрәм, аның йөзе бер агарып, бер кызарып китә. Күзләре күзлек пиялаларын бәреп тишәрдәй булып алга чыга. Ул кәгазьдә минем хакта бик начар язганнар булса кирәк. Ниһаять, юан бармаклы немец ачулы күзләре белән миңа карады. Коммунист, диде. Юк, коммунист түгел. Шул арада таныш тәрҗемәче дә килеп җитте. Юан бармаклы немец аны үз янына чакырды. Баягы кәгазьне аның кулына тоттырды. Тәрҗемәче укып чыкты һәм башын чайкады. Юан бармаклы немец тәрҗемәче аша миңа сораулар бирә башлады. Беренче сорау шактый туры һәм мин әйтер идем шактый авыр иде. Сез үз илегездә дә икмәк белән кеше йөзенә бәрә идегезме, диде юан бармаклы немец. Мондый кискен сорауны һич көтмәгән идем. Аптырабрак калдым. Я, диде тәрҗемәче, җавап бирегез. Мин бөтен акыл көчемне хәрәкәткә китердем. Бездә, дидем мин, эшләгән кешегә икмәкне хөрмәтләп, олылап бирәләр. Аяк астына атмыйлар. Ә фрау Якоб икмәкне кулыма бирә сурынга аяк астыма атты. Димәк, ул икмәкне үз дошманнарына атар өчен таш кисәгенә әйләндерде. Ә таш кисәген бездә ашамыйлар.
аны кире хуҗасына кайтаралар. Юан бармаклы немис тәрҗемәченең сөйләвен тыңлап торды. Аңлашылды, диде ул, һәм бармакларын өстәлгә куеп бийтә башлады. Ул миңа нинди җәза бирү турында уйлайды. Фашистлар гаеплеләргә карата беренче чара итеп камчы кулланалар иде. Мин дә шундый җәза көттем. Ишекне ачып кемдер кирде. Юан бармаклы немис урыныннан сикереп торды, аңа честь бирде. Мин бу киреше кеше я комендант, я берәр олы чинлы офицер дип уйлаган идем. Ләкин өстәл янына гражданский киемдә шактый олы яшьтәге немец килеп басты. Ул уң кулын югары күтәреп, «Хайль Гитлер!» дип күреште. Юан бармаклы немец аңа «Хайль Гитлер!» дип җавап кайтарды. Үтерергә дигән хөкем карары кебек ишетелде бу миңа. Бөтен тәнем туңып киткән кебек булды. Юан бармаклы немец әле кергән кешегә мине күрсәтә нәрсәдер сөйләде. Теге язуны кычкырып укыды. Гражданский киемдәге немецның моңа әллә ни исе китмәде кебек. Хәтта ул фрау Якобны ачуланды да шикелле. Аннары немец минем буйсынуыма күз төшереп алды. «Гуд», диде һәм тегеңә нәрсәдер аңлатырга кереште. Алар тынып калдылар. Юан бармаклы немец тәрҗемәче аша миңа үзенең карарын әйтте. Сез әсирләр турындагы Германия хәрби законнары нигезендә төрмәгә ябылырга хөкем ителергә тиешле идегез. Сез аңлыйсыздыр. Сезнең җинаятыгыз гафу итәрлек түгел. Сез немец хатынына икмәк белән бәргәнсез. Шул урында немец бераз туктап торды. Кагазларны папкасына җыеп куйды, аннары өстәлгә таянып, тагын миңа текәлеп карады. Бетерәләр икән башымны дип сызландым мин. Немец дәвам итте. Ләкин без, немецлар, гуманизмны коммунистлардан саклаучылар, фәкать шуның өчен генә без сезне авыр җәзадан коткарабыз. Сез моннан соң лагерьда торырсыз һәм таш тавында эшләрсез. Сезнең хуҗагыз менә бу, дип гражданский киемдәге немецка төртеп күрсәтте. 3нче кабат саттылар, дидем мин эштән генә. Мине җәзалап үтәргә бер кайчанда соң түгел иде. Хәзер әле эшләтеп калырга кирәк. Аз булса да файдасы тисен. Әгәр мин авыр эштә аякларымны сузам икән, нишлисең? Фашистлар өчен барбер. Немец үзенең сүзләрен әйтеп бетерде дә, кулын булгап күз алдымнан югал дигән ишарә ясады. Солдат мине лагерь буйлап ияртеп китте. Мин ашыга-ашыга тирә-ягыма каранам. Менә Володяны күремен. Менә ул барактан килеп чыгар кебек. Ләкин юк. Биредә миңа очраган әсирләр бөтенләй таныш түгел. Күрәсең, монда яңа әсирләр китерелгән. Ерактан гына лагерь комендантын күреп калдым. Ул тагында озын оя төшкән кебек. Үзенең озын, нечкә гәүдәсе белән өрәккә охшый. Ул барак ишекләре төбендә тукталып тора. Мөгаен ишек бикләрен тикшерә. Солдат бер баракның ишеген ачты. Мине эчкә төртеп кертеп җибәрде. Биредә минем кебек үк рус әсирләре утыра иде. «Исәнмесез, дуслар», дидем мин. «Исәнме, дускай», диде кемдер. Мин күзләрем белән Володяны эзләдем. Ләкин ул күренми. Әсирләр минем яныма җыелдылар. Алар миннән яңа хәбәрләр көтәләр иде. Мин чәчми-түкми ни белгәнемне, нәрсә күргәнемне барысын да сөйләп бирдем. Инде төн булды. Сүз әле һаман бетми. Кешеләр дөнья хәлләрен сагынганнар. Миңа ашыга-ашыга сораулар бирәләр. Минем һәр сүземне йотлыгып тыңлыйлар. Үзем сөйлим, үзем дустым Жарков Володя турында уйланам. Кая икән ул? Әллә башка барактамы? Әллә аны тагын берәр җиргә озатканнармы? Туктагыз әле, дидем мин. Жарков дигән егетне күргәнегез юкмы? Белмисезме? Жарков Владимир, дип кемдер кабатлап сорады. Художникмы? Яшь кенә, матур гына егет. Яйе, шул үзе, художник, дип мин кычкырып җибәрдем. Минем күз алдыма Володя килеп басты. Ул исән икән, аны беләләр икән дип мин яткан урынымнан сикереп тордым. Хәзер үк аның янына барып, аны кочаклыйсым килде. Ләкин барысы да ни өчендер тынып калдылар. Бираздан соң гына кемдер бик әкрен тавыш белән генә «Да, шәп егет иде», диде һәм тагын уйланган кебек тынып калды. «Володя юк инде», диде берәү. «Ничек юк, кайда ул?» «Володя үлде. Моннан 5 көн элек кенә аны күмделәр. Шәһотка иде аңарда». Минем күз алдымнан бу караңгы баракта ниндидер ут сузылып киткән кебек булды.
Һәм шул ут яктысында күзләрен йомган оппак йөзле, кара чәчле Володяны күреп калдым. Бу минем дустымның күңелемдә калган соңгы шәүләсе иде. Хуш, Володя, дидем мин. Ромашка чәчәкләре үскән туган җиреңә кайтырга сиңа насыйп булмаган икән. Егерменче гасыр фиргавеннәре. Иртүк безне эшкә алып киттеләр. Юлга чыккач, мин артка әйләнеп карадым. Колоннаның очы да күренми. Беркем дә сөйләшми. Башлар түбән иелгән. Аяклар җиргә ышкылып авыр атлыйлар. Күрәсең, ирексезлек, ачлык һәм түбәнлек кешенең рухын сүндерә бара. Безнең өстебезгә карап, куллар дияргә мөмкин иде. Ләкин бу тыштан гына шулай күренә. Әгәр кемдә булса берәү безнең йөрәкләребезне күрә алса, аның исе китәр иде. Шул йөрәкләргә җыелган нәфрәтне күрсә, бу кешеләрнең күкрәгендә кызган тимер бар икән дияр иде. Юк, без биредә узган бер генә көнне дә онытмабыз. Биредәге күргән газапларны күңелләребезгә язып барабыз. Ул көн Совет танкында кызыл байракта балкып килер. Без тауны уратып, түбәнгә таба төшеп киттек. Бираздан таш чыгарыла торган җиргә килеп җиттек. Бу тирәсе ялангач таш кыялар белән уралган зур тирән чокыр иде. Югарыдан караганда без мөгаен чебеннәр кебек кенә күренәбездер. Нәкъ безнең баш турыбызда зур ташлар асылынып тора. Алар биектән безнең өстебезгә сикерергә әзерләнгән юлбарысларга охшыйлар. Көз көннәре иде. Һава салкын. Кинәт болытлар ябырылып килә. Яңгыр ява башлый. Безнең киемнәребез юка, алар да инде тузып бара. Безнең белән бергә поляк әсирләр дә эшкә килделәр. Без алар белән үзара тату идек. Кай вакытларда без бер генә минутка булса да очрашабыз. Фронт яңалыклары турында хәбәрләшеп алабыз. Тәмәке булганда уртаклашып тартабыз. Ләкин немецлар безнең бу дуслыкны яратмыйлар. Безне бер-беребездән ераграк тотырга тырышалар. Бу юлы да безнең эш урыныбыз аерым иде. Полякларга тау төбеннән чыгарылган ташларны тигез кисәкләргә ватып, кырыйларын шомартырга куштылар. Әсирләрнең бер төркеме әзер ташларны машиналарга төйи башладылар. Безнең кулыбызга авыр тимер кәйләләр, ломнар бирделәр. Без таш чыгарырга тиеш булдык. Эш башланды. Безне ерактан торып сакчылар күзәтә. Алар овчарка этләрен ияртеп йөриләр. Безнең яныбызда тагын берничә солдат бар. Алар һаман безне ашыктыралар. Хәтта кайберләре русча сөйләшергә маташкан булып, "Тавай, тавай" дип кычкыралар. Бераз хәл җыярга туктаган кешене шундук күреп алалар. Атылып янына баралар да, камчыларын баш өстендә чыжылдатып, акрына-бакырына башлыйлар. Минем биредә беренче көнем. Шулай да шушы салкын ташлар арасында бик күптән яшим шикелле туйла. Тормышымда булган шатлыкларым, бәхетле көннәрем бу соры ташлар арасында гомергә онытылдылар кебек. Янымдагы иптәшләрем биредә инде 3 ай буена эшлиләр. Хәтта моңа ышанасы да килми. Ничек алар үлеп бетмәгәннәр? Бу газапка ничек түзгәннәр? Кешедә йөрәк чыдаса да чыдар икән. Күрәсең, йөрәк таштан да ныграктыр. Йөрәктән кан сыгыла, ул күпме хурлык, түбәнлекләрне кичерә. Ә үлми, һаман кайнар, һаман күкрәктә ярсып тибә. Дөньяда катыдан да катырак нәрсә каты дип сорасалар, мин йөрәк дип әйтер идем. Мин кулыма авырлыгым алып, җирдә сыртын күрсәтеп яткан таш катлавы янына килеп бастым.
Таш миңа ыржайып карап тора шикелле. Әйтерсең ул мине кочагына алып, кысып үтәргә җыена. Лом белән ташка китереп бәрдем. Таш чуен кебек шыңлап куйды. Лом кулларымны яңгыратып җибәрде. Сөякләремдә дә ниндидер бер тавыш ишетелде кебек. Гүя сөякләрем дә чыңлый иде. Ташка тагын лом очы белән бәрдем. Ләкин таш гүя минем көчемне бөтенләй сизми. Лом төшкән урында бары нокта кадәр генә эз кала. Бу ташны минем көч белән ватарга мөмкинме соң? Таш түгел, бәлки, мин үзем шунда вак кисәкләргә уалып бетәрмен. Арыдым. Ломны ташладым да, таш өстенә утырып, тирә-ягыма карый башладым. Тау өстендә озын, кара сынлы наратлар чайкала. Алар үзләренең очлы башлары белән болытларны тишеп кергәннәр кебек. Түбәндә меңләгән кешеләр кәйләләр белән таш чүкиләр. Шак-шок иткән тавышлар ишетелеп тора. Әнә бер төркем әсирләр бик зур таш кисәген тәгәрәтеп баралар. Алар таш янында кечкенә генә коңгызларга охшыйлар. Әнә тегендәрәк поляк әсирләре машиналарга таш төйләр. Әнә бер машина китеп бара. Берсе инде килеп тә тора. Әнә бер солдат кемгәдер кычкыра. Туктале. Бу күренеш миңа ничектер таныш кебек тоела. Мин кайдадыр шул ташлы тауны, шул ябык кешеләрне күргән идем кебек. Ләкин кайда? Әллә берәр рәсемдәме? Кинодамы? Әллә төшемдәме? Юк. Кайда соң? Кинәт исемә төште. Мин бала чагымда ук бер китап укыган идем. Бу китапта борынгы Мисырда яшәгән фиргавеннәр турында язылган иде. Менә шул фиргавеннәр заманында күпме халык коллыкта изелгән. Коллар фиргавеннәргә сарайлар төзегәннәр, җир эшкәрткәннәр, җимешләр үстергәннәр. Мисыр пирамидаларын кемнәр белми? Ул тау кадәр кабер һәйкәлләрен 100 меңләгән коллар салганнар. Ничә еллар буена алар үз җилкәләрендә таш ташыганнар һәм шунда һәлак булганнар. Әнә шушы күренеш минем хәтеремә килде. Әйе шул. Әйе, ул Мисыр трагедиясе. Ә биредә Мисыр түгел, Германия. Күп мең еллар элек түгел, бүген, безнең заманда 20нче гасырда. Аерма тик шунда. Мисырда кулларны фиргавеннәр газаплаганнар. Германиядә безне фашистлар һәлак итәләр. Мисырда фиргавеннәр куллардан үзләренә пирамидалар салдырганнар. Ә Германиядә капиталистлар безнең куллар белән сугыш утыннан алтын эретеп алалар. Без чыгарган бу ташлардан алар үзләренә матур йортлар салалар. Тагын да байрак булырга телиләр. Я фиргавеннәр белән фашистлар арасында нинди аерма бар соң? Син нәрсә, егет, пышылдап кына сөйләшеп утырасың, диде миңа бер әсир. Мин сискәнеп киттем. Урынымнан торып, ломны кулыма алдым. Әнә, сиңа баядан бирле фриз карап тора. Башыңны сакла, туганкай, кирәк булыр әле ул, дип әсир минем янга килеп, кәйлә белән ташка суга-суга сөйләшә башлады. Кемгә кирәксен безнең башлар, дидем мин аңа. Кемгә кирәксен бу бәхетсез башлар? Туган илеңә, диде теге әсир. Мин күтәрелеп аңа карадым. Аның бу сүзләре миңа бик ягымлы булып ишетелде. Мине бу кешенең күзләренә карыйсым килде. Теләгемне сизгән кебек, ул да йөзен миңа таба борды. Ул шактый яшь кеше иде. Аңа бәлки 25-30-лардан ары булмагандыр. Аның йөзендә беренче карауга ук күзгә бәрелә торган аерым билгеләр юк. Бит сызыклары дөрес урнашкан. Күзләре башка кайбер кешеләрнеке шикелле зур яки бик кечкенә түгел. Борны да җәелеп яки озынайып тормый. Кыскасы, барысы да үз урынында иде. Тормыш тәҗрибәсеннән күренгәнчә, мондый кешеләр гадәттә тыйнак һәм гадел булалар. Мин яңа танышыма бераз карап торгач, бая өзелеп калган сүзне дәвам итәргә уйладым. Үзем лом белән ташка бәрәм. Үзем сөйлим. Безнең башлар туган илгә кирәк булырмы соң, дим. Ә нигә син алай уйлыйсың? Уйламас идем дә, уйларга туры килә, парень. Ни әйтсәң дә, без әсирләр. Илдә безнең турда яхшы хәбәр йөрмәс. Безнең монда шулай газап чигүебезне кем белә? Ил белә, халык белә. Без әсирләр, ләкин җинаятьчеләр түгел ич, диде әсир. Җинаятьчеләр түгел, ансы дөрес.
Ләкин батырлар да түгел дип тагын берәү сүзгә кушылды. Менә уйлап кара, син хәзер ни эшлисең? Таш чыгарасың. Кемгә? Дошманга. Я, шуннан соң син кем инде, әйт? Сорауың туры. Ләкин яңа түгел. Синең башыңа буй бик соң төшкән булса кирәк. Син кем дисең? Мин әйтәм, мин совет кешесе. Мин үз язмышымны бары туган илемә генә тапшыра алам. Әгәр мине ил җинаятьче дип саный икән, атсын, ассын, тик үз куллары белән. Әсир ярсып китте. Аның маңгайына кан тамыры бүртеп чыкты. Күзләре ачыла төште. Тавышы дулкынланды. Ул шулай сөйли үзе дә сизмәстән кәйлә белән зур таш кисәген ватып, түбәнгә таба тәгәрәтеп җибәрде. Үзе «Сакланыгыз!» дип кычкырып калды. Аннары кәйләгә таянды да, теләсә нишләтсеннәр, исән сау калсам, илгә беренче булып кайтам диде. Себергә җибәрсәләр, диде баягы әсир. Юк, мине Себергә җибәрмәсләр. Чөнки мин тамгаланган солдат. Әсир шалбар балагын күтәреп, шәрә аягын күрсәтте. Менә кара, диде. Бу нәрсә? Мин аның аяк балтырында зур яра эзен күреп калдым. Шунда мин яңа танышымның Аксак икәнен белдем. Бу, диде әсир, сугыш тамгасы. Ә менә монсы, ул кәйләсен ташлап, пиджагын күтәреп, аркасын күрсәтте. Ә менә монсы фашистлар тамгасы. Әсирнең аркасы аркылы-торкылы кызыл эзләр белән сызгаланып беткән иде. Әсир сүзен дәвам итте. Исән генә калыйм, илемә кайтам. Кайтам да фашистларның явызлыкларын бөтен дөньяга сөйләп йөрим. Ышанмасалар, менә шул тамгаларны күрсәтәм. Мин фашистларның киләчәген үтерүче булып кайтам. Беләсеңме? Әсир бераз тынып торды. Кәйләсен алып, тагын ташка сукты. Себергә җибәрәләр икән, диде ул. Курыкмыйм. Себер дә безнең туган илебез ич. Мин бу бәхәсне исем китеп тыңлап тордым. Әле баягына көчсез, рухсыз булып күренгән кешеләр хәзер ниндидер батырлар кебек күренә башладылар. Чыннан да, әгәр без исән калсак, тәннәребездәге камчы эзләре белән, сынган, биртелгән кул-аякларыбыз белән, үпкәләрдәге авыруларыбыз белән һәм йөрәкләргә язылган онытылмаслык нәфрәтебез белән фашизмны тере гаепләүчеләр булып җирдә йөрербез. Моның өчен яшәүнең кызыгы бар әле. Теге Себер турында куркып сөйләгән әсирне аңлыйм мин. Ул әлбәттә үзенең бу язмышы өчен хурлану газабын кичерә. Ул үзенең фашистларга эшләп йөрүен җинаять итеп саный. Күңеленә тулган шул авыр хисләрен бушатырга тели. Бу сөйләшүләр миңа дәрт кертеп җибәрде. Безнең янга бер солдат килеп эшебезне карап торды. Без бик тырышып эшләгән кебек күренергә маташтык. Солдат бер сүз дә әйтмәде. Ул ниндидер көй сызгыра китеп барды. Әйдә, юлыңда бул, диде минем яндагы Аксак әсир. Хәзер сызгырасың. Бисе көннәреңдә булыр әле. Аксак әсир миңа якынрак килде. Тагын сүз башлады. Син ничек уйлыйсың, диде. Сугыш беткәнче үк туган илгә кайтасы иде, дидем мин. Тик менә җай чыкмый тора әле. Монсы ичмасам сүз, диде Аксак әсир. Мин дә шулай уйлыйм. Тик менә аяк сынатыр. Ике кешегә 3 аяк җитәр, туганкай, дип мин иптәшемнең күзләренә карадым. Әле баягына бик гади булып күренгән күзләр хәзер кара күмердә янып торган чаткылар кебек ялтырыйлар иде. Синең исемең ничек, диде Аксак әсир. Николай. Минеке дә Николай. Димәк, адашлар. Шулай булып чыга, дидем мин. Кинәт тау кырыенда озын комендант һәм гражданский киемдәге тагын берничә кеше күренде. Алар арасында мине биргә эшкә җибәрүче немец та бар иде. Алар югарыдан безне күзәтеп торалар. Комендант бер кулын артка куйган, бер аягын алгарак чыгарып, як-якка карана. Коралсыз әсирләр каршында тау башына басып, ул җиңүче булып күренергә тырыша. Күрәсең, бу ахмаклыгы тумыштан килгән ахыры. Аңа бәлки бер вакыт акыл да керер, ләкин соң булыр. Николай аларга күз төшереп алды да кәйлә белән ташка китереп сукты. Ул ачулы иде. Кәйлә очыннан сибелеп киткән ут чаткылары аның үз йөрәгеннән чыгалар иде кебек. Адаш, дидем мин аңа. Ул да миңа күтәрелеп карап, адаш, диде.
Biz bir-birimizni әле хәзер генә танып алдык кебек. Йөзгә йөз карашып тордык. Ни өчендер икебез дә бер юлы елмайдык. Бәлки бу безнең күңелләрнең очрашкан чагы булгандыр. Кеше гомерендә мондый минутлар озак онытылмый. Мәкерле елмаю. Гаҗәп. Бүген лагерь коменданты елмайды. Бу аның үз гомерендә беренче мәртәбә елмаюы булмады микән? Һәр хәлдә бу безнең өчен яңалык иде. Шунсы кызык, һаман йөзен чытып, һаман кара янып йөргән кешенең елмаюы да бик сәер тоела. Андый кеше маскарадка битлек киеп килгән кебек күренә. Аның ул битлеген кинәт кенә салдырып алып, стенага элеп куярга мөмкин кебек. Моның да нәкъ шулай. Йөзенә елмаю кинәт кенә килеп чыга да, кинәт кенә югалып та китә. Ярар. Монсы хәзергә калып торсын әле. Гаҗәп дип әйтүем шул. Комендант нигә елмая икән? Бүген аның кулында таягы да юк. Тукта. Нәрсә булган бүген? Әнә вахтманнар да аспай гына киенешеп килгәннәр. Аларның да кулларында йылан кебек бөтерелә торган резин көпшәләр күренми. Булар бүген нишләп коралсызланганнар икән? Кара, әнә алар да елмаялар. Җен алыштырган диярсең үзләрен. Бакырмыйлар да. Иртүк уятып, таш казырга да алып чыкмадылар. Әллә бүген Германиядә берәр тантаналы бәйрәм көне микән? Чынлап, гаҗәп хәл ич бу. Нигә булай булды? Сәбәп нәрсәдә? Юк, алай гына да булмады әле. Безгә иртәнге ашка 500 грамм чын тәмле икмәк бирделәр. Баланд өстендә дә май күзләре җемелдәде. Кайберәүләребез үз котелокларыннан ит тиешекләрдә тоткалап алдылар. Соңыннан әле шикәрле чәй белән дә сыйладылар. Немецларның мондый яхшылыгын күреп без тәмам аптырап калдык. Гадәттәгечә, бу юлы да әлеге хәлнең сәбәпләрен эзләргә керештек. Берәүләр нигә булай койрык булгыйлар икән? Әллә Сталинградны алганнармы? Шуның тантанасын уздырмыйлар микән дип тә борчыла баштадылар. Без немецларның үз кыланмышларыннан кайбер вакыйгаларны дөп-дөрес итеп белә алайдык дип мин инде китабымның бер битендә язып узган идем. Ләкин бу юлы нинди генә уйлар уйласак та, нинди генә сәбәпләр эзләп карасак та, фикерләребез дөреслеккә туры килмәде. Панченко исән булса, бәлки ул яшәрбез, күрербез дип кенә әйтер иде. Күңеле барометр кебек бар нәрсәне сизеп торган Николай Жадан, дустымның фамилиясе Жадан иде. Тагын да уйчанрак, тагын да күңелсезрәк булып калды. Ул бер ара: кай вакытта аюны да шулай кулга ияләштерер өчен күп итеп тәмле итеп ашаталар, ә соңыннан инде биергә кушалар. Безне дә шулай биетергә теләмиләр микән булар дип уфтанып куйды. Жадан ялгышмады. Эш менә нәрсәдә икән. Төш чагындарак безне яңадан лагерь мәйданына чыгарып тездиләр. Биредә инде бик матур итеп трибунда ясалган иде. Трибунаның бер ягына өстәл һәм берничә урындык куелган. Өстәлдә кара савыты кәгазь. Икенче якта вахтманнар төзелешкән. Алар әлдән-әле капка ягына күз ташлыйлар. Аңлашылганча, безнең лагерьга ниндидер зур дәрәҗәле кеше килергә тиеш күрәсең. Без көтәбез. Үзебез туктаусыз сөйләшәбез. Кем килер икән, нәрсә әйтер икән? Менә капка ачылды. Аннан бер төркем немецлар килеп керде. Алар барысы да хәрби иде. Иң алдан кулларын як-якка бутап комендант килә. Аның белән янәшә әле безгә таныш булмаган тагын берәү. Аның өстендә өр-яңа мундир. Көмеш погоннары ялт-йолт итеп җемелди, шпоралары зыңгылдый. Ул инде шактый олы яшьтә булса да, аякларын нык, төз итеп баса. Дөресрәге, ул шулай хәрбиләрчә атларга тырыша.
Ләкин картлыкны матур кием белән генә яшереп булмый икән. Ул кеше безгә якынрак килгән саен, аның картлыгы да, хәтта бераз бөкрәйгән гәүдәсе дә ачыграк күренә бара иде. Мондый вакытта Николай сүзсез калмый иде. Ул минем җиңемнән әкрен генә тартты да, «Моның шөрәбе шактый бушаган» дип пышылдады. Ул кеше безгә тагын да якынлаша төште. Без шунда аның майор икәнен танып алдык. Арттарак тагын берничә немец вак-вагатлап бирегә таба юл тоталар. Аларның кулларында зур-зур папкалар, кайберәүләр фотоаппаратлар аскан. Менә алар трибуна янына килеп туктадылар. Ни арададыр лагерга кайтып өлгергән фельдфебель өстәл тирәсендә кайнаша башлады. Кәгазьләрне рәтләп куйды. Комендант тәрҗемәчене үз янына чакырды. Аңа нәрсәдер аңлатты. Аннан соң эре-эре атлап трибунага менеп китте. Тирә-якка текәлеп карады. Һәм яңадан теге стенага эленеп торган елмаюлы битлекне алып кигән кебек итеп көлде дә, муйнын тагын да суза төшеп: «Рус әсирләре, мин сезгә бик хөрмәтле, бик зур кунак алып килдем» диде. «Хәзер ул сезнең белән үзе сөйләшер». Әсирләр барысы да тынып калды. Безне бүген шул кадәр борчыган мәсьәлә хәзер билгеле булачак иде. Николай миңа терсәге белән төртеп алды. Әйттем ич, битәргә телиләр дип. Әнә башланды диде. Кунак үзенең авыр гәүдәсе белән баскычларны дерелдәтә трибунага күтәрелде. Аның йөзе нигәдер агарып китте. Ул авыр сулыш ала мышный башлады. Куллары белән трибуна кырыена тотынды. Безнең йөзләребезне күзәтеп чыкты. Әйтерсең, ул меңләгән кеше арасыннан үзенең танышын табырга тели иде. Ниһаять ул сүзгә кереште. «Якташларым, мин сезгә Русның атаклы генералы Власовтан зур сәлам алып килдем». Аның шулай әйтүе булды. Мәйданда бер юлы ничә мең кеше кинәт диңгез кебек дулкынланып китте. Әйтерсең, кемдер диңгезгә бик зур таш ыргыттымыни. Һәм ул таш кешеләр башыннан бәрлә төгәрәп китте шикелле. Шунда ниндидер авазлар ишетелеп калды. Николай, иммигрант, точно дип хөрмәтле кунакка ук аткан кебек итеп, ачулы күзләрен йөртеп алды. Мин инде үзем дә бу турыда шәйләп куйган идем. Мөгаен, әле 1922 елда ул Антантаның соңгы пароходына утырып, бу якларга сызган булса кирәк. Пролетариат дәүләтенең каты җәзасыннан куркып, үз илләрен ташлап качкан бу җаннар сугышка кадәр рестораннарда аш бирүче булып та, ишек ачып торучы швейцар булып та, карт хатыннарның ялчысы булып та эшләделәр. Хәтта яшерен полициянең әләкчеләре булып, хуҗаларның тәлинкәләрен яладылар. Дөресрәге, ул иммигрантлар хуҗа ташлаган сөякне кимереп көн күрделәр. Сугыш кабынып китү белән аларның күңелендә инде үлеп бара торган корт кабат селкенә башлый. Алар Гитлердан калҗа өмет итәләр. Узган заманнарын кабат искә төшерәләр һәм Совет җиренә яңадан аяк басырга әзерләнә башлыйлар. Аларның йөрәгендә кара елан инде агуын җыеп тора иде. Сугыш башланган көннәрдә үк бу иммигрантлар үләксәгә җыелган козгыннар кебек төрле илләрдән Германиягә йөгерешеп килделәр. Алар Гитлер армиясына хезмәткә керделәр һәм яңадан погонлы мундирлар киделәр, корал алдылар. Коммунизмга каршы сугышка чыктылар. Хәлләреннән килсә, алар 1917 елда җиңелгәннәр өчен халыкны нишләтеп кенә бетермәсләр иде. Бөтен Россияны канга батырып, утка ягырлар иде. Трибунага менеп кунаклаган бу хөрмәтле кунак та шул үч алырга теләүчеләрнең берсе иде. Ул инде әнә хәзер үк моннан күп еллар элек патша армиясында алынган медальләрен күкрәгенә тезеп таккан. Алар бик күп еллар кояш күрмәгәнлектән булса кирәк, инде тутыгып беткәннәр. Билгеле, бу карт кешенең үз йөрәге дә шуннан ким тутыкмаган. Ләкин ул хәзер Гитлер армиясының майоры. Син аның белән шаярма, ул әле әнә ничек сөйли. Безгә Алла коммунистларны җирдән себереп түгәргә тагын бер мөмкинлек бирде. Без бу мөмкинлектән файдаланмасак, безне тарих бер кайчан да гафу итмәс, якташлар. Менә монда, бу үлем базында этләр кебек дөмегергә теләмәсәгез, генерал Власов армиясына язылыгыз. Николай тик кенә тора белмәде. Бу юлы минем колагыма ук сузылып, әнә нинди җыр көйли, биергә әзерлән диде. Туктале, адаш, тыңлыйк әле, тагын нәрсә әйтер.
Әйтмәсә дә аңлашыла инде. Валлахи безнекеләр буларны дөмпешлиләр. Чыннан да, әгәр дошман үз дошманына мылтык бергә җыена икән, бу инде рәхәттән түгел. Бу Гитлер армиясының җимерелүе, дөресрәге батканда саламга ябышу турында безгә шатлыклы хәбәр иде. Хөрмәтле кунак безгә шул турда әле генә сөйләде түгелме? Коммунистларның гомере санаулы, дип башлады тагын майор. Аның тавышы бик тиз карлыкты. Ул ничектер стена артыннан торып, ярык аша сөйли иде кебек. Безнең Германиядә хөкүмәтебез бар, үз армиябыз бар, үз генералыбыз бар. Мин шул армияның майоры. Мин чын тәреле рус һәм сезне дә рус булырга, Аллаһка ышанырга, коммунистларга каршы мылтык алып көрәшергә чакырам. Иншалла без җиңәрбез. Майор бик арыды булса кирәк. Ул гәүдәсе белән трибуна кырыена сөялеп, кул яулыгын чыгарды да бөтен битенә каплап тирләрен сөртте. Авызын күтәреп бик тирән сулыш алды. Аннан соң тагын сөйләп китте. Онытмагыз, безнең армияда Кызыл армиядагы кебек бер пачка махоркага хезмәт итмиләр. Бездә калач ашаталар. Май, мармелад, шпик бирәләр. Менә дигән мундирга киендерәләр. Шуны да әйтим, Россияны җиңеп алгач, һәр кайсыгызга җир. Беләсезме? Җир бүлеп бирәчәкләр. Шәш, ур, яшә, рәхәтләр. Кулыгызга үзе килеп кергән бәхетне ычкындырмагыз. Соңыннан үкенерсез. Майор авыр капчык кебек трибунадан әкрен генә шуып төште дә комендант янына басып калды. Аның белән бергә килгән офицерларның берсе өстәл янына килеп зур папканы ачты. Каләм алды. Я, кем беренче? Кем языла дип кычкырды. Әсирләр арасыннан җавап бирүче булмады. Комендант: Вакыт күп түгел, ялындырмагыз диде. Әсирләр эндәшмәде. Без инде күптән Берлиндә ниндидер азат итү комитеты төзелгәнен ишеткән идек. Шулай ук Сатлыкҗан генерал Власовның Роа дигән гаскәргә әсирләрдән солдатлар җыйганын да белә идек. Алай гына түгел, бу халык дошманнары ниндидер хөкүмәт төзеп, Германия Рейхстагыннан әллә ничә миллион марка акча да алганнар икән. Бу хәбәрне лагерларда әсирләр ширканып каршыладылар. Туган илне дошман калачына алыштырган бу кара йөзләргә әсирләр үз йөрәкләрендә ачу тупладылар. Хәтта әсирләр генә түгел, гади немец кешеләре дә Гитлерның бу чарасын хупламадылар. Бер уйласаң инде, оттырылган сугышта Гитлерның үз солдатларын мыскыл итүе иде бу. Сездән эш чыкмады, менә мин русларны русның үз куллары белән суячакмын дию иде аның. Кайберәүләр инде былайга киткәч, лагерда әсирләрнең тормышы яхшырыр, аларга карата мыскыллаулар, җәзалар бетерелер дип тузга язмаганны сөйли башладылар. Кая ул яхшыру? Киресенчә, лагерда яшәү шартлары тагын да кыенлашты. Гитлер итеген ялаучы Власовка шул гына кирәкте. Ул ач әсирләрне герман салаты белән кызыктырып, үзенә гаскәр туплармын дип уйлый иде булса кирәк. Ләкин бу буш хыял булып чыкты. Җәтмәне салып карадылар, әмма балык эләкмәде. Инде дошман Мәскәү яныннан, Сталинград астыннан куылып, баш аягын сындыра-сындыра чигенгән бер вакытта, үлем белән янәшә яшәп тә, намусларын пак тоткан рус уллары бу мәкер читлегенә керерләрме соң? Шуны аңламаган генералларның һәм башка хәрби стратегларның бу ахмаклыгына һәркемнең дә исе китәрлек иде әлбәттә. Шундый көннәрдә Власов армиясе майорының лагерга килүе безнең өчен дә инде яңалык түгел иде. Әсирләр моңа каршы турыдан-туры сүз әйтүдән элек хәйлә белән эш итәргә булдылар. Яралылар үз яраларын күрсәтеп, Роа исемлегенә язылудан котылсалар, башкалар минем контузиям бар, мине үз чирем тота дип, минем үпкәләрем шешкән дип, хәтта миндә чахотка бар дип тә әйтүдән тартынып тормадылар. Менә ни өчен майор күпме тырышса да уңышсызлыкка очрады. Хәзер ул әнә лагер коменданты белән сөйләшеп тора. Вакыт-вакыт безнең сафларга кулы белән төртеп күрсәтә. Янәсе, әнә ул дуңгызлар барысы да авыру дип сылтау таба. Күрәсең, һәр комендант, сез аларны артык иркәләгәнсез. Алар изге Россия каршында үз бурычларын онытканнар. Буларга бик ныклап сабак укытырга кирәк.
Аның шулай әйтүе күренеп тора. Әнә комендант әйтәш шикелле трибунаға менеп кунды. Ул читтән караганда козыкка утыртылган чүлмәк башын як-якка боргалап алды да: "Идиотлар сез!" дип кычкырды. "Кулыгызга төшкән бәхеттән баш тартасыз. Якташыгызның изге сүзләренә колак салмадыгыз. Инде үзегезгә үпкәләгез. Без һәр хәлдә бурычлы булып калмабыз." Комендант кинәт кенә сүзеннән туктады да вахтманнарга күз ташлады. Вахтманнар дерт итеп смирно бастылар. Аннан соң комендант: "Иртәгедән башлап әсирләрнең эш көнен 2 сәгатькә арттырырга буйрык бирәм." "Тагын шуны да әйтәм", диде комендант. "Инде бу юлы безгә карап. Әсирләр бүген 3 көнлек паёкларын бер утыруда тыгындылар. Шуңа күрә аларга 3 көн буена икмәк бирелмәячәк." Николай тагын минем җиңемнән тартты. Ашаттылар ашатуын, әммә бит алмадылар бит дип, миңа үзенең кап-кара күзләре белән елмаеп карады. Мин аның йөзендә матур яктылык күрдем. Күз читләреннән нечкә генә сызыклар сызылып китте. Әйтерсең, ул кара күзләр эчендә ут кабынды да, шуннан нур чәчеп тора иде кебек. Сүз Илгизе. Безне яңадан баракларга куып керттеләр. Кич булды. Караңгы төште. Төнлә белән безнең баракларда ниндидер бер яңа тормыш башлана шикелле иде. Комендант гомумән төнлә белән лагерга кереп йөрми. Тирә-яктагы таулар өстендә ябылып торган болытлар безне шомландырмый. Без баракта түгел, һәм безне тимер чыбыклы коймаларда урап алмаган, гүя бары тик кояш байыган да төн генә булган кебек. Рәшәткәле тәрәзәләр аша безгә карап җимелдәгән ерак йолдызлар астында без үзебезне планетадагы бәхетле кешеләр итеп хис итәбез. Әле таң атканчы җирдә әллә нәрсәләр булып бетәр, һәм безгә азатлык килер кебек тоела. Шуңа күрә булса кирәк, безне бик озак йокы алмый. Безнең күзләребез дөм караңгылыкта ниндидер кояшлы, чәчәкле бакчалы дөнья күрәләр кебек. Бәлки, бу безнең туган җиребездәге балачак көннәребез, яшь вакыттагы җырлап узган гомеребез искә төшәдер. Анда бит кояшлы дөнья да, бакчалы җирләр дә, зәп-зәңгәр күзле сөекле ярлар да бар иде. Бар иде. Бу төнне безнең барак тагын да көчлерәк гөжләп торды. Һәр кемнең ачуы йөрәк ярларыннан ташып чыккан иде. Бу мыскыллауга кемнең ачуы килмәсен. Сине үз туган илеңә мылтык төзәп атырга димләсеннәр әле. Чакырсыннар әле сине дошманнар белән дус булырга. Теләсеннәр әле синең намусыңны бер кисәк икмәккә сатып алырга. Кем түзәр иде моңа? Бит бүген безне илсез, җирсез итәргә теләделәр. Безне сөйгән ярларыбыздан, хатыннарыбыздан, балаларыбыздан айырырга маташтылар. Безне немецларның дуңгыз дип тә, аңгыра дип тә, хайван дип тә атаганнары бар. Әммә туганын сатучы дигәннәре булмады. Бу үзен рус дип йөргән элеккеге патша халуя. Майор киеменә төрөнгән иске заман өрәге безне йорттан куылган этләр булырга әйдәде түгелме? Сугыш беткәнче ул түбән җан үлмәсен иде. Аның гәүдәсен дарга асылган килеш күрәсе иде. Элеккеге генерал, хәзерге Гитлер ялчысы Власов нәрсә уйлый икән? Нинди икейөзлелек. Аның тугырлыгына кем генә ышана икән? Гитлермы? Әлбәттә ышанмый. Власов модага кергән кием кебек кенә ул. Андый киемне бер-ике көн кияләр дә чүплеккә ташлыйлар. Баракта менә шул турыда сүз бара. Һәркем үзенең нәфрәтен әйтеп калырга тели. Кемдер югары нардан: "Күрәсе иде шул бәндәне. Нинди кеше икән ул", дип куйды. "Кемне?" диде аңа каршы тагын берәү. "Кемне булсын? Шул Власов дигәннәрен."
Мин егетләр аны беләм, дип сүз башлады ерак пішмақтан тагын бер әсир. Волхов фронтында ул безне оптым капчыкка салды да, үзе шул капчыкның аузын бәйләп, дошман кулына китереп тоттырды. Бу кем ул? Мин ул сволочны күрергә дә теләмәс идем. Җирәнәм мин андый кешеләрнең йөзенә карарга, диде тагын берсе. Минем белән янәшә нарда яткан Николай сүзгә катнашып китте. Шулай шул, хәзер инде теге капчык аузын шишеп, шул товарны сатарга маташа. Безнең башларны утка салмакчы, кабахат. Николай торып утырды. Мине кулы белән капшады да: "Адаш, әллә йоклыйсыңмы?" диде. "Юк, йокламыйм", дидем мин. Уйланып ятам. Нәрсә уйлыйсың? Ул Власовка ата-бабасын искә алып хат язасы иде. Син безнең намусыбызга үзеңнең пычрак кулың белән кагылма. Без синең йөзеңә төкерәбез, дип әйтәсе иде, адаш. Чыннан да, егетләр, нигә ул бәндәгә тозлап, бұрыштап язмаска, диде бер яшь кенә тавышлы әсир. Николай: "Бу идея", дип кычкырып җибәрде. Барак беразга тынып калды. Бу фикергә һәркем кушылды, күрәсең. Һәркем кыштыр-кыштыр хат язырга кереште диярсең. Тынычлыкны Николай бозды. Хатның иң беренче юлына тәлинкә тотучы Власовка дип куярга кирәк. Аннан соң, диде тагын бер әсир. Сиңа юкка гына рус исемен биргәннәр. Без тик хатыбыз башка берәүгә китмәсен дип кенә синең исемеңне телгә алабыз дияргә. Дөп-дөрес, дип кемдер бу сүзләрен раслап куйды. Тагын, диде Николай, сиңа юкка гына рус икмәген ашатканнар. Юкка гына сине анаң бишектә тирбәткән. Син ул мескен анага күпме бәхетсезлек китердең, сатлык жан, дияргә. Дөрес, диештеләр бер юлы берничә әсир. Безнең башлар сатылмый, дип тә өстәгез миннән, диде сукыр әсир. Барыбызга да имза куярга кирәк бу хатка, егетләр. Барыбызга да, диде Николай. Һәм бераз тынып торгач: "Менә дигән хат була бу. Генерал укыса, эше китә башлар", дип көлеп җибәрде. Аннан соң миңа кулы белән төртеп алды да: "Шулай бит, адаш", диде. Әлбәттә, дидем мин. Без төне буе шулай хат яздык. Һәркем берәр сүз, берәр җөмлә әйтеп торды. Инде хатның очы да булмас кебек иде. Берничә көннән соң безгә башка баракларда яшәүчеләр белән очрашырга туры килде. Шунда бер әсир булай сөйләнде. Беләсеңме, әсирләр генерал Власовка хат язганнар икән. Ну, пешергәннәр, ди, үзен, утлы табага бастырганнар. Тагын берничә атнадан соң караңгы төн уртасында баракларга вахтманнар бәреп кирде. Алар кул фонарьларын яндырып, баштан аяктан ту ясадылар. Алар билгеле теге хатны эзләделәр. Бит хат кәгазьгә язылмаган иде. Күрәсең, ул хат телдән телгә күчеп йөри торгач, үз иясенә барып җиткән. Сүз Илгизә диләр. Дөрес икән. Йөрәкләр дәвылы. Бер көнне без иртә белән йокыдан уянганда, җир өсте ап-ак иде. Ләкин кар озак ятмады. Төшкә таба бөтенләй ереп бетте. Күк йөзе ачылып китте. Кояш карады. Хәтта лагерь тирәсендәге урманда ниндидер кошлар бераз сайрашып талдылар. Кичен тагын салкын җил исте. Тагын кар явып китте. Шушы бер көн эчендә яз да, көз дә, кыш та булып алды кебек. Безгә бүген шинельләр бирделәр. Шинельләре дә нинди әле. Каз үләне кебек җете яшел. Төймәләре ак. Үзләреннән нафталин исе аңкып тора. Бөтен барак шул ис белән тулды. Мондый мундир кигәч, без бик сәер булып калдык. Яшел төс безнең булай да саргайган йөзебезгә тагын да сары төс өстәде кебек. Гәүдә озынайган, баш кечерәйгән, муеннар тагын да нечкәргән кебек булды. Иптәшем Николай Жадан уж шинелен ни өчендер иснәп карады.
Борнын жиырып, жиренген түсті жерге түкіріп қойды. Нәрсе адаш, әлі Нафталин исін яратмайсың ма? Нафталин ғана болса, әлі бір сөз әйтмәс едім. Менімше бұл шинелден өлік исі келе бұғай. Өлік исі? Мен біраз аптырап қалдым. Иптәшім әйткен сөздерінің сіріне түшірінуге тілеп, оңа қарап тұра башладым. Нәрсе аптырадың адаш, дейді Николай. Бірде искитерлік нәрсе жоқ. Бұл соғышта баштарын жоғалтқан фристарының киімі. Немістер үлген солдатны шинелінен сілкіп түшіргеннер де, өзін жерге бұтарлап тыққаннар. Шинелін бояуға маңғаннар, Нафталин сипкеннер. Хаммына енді бізге кетіріп берділер. Киіп рус әсері. Рәхатын көрдейлер бұғай. Николайның сөзі дұрыс болып шықты. Шинеллердің көбісі оннан-мұннан ғына ямалған. Қайбірлерінің ямалмай қалған тишіклері де бар. Олар снаряд яршықларының ізлері. Біз солдатлар киімдегі ол ізлеріне яқшы таныйдық. Ярар, деп қойды Николай. Шинелін тағын бір қат әйлендіріп қарады да, «Үз хуйжаңа қызмет еткенсің, енді меңа да қызметіңні көрсет», деп шинеліні үстіне киді. Түшкі таба лагерда түркім яңа әсерлер көріне башлады. Мен өзім ішлеген ауылдан қайтқан иптәшлерімді де ұшыраттым. Көресің, немес командованиесі рус әсерлеріне қарата ниндидер яңа бір шара көрге ойлайды. Язын ауылларға жиберілген әсерлер бүгін яңадан лагерға қайтарылдылар. Лагер тағын әсерлер білән толды. Ләкин бик көпләр үзләренең элеккеге дусларын, якташларын кабат очрата алмадылар. Алар я үлгәннәр, я төрмәләргә ябылганнар иде. Авыллардан кайтарылган әсирләр үзләре белән бик күп яңа хәбәрләр алып килделәр. Безнең баракка урнашкан әсирләрнең берсе булай сөйләде. Вот егетләр, сез беләсезме? Германияның хәле хөрти бит. Безнекеләр инде Польша җиренә кергән дигән хәбәрләр йөри. Бу сүзләр күңелләрне җылтып җибәрде. Адашның да йөзе яктырып китте. Ул миңа карап елмайды да, «Ну, молодец, безнекеләр», диде. Теге әсир сүзен дәвам итте. Тагын диде ул, сезгә әйтим. Безнең хөкүмәт Германия башлыкларына бик шәп нота биргән ди. Нәрсә язган икән дип кемдер кычкырып ук җибәрде. Нотада безнең хөкүмәт әйткән ди. Әгәр дә мәгәр дигән ди, сез безнең әсирләрне ач тотасыз икән, газаплыйсыз икән, аның өчен сезгә башыгыз белән җавап биргә туры киләчәк дигән ди. Вот шәп әйткән дип бер әсир нардан идәнгә сикереп төште. Сикереп төште дә бүреген салып аяк астына атып берде. Эх, җегетләр, биеп җибәрәсе иде дә, гармон юк, жалко дип пышынып куйды. Югыйсә баринины басып күрсәтәсе иде үзегезгә. Бас алсаң ярыйла дип кемдер көлеп куйды. Ансын күрер идек әле. Заманында без биеп грамота алган кеше дип әсир үзе җырлап, үзе бии башлады. Без кул чабырга керештек. Тукта, диде безгә шатлык хәбәрен сөйләүче әсир. Гармон дисеңме? Бездә ансыда бар аның. Ул кесәсеннән кечкенә генә авыз гармоны чыгарды һәм урыныннан торып, барини көенә уйнап җибәрде. Биюче әсир дәртләнеп бер-ике генә әйләнде дә җиргә чүгәләде. Башым әйләнә. Булмый икән, диде. Йөзе агарып китте. Ул йөрәк турысына кулын куеп, башын түбән иде. Аш кешегә бию бармый ул, диде югары нардан берәү. Алайса, давай җырлагыз, диде гармончы. Һәм үзе ниндидер бер моңлы көйне уйный башлады. Бу көйне беренче мәртәбә генә ишетүем иде. Ләкин әсирләр арасында аны белүчеләр табылды. Бер яшь кенә әсир шул көйгә җыр башлап җибәрде. Гармун, гармун сөйлә миңа, нигә моңлы тавышың? Җаныема хат язарга кайдан алыйм кавырсын? Кавырсын кош канатында, җаныем бик еракта. Миңа кемне яратырга? Башым йөри чит якта. Бу җырның соңгы юлларын хәтерләмим инде. Шулай да ул җыр әле бүген дә минем күңелемне дулкынландыра. Бәлки ул җырны сагышлы әсир үзе уйлап чыгарган булгандыр. Сөйгән ярны сагыну кешене шагыйрь итә диләр. Бу җырны без бик тиз утып алдык. Инде берничә минуттан соң бөтен барак җырга кушылды. Бу минутта һәркем үзенең сөйгәнен уйлый.
туган илен сагынып искә төшерә. Күрәм, әсирләрнең күзләре янып ялтырый. Алар барысы да каядыр еракка караганнар. Әйтерсең анда туган якларыбыз күренеп тора иде. Җыр тынды. Гармунчы гармунын уч төбенә куеп, аңа карады да, үзе кичкенә генә, тавышы ярыйсы чыга диде. Шулай да безнең тулы гармунына җитми инде малайлар. Эх, булсын иде баян. Менә мин сезне җырлатыр идем дип, гармунчы бераз мактанып талды. Хәер, оста гармунчы өчен бу мактану түгел иде. Оста гармунчы кемне җырлатмый да, кемне елатмый. Гармунчы тагын сөйләп китте. Менә шулай, дуслар. Безне авыллардан юкка гына кайтармадылар. Минем уемча, диде гармунчы, немецлар Франциядә кыл өстендә генә торалар. Бер француз әсире әйткән иде. Тиздән Франциягә десант төшерәләр дигән иде. Бу дөрес булып чыгарга охшый. Бусы безнең өчен яңа түгел иде. Лагерда бу турыда күптән сөйләшеп йөриләр. Хәтта безнең лагер урнашкан җиргә дә десант төшерелү көтелә дигән хәбәрләр ишетелә иде. Баракта чын мәгънәсендә бәйрәм булды. Николай Жадан әкрен генә нардан төште. Гармунчы янына килеп, син, дускай, интернационалны уйный беләсеңме, диде. Нигә белмәскә дип, гармунчы һич көттермичә интернационал көен уйный да башлады. Николай Жадан тамагын кырып алды да, «Вставай, проклятием заклейменный!» дип сузып җибәрде. Аның артыннан тагын берничә кеше кушылды. Инде берничә минуттан бөтен барак аякка басып, бер тавыштан халыкара гимнны җырларга киреште. Бу һич көтмәгәндә, хәтта уйламаганда үзеннән үзе килеп чыкты. Йөрәкләргә җыелган ачу инде күптән тышка актарылып чыгарга ашкына иде. Һәм менә хәзер ул ачу ташкан кебек җыр булып агыла. Барак тәрәзәләре дер селкенә, ә җыр һаман күтәрелә бара. Әйтерсең, менә хәзер бу көчле җыр барак түбәләрен кайрып ташлар кебек иде. Кемдер киләләр дип кычкырды һәм үзе кулы белән тәрәзәдән тышка таба күрсәтә башлады. Без кинәт тынып калдык. Лагерь ишек алдында немец солдатлары баракларга таба йөгерешеп киләләр иде. Тыңлагыз, диде тагын кемдер. Күрше баракларда да интернационал җыры ишетелә. Анда да безгә кушылып җырлыйлар. Николай Жадан бер кулын югары күтәрде. Ахырына кадәр дип кычкырды да тагын интернационалны башлады. Тагын баракта гимн яңгырады. Немец солдатлары атылып баракка килеп керделәр. Алар үз йөзләрен күрсәләр, үзләре дә куркып калырлык иде. Күзләре урыныннан атылып чыгарга тора диярсең. Алар барак буенча әсирләрне төрткәләп, суккалап, әрле-бирле йөри башладылар. Йөзләрен кызыл куык кебек күпертеп, бар тавышларына акырынырга тотындылар. Ләкин җыр тукталмады. Киресенчә, ул тагын да көчлерәк булып яңгырады. Бийек гимнның соңгы сүзләрен җырлаганда кайберләребезнең йөзеннән кан ага иде. Моңа беркем дә зарланмады. Чөнки бу немец солдатлары белән сугыштагы кебек очрашу булды. Һәм без үзебезне көрәштә җиңгән кебек хис иттек. Баракка комендант белән тәрҗемәче килеп керде. Без инде урыннарыбызга урнашкан идек. Гадәт буенча бер солдат «Ахтунг» дип кычкырды. Ләкин бер генә әсир дә үз урыныннан тормады. Солдатлар комендант янына килеп бастылар. Алар этләр кебек хуҗаларының күзләренә карап, аның сүзен көтеп тора башладылар. Комендант тәрҗемәчегә нәрсәдер мыгырданды. Тәрҗемәче нигәдер елмаеп куйды. Аннан соң ул: «Сезгә бүгендә, иртәгә дә ашарга бирелмәс», диде. «Германиядә интернационалны җырлау тыела». Без эндәшмәдек. Нәрсә сөйләшергә соң фашистлар белән? Солдатлар баракны бикләп чыгып киттеләр. Николай Жадан үз урынына килеп утырды. Күкрәк бушап калды. «Ну, шәп булды да соң, адаш», диде. Кинәт бөтен лагерны сискәндереп сиреналарга тотынды. Аннары көчле гөрелләү ишетелде. Без тәрәзәләргә ябырылдык. Күктә төркем бомбовозлар оча. Алар күп, өзлексез үтеп торалар. Бер әсир аларны сонарга киреште, ләкин бик тиз буталды. Чөнки бомбовозлар төрле яктан очалар. Киң күк йөзендә аларга урын тар иде кебек. Сиреналар туктаусыз улый.
Әйтерсең, бүтін Германия өзінің соңғы сулыш алдынан үкіріп елый, сықырайды. Николай Жадан: «Шол керек сізге, ләғінәтләр», деп йодрыкларын қысты. Самолетлар ұшқан якка муйнын суза-суза қарады. Гуя ул үзе дә алар белән бергә очарга теләйде. «Карагыз, карале, әнә тегеләрнең канатларында кызыл йолдыз. Безнекеләр, безнекеләр», дип берәсе тәрәзәне ватып чыгардай булып, ашкынып кычкыра башлады. Кемдер: «Ура! Ура!» дип тавыш салды. Аның артыннан без дә: «Ура! Ура!» дип кычкырыштык. Барак гөр килеп торды. Әгәр хәзер немецның йөзенә карап: «Кая соң сезнең мактаулы мессерларыгыз? Нигә алар һавага күтәрелми? Нигә зенит тупларыгыз эндәшми? Койрыкларыгызны кыстыгызмы? Куак астына пысып кына ятасызмы? Мактанчыклар», дип әйтсәң, фашист нишләр иде икән? Кинәт тирә-якларда җир тетрәгән кебек булып китте. «Шәп булды», диде бер әсир. «Молодцы», диде Николай Жадан. Һәм минем җилкәмә дусларча сугып алды. Аннан соң ул арлы-бирле каранып, кемнедер эзли башлады. «Эй, гармунчы, давай барыны көйін. Бүген бездә бәйрәм», диде. Тагын берничә атна узды. Германиядә инде кыш чын-чынлап башланды. Дөрес, биредә бездәге шикелле салкын түгел, ләкин җепшек. Шуңа күрә мондый кыш тагын да салкынрак тоела. Безнең күбебезнең тәненә чуан чыкты. Грипп авыруы күпләрне аяктан йыкты. Бер көнне иртүк безне лагерь ишек алдына чыгарып тезделәр. Барыбызга да номерларыбызны күрсәтергә куштылар. Аннары тагын тентү ясадылар. Соңыннан 100 кешене санап, безне төркемнәргә бүлделәр. Һәм шул ук көнне ябык машиналарга утыртып, каядыр алып киттеләр. Олы юлга чыккач, машиналар төрлесе төрле тарафка юнәлделәр. Без шактый узак бардык. Николай Жадан да минем белән бергә иде. Кичкә таба безнең машиналар ниндидер бик зур авылга килеп керделәр. Биредә безне поляк әсирләре белән янәшә лагерьга урнаштырдылар. Безне һәр көнне урманга агач әзерләргә йөртәләр. Ярый әле бу узакка бармады. Әгәр безгә шунда озаграк эшләргә туры килсә, белмим. Мин бүген бу юлларны язып утыра алыр идемме? Күз алдыгызга китерегез. Шыксыз урман, кар, салкын. Безнең өстә юка гына шинельләр. Куллары ялангач, муеннар ачык. Агачлардан кыйылган кар куенга тула. Аякларда агач башмаклар. Карга баскан саен таеп китәбез. Безнең бер ишләребез агач аудара. Бер ишләребез ауган агачны кискәли. Кайберләребез шул киселгән агачларны юл буена ташый. Немец солдатлары безне һаман күзәтеп торалар. «Шнайль, арбайт шнайль», дип кычкыралар. Көче бетеп калган әсирләргә юри авыррак агачларны күтәрергә кушалар. Без кичен йокларга ятканда иртә белән уянмаска, бу кояшны да, җирне дә артык күрмәскә теләйдек. Ләкин күңел турында ниндидер бер көч саклана. Кемдер колакка пышылдап кына: «Түз, түз, вакыт килер, бу газаплардан котылырсың», дип әйтә иде кебек. Николай Жаданга тагы да кыйнрак булды. Ул яралы аягы белән чак-чак кына басып йөри. Кулындагы ярасы да ачыла башлады. Без көннәр аз гына җылыту белән качарга карар иттек. Ни булса шул булыр, диде минем адаш, ләкин артык түзәр хәл юк. Ичмасам, иректе атып үтерсеннәр. Булай корт кебек кәкрәйеп катасым килми. Бер көнне безне тагын машиналарга утыртып алып киттеләр. Ярты көн барганнан соң без Майн елгасы ярына килеп туктадык. Биредә яр буенда баржалар тезелеп тора иде. Аннан соң безне тагын каядыр алып киттеләр. Бу юлы инде ниндидер бер шәһәргә китереп төшерделәр. Биредә безне бушап калган тәрәзәсез бинага урнаштырдылар. Икенче көнне безне шәһәргә алып чыктылар. Без өчәр тезелешеп урамнар буйлап киттек. Безнең кулларда көрәкләр, ломнар. Күрәсең, безне шәһәр урамнарын чистартырга алып баралар иде. Шәһәр күптән түгел генә бомбага тотылган. Җимерелмәгән йортлар бик сирәк күренә. Өйләр таш таулар кебек, бергә өелешеп, Мисыр пирамидаларына охшап калганнар. Урамнарда төрле йорт җиһазлары аунап ята. Савыт-сабаның исәбе-хисабы юк. Кыскасы, шәһәр бөтенләй җимерелгән иде. Кайбер йортлар өстеннән әле һаман төтен пыскып тора. Шәһәрдә кешеләр күзгә бик сирәк чалына.
Минем адаш шатлыгыннан нишләргә белми. Әллә мине суқыр дип белә инде, һаман миңа кулы белән төртә. Кара әле, кара адаш, вот нишләткәннәр буларны, молодцы дип кычкырып сөйли. Күрәм инде адаш, күрәм. Күзләрем исән дим мин аңа. Юк, син яхшылап кара, исеңдә калдыр. Туган илеңә кайткач сөйләрсең. Мондый хәлләрне һәр вакытта күреп булмый. Бу бит фашизмның үлеме. Беләсеңме син шуны, адаш? Без фашизмның соңгы тапкыр жан бирүен карап торган шаһитлар, беләсеңме? Беләм, адаш. Белсәң, нигә бер нәрсә дә сөйләшмисең? Мин уйлыйм, адаш. Нәрсә уйлыйсың? Исән-сау кайтсам, биредә күргәннәрем турында китап язар идем дип уйлыйм. Яшьләргә бер сабак булыр иде дим. Менә бу иде, дип Николай минем җилкәмә кагып җибәрде. Аннары күзләремә текәлеп карады да, әллә син язучымы диде. Атаклы түгел. Шулай да бераз язганым бар. Кара нинди эчкерле икәнсең син, җен. Инде күпме бергә яшибез, үзең турында бер сүз дә әйткәнең юк. Николай Жаданның бераз хәтере калды. Йөзендә шуны сизеп алдым. Күрәсең, ул миңа ышанмый икән дип уйлады булса кирәк. Ә син миңа үзең турында нәрсә сөйләгәнең бар? Мин нәрсә сөйлим соң? Мин командир, Брест крепостендә сугыштым, яраланып әсир булдым, шул, беләсең килсә бел, дип Николай уялган бала кебек кирфекләрен түбән төшерде. Син үзеңдә каты серле икәнсең, дидем мин аңа. Әлегә кадәр миңа кем икәнеңне әйтмәгәнсең, ә? Николай эндәшмәде. Ул ничектер уңайсызланыбрак калды бугай. Аны бу хәлдән коткарырга теләп, сүз башламакчы идем, адашым миннән дә сизгеррәк булып чыкты. Язарга кирәк. Язарга, диде ул. Фашизмның кем икәнен бөтен дөнья белсен. Николай бераз уйлап торды. Китабың чыккач, миңа җибәрерсеңме, диде. Әлбәттә. Кара, онытма, адаш. Üçüncü fau. Шәһәрдән чыгарак без бер күпер янына килеп җиттек. Күпернең бирге башы җимерелгән. Аргы якта юл буена тезелгән машиналар, төркем кешеләр күренә. Парлап җигелгән атлар күпер янына ук килеп туктаганнар. Арбаларга, машиналарга өй җиһазлары төялгән. Алар өстендә карт әбиләр, ап-пак чәчле бабайлар утыра. Нәрсә булган дип без башта аптырап калдык. Ләкин эш бик тиз аңлашылды. Немецлар шулай үз шәһәрләрен, үз авылларын ташлап, башларын сындыра качып баралар. Димәк, теге яктан фронт якынлаша. Германия җиренә сугыш дулкыны актарылып килә. Сәгать узган саен бөек рейх җире тарая бара. Ут буҗрасы кысылып бара. Шуңа немецлар адашкан көтү кебек үз җирләрендә урын таба алмыйча мөгрәп чабышалар. Менә алар җимерек күпер янына килеп өелгәннәр. Николай Жадан тәмам турайып китте. Йөзе яшәргән кебек булды. Ул тагын миңа кулы белән төртеп алды. Бу юлы инде мин үзем күрәм дип әйтергә ашыктым. Менә, диде Николай, синең язылачак китабыңның соңгы бите шушы булыр. Нигә соңгы бите дип сорадым мин. Чөнки бу фашистларның җирдә соңгы көннәре. Аккан кан, түгелгән яш өчен үч алу сәгате якынлаша. Эх, малай, бер генә көнгә булса да дошманнан соңрак үләсе иде. Бер генә көнгә булса да. Бер генә көнгә булса да тагын мылтык алып дошманның бусагасыннан өненә керәсе иде.
Николай жадан сөзінен туктап қалды. Мен аңа бұрылып қарадым. Аның yüzі жидди һәм уйшан иде. Булмаш шул, туйны инде бізден башка уздырлар, dedi ул, авыр күрсенеп. Мен эндәшмәдем. Адашның сүзләре бик дөрес иде. Безгә күпернең җимерелеп төшкән урынына ташлар һәм балчык салырга куштылар. Теге ярдагы кешеләр арасында мылтык тоткан карт корылар буталып йөриләр. Үзләре муеннарын сузып-сузып һавага карап алалар. Һавадан һөҗүм көтәләр бугай. Бер әсир аларга күз төшереп алды да, "Татал сугыш солдатлары, сакаллы гүләйтерлар", дип көлеп куйды. "Булар белән ерак барырсың инде", диде тагын берәү. Шуны әйтергә кирәк, сугышның соңгы елларында Германия тылында яшь солдатлар бөтенләй күренмәс булдылар. Гитлер тоталь сугыш игълан иткәннән соң яшьләр фронтка китеп беткәннәр булса кирәк. Хәзер Германия урамнарында бөкрәйеп беткән картлар мылтык тотып йөри башладылар. Бу Гитлерның үзе әйтмешли иң соңгы батальоны иде. Без эшкә керештек. Узак та үтмәде, безнең янга поляк, француз әсирләрен куып китерделәр. 5-6 сәгать буена ярты мең кеше күпер астына таш ташлап торды. Су икенче ярга күтәрелеп ага башлады. Гүя ул каядыр качырга тели иде. Күпернең җимерек урыны тигезләнде. Һәм шуны гына көтеп торган кешеләр, арбалар, машиналар бер-берсен иткәләп-төрткәләп бер юлы күпергә ыргылдылар. Күпер гөрелдәп китте. Безне яңадан машиналарга утыртып, тагын билгесез юл белән алып киттеләр. Әйдә, безгә хәзер барбыр. Кая гына алып китсәләр дә, без артык борчылмыйбыз. Иң соңгысы безне бер урманга кертеп пулеметтан атып үтерүләре мөмкин иде. Ләкин фашизмны бу коткарып кала алмас. Аның хәзер үз башы үстендә хаклык кылычы күтәрелгән. Иптәшләрнең күңеле шат. Алар украинча да, русча да җырлап алалар. Күрәсең, бу күпердәге ыгы-зыгы аларны дәртләндергән. Ачлык онытылды кебек. Безне саклап йөртүче немец солдатлары әллә нигә аз сөйләүчән булып калдылар. Алар хәзер кычкырып җикеренсәләр дә, кул күтәрүдән тыела башладылар. Соңгы айларда булган хәлләр аларның да кулларын кыскартты. Хәтта кайбер солдатлар безнең белән тәмәкеләрен уртаклаша башладылар. Николай бу үзгәрешне тиз сизеп алды. Койрыкларын бутый башладылар, сизәләр, этләр. Безне тагын бер авылда лагерга урнаштырдылар. Элек биредә француз әсирләре яшәгән. Аларны моннан 10 көнлек икенче җиргә күчергәннәр. Бу авылның исеме Люзавец иде. Безне бер кая да чыгармый яткырдылар. Ашарга бәрәңге һәм шалканга бирәләр. Аның да күбесе бозык һәм ышыган була. Без хәзер үзебездә икмәк ашамыйбыз. Икмәк юк диләр. Бәлки, бу дөрес тә булгандыр. Чөнки Германия әлегә кадәр башка илләрне талап, шул илләр икмәген үз солдатларына ашатып сугышты. Хәзер инде аны ул җирләрдән бәреп чыгардылар. Германия хәзер төпсез көймәгә утырды. Шуның өстенә һәр көнне, һәр төнне Германия шәһәрләренә меңләгән бомба төшеп тора. Германия яна иде. Немецлар үз язмышларының иртәгә нинди буласын яхшы төшенәләр. Немец халкы күптән Гитлерга ышанычын югалтты. Ләкин сугыш һаман дәвам итә әле. Фашистлар иң соңгы көчләрен җыялар. Алар әле саламга тотынып булса да яшәргә телиләр. Елан да бит шулай уртала йөзелеп ташлагач та һаман кыймылдый, һаман чыгарга башын суза. Бер көнне безгә яңа солдат килде. Яше 50ләрдән узган. Без аңа 6 күз дигән кушамат тактык. Чөнки ул бер юлы 2 кат күзле киеп йөри. Күзлекләрен салса бөтенләй күрми. Нәкъ сукыр кебек кармалана башлый. Менә шул солдат беренче көнне үк безнең баракка кереп тәмәкеләште. Аннары үзе турында сөйләргә кереште. Ул укытучы икән. Картаеп барган көнемдә кулыма менә нәрсә тоттырдылар дип, ул үзенең мылтыгына ачу белән карап алды. Миңа хәзер таянып йөргә таяк кирәк иде, диде. Без аның сүзләренә ышандык. Балалар укытып гомер иткән кеше өчен сугыш әлбәттә җирәнгеч нәрсә иде. Ул үзен безнең алда акларга тырышкан кебек, мин сугышны башламадым дип борчылып сөйләшә. Аның куллары калтырый, кашлары сикереп китә. Әйтерсең, аның бөтен тәне буйлап электр тогы йөрий иде. Без беренче мәртәбә немец солдаты белән шулай сүзгә кердек. Һәм билгеле,
biz сугыш турында кайбер хәбәрләр белеп калырга телидек. Бер әсир солдатка сорау бирде. Сугыш кайчан бетәр дип уйлыйсың диде. Солдат тиз генә җавап бирмәде. Ул иң элек ишек янына килеп, ишек алдына күз ташлады. Күрәсең, ул башкалардан курка иде. Сугыш узакка бармас. Хәзер Германия армиясында 3-нче номерлы фау бар диде. Без шаккатып куркышып калдык. Без белә идек, моннан ел ярым элек Германиядә 1-нче номерлы фау турында бик шапырынып сөйләгәннәр иде. Ул 1-нче номерлы фау Франция җиреннән Ла-Манш бугазы аша Лондонга төшеп ярыла торган очкыч снаряд иде. Хәтта аның Лондонга төшеп шартлауларын радио аша бөтен Германияга тапшырып торганнар иде. Соңга таба тагы да көчлерәк 2-нче номерлы фау чыккан дип мактандылар. Монсы янәсе Лондонның җирдә изен дә калдырмас дигәннәр иде. 3-нче фау турында безнең ишеткәнебез юк иде әле. Бу безне чынлап уйга калдырды. Без бер-беребезгә аптырашып караштык. Солдат моны сизеп алды. 3-нче номерлы фаул беләсезме нинди диде. Белмибез диештек без. Солдат тагын ишеккә барып тирә-якны карап килде. Ул мылтыгын аяклары арасына кыстырды да 2 кулын югары күтәрде. Менә бу 3-нче номерлы фау була диде. Без көлеп җибәрдек. Солдат үзе дә кәефләнеп елмайды. Бу немец халкы уйлап чыгарган бер мәзәк иде әлбәттә. Ләкин аңарда дөрестлек чагыла. Чөнки немец солдатларына мылтыкларын ташлап, Совет армиясе каршында кул күтәрер көннәр якынлашып килә иде инде. Тургайлар сайраганда. Без әле һаман Люзавес авылындагы лагерда яшибез. Безнең лагерь авыл читендә генә. Биредән кырлар, урманнар күренеп тора. Яз җитеп килә. Кар күптән эреп бетте. Көн урталарында шактый кызу була башлады. Без иртән үк барактан тышка чыгабыз да, кояшта җылынып, тирә-якларга карап утырабыз. Урманнар өстендә җиңел генә зәңгәр томан күпереп тора. Кырларда яшел палас җәелеп ята. Яшел палас өстендә урны белән кара ямау кебек сукаланган җирләр күренә. Яз җиле безгә яшь үлән исен алып килә. Биектә тургайлар сайрый. Алар гел бер урында гына тирбәлеп торалар. Әйтерсең шул кечкенә генә кошчыкларны да аякларыннан күзгә күренми торган җипләр белән җиргә бәйләп куйганнар. Һәм алар нәни канатлары белән очып талпыналар, ләкин җипне үзә алмыйлар кебек. Мин бер генә минутка күзләремне йомам да уйга биреләм. Тургайлар җыры безнең туган якларда да язын шулай күңелле ишетелә. Әмма бездәге яз бөтенләй башка була шул. Биредә язның килгәнен сизми дә каласың. Кайчан кар эрегәндә, кайчан сулар аккан. Кыш җылы булганга күрә ахыры биредә яз да күренмичә генә, мыштым гына килә. Ә безнең якның кышын әйтсәң дә була. Эх, бездәге кыш. Күк йөзе зәп-зәңгәр, һавага таш бәрсәң, шул зәңгәр күк шыңлап китәр кебек. Җирдәге кар шикәрдән дә аграк, мамыктан да йомшаграк. Шундый салкын була бездә. Урманнарда агачлар шартлый. Елгаларда боз ярыла. Морҗалардан чыккан төтен көмеш багана кебек күккә туп-туры сузылып менә. Ә кояш шул көмеш багана башына кидереп куйган алтын түбәтәй сыман күренә. Инде яз килсә дә килә, түзеп кенә тор. Бездәге яз үзенең шау-шуы белән бөтен дөньяны уятып җибәрә. Тау башларыннан гөрләүкләр чылтырап төшә. Яз ташкыннары ярлардан ташып тулы бага, күперләрне алып китә. Болыннарны су баса. Кай вакытта ярдагы агачларның башлары гына күренеп кала. Эх, бездәге яз кайда ул?
Bu ağır yazmış menim яшьлегimni qurutsa da, oyoqlarim yurmas bo'lib qolsa da, men shu yozni ko'rir uchungina da, yoz toshqinlarining jirini eshittirishingina da, tug'an elime yerdan gavdam bilan sho'shib qaytar edim. Suyaklarimni tug'an yerime berir uchungina da, men qaytar edim. Menim shulay o'ylanib uzoq o'tirasim kela. Ko'kda uchgan turg'aylarning birsi bo'lib, tug'an yurtim ochib ketasim kela. Akringina ko'zlarimni ocham. Tira-yog'ima uftanib qarayim. Ana tiginda manda ikshar bo'lib menim iptashlarim o'tira. Ular ko'zga ko'rinib qortaydilar. Ana barak bo'yinda bir asir narsadir yasab matasha. Ul tigi ko'pdan tanish Tambov yigiti. Birinchi qat ko'rganda ul hali qop-qora shashli edi. Hozir uning shashlari butunlay og'argan. Ul ko'p сөйләшмей, hatto menim uning zo'rlanganini da eshitganim yo'q. Balki shunga ko'ra uning ko'kragida qayg'u tog'ida kuchliroq dirlidir. Shunga ko'ra uning shashlari shulay tez og'argandir. Tishqa chiqmagan sog'ish yurakni tog'indan nig'roq sızlatadilar. Uning ko'kragi ishga botib qolgan. Mong'ayin tiran jiyirchiqlar chuvarlagan. Kiyim osha suyaklari toyak kibik turtib tura. Qo'llari uzun, barmoqlari nishka. Bilmem, uning suyakkagina qolgan gavdasida nishik turmush sunmida nishik yuragi to'xtab qolmay. Ul o'zi o'lim turida o'ylab qaraymi ekansan? Menimcha yo'qdir. Alla endi bu yozmishidan zo'rlanmishagina ularga tilaymi? Olay desang to'g'ri kelmay. Chunki endi o'limine ishongan kishi uning kibik tirik harakatchan bo'lmay. Onday kishi boshini iyib tikkina munglanib o'tirishan bo'la. Ul hech munglanmay, hamon Tambov taqmoqlarini jirlay. Anlari u birda tik turmay. Әлі ko'pdan tugilgina o'rmonga ishga borgan yerdan nechkagina shibiqlar jiyib olib qaytdi. Alardan bir kunni bek matur karzin urdi. Yangi yil bayramida ishine konfet solib, bolalarga bo'lak etib berilib karzin bo'ldi ul. Shul karzinni nemis soldati bek yaratib, "Gut" dedi de olib chiqib ketdi. Asirning isi ketmadi. Ul bari qo'lingina silkib qoldi. Yanasi ko'rganing ko'rmaganing shul bo'lsin. Bir vaqtni shul asir eshik oldidan jiz kupsha topib olgan edi. Shul jiz kupshadan bek matur baldaqlar yasadi. Baldaqlari da nindiyali oltin kibik yaltirab turalar. Ondan so'ng ul qo'yandir bir og'ash kesagi topib oldi. Moңardan narsa yasar ekan endi bu degan edik, bir necha soatdan asir bizga bek matur qish ko'rsatdi. G'ajoyib edi bu. Hech bir qodaqsiz nisiz, jilimsiz, minadigan qish yasagan. Qish qo'noqlarini jayib, boshini yuqori so'zib ushib ketarga tolpinib tura. Aytirsin ulag'ash qish tutqinning o'zini erikka chaqira. Angarda ustaning o'z ko'nglindagi tilagi gavdalangan edi ko'rasin. Mana hozir ul qura yasab o'tira. Ko'rasin yozaning da hislarini uyatgan. Alla endi bu turg'aylar jirin tinglab, ulda qurayda o'ynarga jiyinami? Men shulay Tambov yigitining ungan qo'llarini suqlanib o'tiram. Ul esa boshini tubaniganda o'zi yasagan paka bilan bek tirishib toyoq yuna. Qo'yshaq barmoq yuzi bilan toyoqni ishqab jibara. Anga qarasang, yurak nishiktir tinchlanib qo'ya. Aytirsin dunyoda so'g'ish da yo'q, qayg'u da yo'q shekilli. Shunday tinch kishi edi ul yigit. Ajadan Nikolay menim bilan yanasha o'tirganda sholbarini yomab matasha. Sizasing modash dey ul o'zi. Ko'zlarin qisa ko'kka qaray. Turg'aylar sayri biddi. Ayi, turg'aylar sayri. Alar bizni erikka chaqira. Bizga qo'sharga kerak. Jadan shul turda isga tushira. Xayr, shu turunda uy menim o'zimda ertadan olib kechga qadar ting'iliq bermay. Kunlar jilingan sayin erikka oshqinu hissi orta bora. Nikolayning bu haqda birgina kunida aytmisha qolgani yo'q. Qo'y vaqtda ul hatto qizib ketdi. Narsa kutamiz? Alla nemislar lager qopqalarini ochib bizni chiqarib jibarlar deb bilasingmi dey? Shindan da odash haqli. Narsa kutabizsin? Narsa kutabizsin biz? Durus. Qo'shar uchun joyli bir moment kerak. Ul moment bo'lmasa ishlarga. Shul lagerda ulargami? Alla fashistlarning cheginganda bizni ota buturlarini ko'targanmi? Jadan shularni ko'z oldina keltirib meni oshiqtira. Hozir ul tamam dardlanib ketdi. Menim oyoq yarasi butunlay tuzaldi odash. Vallahi, bir da o'rtmay ol.
Сизем, достан өзің күчлі етіп көрсәтіргә тілей. Янәсе, қорықма, мен юлда арып қалмам. Мен аңа қарап ирексізден күліп қоям. Юләрсін дейм. Мен әлі өзім қорқып тұрам. Юлға шыққаш, сенің арттан жетіп болармы дейм. Ақса көп йөрий дип юққа гына әйтмиләрдер дейм. Адаш балалар кебек кычкырып көлә. Сен хитрый татар инде. Ишек алдында солдатлар күренде. Алар ашыга-ашыга лагерь капкасын ачтылар. Лагерьга берничә ябык машина килеп керде. Машиналардан берәм-берәм әсирләр төшә башлады. Алар арасында безнең танышлар да очрады. Тиз арада без сөйләшеп киттек. Бу әсирләр моннан 200-250 километр ераклыктагы бер шәһәр лагерында яшәгәннәр. Аларны да эшкә йөрткәннәр. Ләкин соңгы вакытларда Франциягә десант төшерелгән. Һәм союзниклар армиясе Герман җиренә аяк басып килә дигән хәбәр таралган. Германия хәрби командованиесе әсирләрне фронт сызыгына якын урыннардан үзәккә таба озата башлаган. Без моны үзебез дә сизенә идек. Бары шуңа күрә генә безне концлагерлардан төркемнәргә бүлеп, урманнарга, башка шәһәрләргә тарата башладылар. Чөнки десант төшерелсә, лагердагы күп меңләгән әсирләр союзниклар ягында калачаклар һәм кулларына мылтык бирелү белән үк каты үч алырга әзер торучы көчле армия булып, немецларга каршы басачаклар. Фашистлар шуңардан куркалар иде. Димәк, озакламый безне биредән тагын каядыр күчерәчәкләр. Чөнки яңа килгән әсирләрнең хәбәренә караганда, фронт бирегә таба якынлаша икән. Бәлки, фашистлар хәзер безнең барыбызны да моңарчы үтереп бетерә алмауларына үкенәләрдер. Ләкин үтерергә хәзер дә соң түгел әле. Алар бу явызлыкны бер төндә эшли алалар. Моның өчен баракларга агулы газ җибәрү яки лагерьга ут төртү җитә. Ул хакта безнең ишеткәнебез бар иде. Соңыннан без Горделегин дигән шәһәрдә янып беткән шундый лагерьне үз күзебез белән күрдек. Биредә әсир совет офицерлары булган. Бу мәкерле язмышта күпләрне бары совет армиясының тиз һөҗүм итеп килүе генә коткарып калды. Шулай итеп, безнең лагерьга китерелгән иптәшләр безгә күп кенә яңа хәбәрләр сөйләделәр. Безне барыннан да бигрәк немец армиясының чигенүе шатландырды. Шуны әйтергә кирәк, немец армиясе чигенү дигән сүзне кулланырга хурлана иде. Алар бу сүз урынына фронтны тигезләү дигән бер термин уйлап чыгардылар. Менә хәзер фронтны тигезли алар үз җирләренә үк кайтып керделәр. Хәзер инде кая барырга? Германия бөтен яктан камалган. Алдагы дошманнан артка таба чигенсә, арттагы дошманга якынлаша. Кыскасы, немец армиясының ике аягы да капканга эләкте. Моны чигенү дип тә, фронтны тигезләү дип тә әйтеп булмый. Бу туп-туры утка керү һәм теләсә нинди юлда немец армиясын бары упкынга гына илтә иде. Бу хәбәрләр качу теләген тагын да ныгыта төште. Шулай да бу җиңел түгел иде. Немец солдатлары безне нык күзәтәләр. Алар хәзер үзләре дә шикләнәләр булса кирәк. Шуңа күрә хәзер барак эчендә дә сакчылар куела башлады. Мин заманында бер тапкыр качып тотылган кеше. Тимер чыбыклы койма аша чыгып китү, ул әле иреккә таба беренче адым гына. Койма аркылы чыккач кая барырга? Менә шул турыда уйлап җиткермәвем аркасында миңа күп газап күргә туры килде. Бик кыйммәткә төште ул көннәр. Бу юлы андый хатаны ясарга һич ярамый. Хәер, инде бу юлы хаталанырга да туры килмәс. Безне тотсалар, шунда ук атып үтерәчәкләр. Гитлерның шул турыдагы приказлары шәһәр коймаларында, мәйданнарда күптән элеп тора. Гитлер бер үтерелгән әсир башына 100 марка акча вәгъдә иткән. Күрәсең, кеше башы фюрер өчен шуннан да артык тормаган. Без Жадан Николай белән шул хакта озак сөйләштек. Ләкин безнең теләкләр моңа карап сүнмәде. Һәм без менә нинди карарга килдек. Мөмкинлек булды исә, бер нәрсә уйлап тормыйча качарга. Урманда яшеренеп, фронтның бире килеп җитүен көтәргә. Соңыннан үзебезнең армияга кушылырга. Бу әлбәттә әйтергә генә җиңел. Алда безне нинди язмыш көтә? Без аны күз алдына да китерә алмый идек. Бер көнне иртән Германия күге яңадан гөрли башлады. Иң элек түбәннән генә истребительләр узды. Аларның канатларына инглиз билгесе төшерелгән иде. Шуннан соң биектә, зәңгәр күктә, көмеш сыртларын ялтыратып, авыр бомбовозлар күренде.
Берничә сәгать буена тирә-яктагы шәһәрләр өстендә бомбалар шартлаган тавышлар ишетелеп торды. Берничә бомба без торган авыл янына да төште. Берсе лагерьга бик якын туры килде. Аның җиле барак түбәсен алып ташлады. Солдатлар ашыга-ашыга үзләре яшәгән бина тәрәзәсеннән безнең лагерьга пулемет төзәп куйдылар. Әгәр шул ыгы-зыгы вакытында кача башласак, безне пулеметтан атачаклар иде. Ләкин эш аңа барып җитмәде. Һава тынычланды. Бомбовозлар каядыр китеп югалдылар. Жадан Николай тагын да рухлана төште. Ул үзенең гадәтенчә миңа кулы белән төртеп алды да: "Һөҗүмгә әзерләнәләр, адаш, сизәсеңме?" диде. Кичкырын еракта туп аткан тавышлар ишетелә башлады. Бу әлбәттә фронтның бирегә таба якынлашуы турында хәбәр иде. Төн уртасында безнең лагерь капкасы янына машиналар килеп туктады. Шунда ук немец солдатларының кычкырып үзара сөйләшкән тавышлары ишетелде. Жадан Николай минем кулагыма пышылдап: "Мөгаен, безне алып китәргә җыйналар", диде. Кинәт ишекләр ачылды. Баракка солдатлар килеп керде. Алар: "Торыгыз, барыгыз да урамга чыгыгыз", дип кычкыра безне ашыктыра башладылар. Качар өчен бу иң җайлы минут иде. Әйе, бары минут кына иде. Мин Жаданның кулынан тотып алдым да ишеккә таба атладым. Жадан эшне сизеп алды. Без иң беренче булып урамга чыктык. Төн шактый караңгы иде. Ишек төбендә 6 күзле солдат безне 1-2 дип санап калды. Без башта машиналарга таба атлаган булдык. Аз гына ераклаша төшкәч, кире барак ягына таба борылдык та стена буена ятып, шуыша лагерь артына таба киттек. Бәлки чыннан да бары бер генә минут узгандыр. Без барактан шактый ераклашып өлгердек. Икебез дә аяк үрә турып, кыр буйлап йөгердек. Әле лагерьдан бик ерак булмасак та, безне төн үз кочагына алып өлгерде. Туктадык. Җиргә чүгәләп лагерьга таба карый башладык. Анда немец солдатларының кычкырып сөйләшкән тавышлары ишетелә. Күрәсең, әсирләрне машиналарга утыртып маташалар иде алар. Жадан минем кулымны тотып кысты. "Рәхмәт, адаш. Ярый әле үзеңнән калдырмадың", диде. Аның тавышы дулкынланган. Менә елап җибәрер кебек иде. "Нәрсә син матур кыз кебек кәнфитләнәсең? Әллә туган өеңә кайтып җиттем дип уйлыйсыңмы?" дип мин адашны бераз ачуланып талдым. Ләкин мин үземдә шулай дулкынланган идем. Яшьлегебезне талап калган тимер чыбыклы упкыннан без әле бары 300-400 метр ераклыкта гына торсак та, йөрәк үзен иректә сизә иде. Хәзер без анда кабат кайтмабыз. Ләкин шатланырга иртә әле. Без әле һаман яшәү белән үлем арасында. Язмыш кайсы якта калыр? Безне тормышмы, әллә үлемме үзенә тартып алыр? Ансын алдан күреп әйтергә мөмкин түгел иде. Кинәт җирдә дып-дып иткән тавыш ишетелеп китте. Без тагын да иелә төшеп, тавыш килгән якка таба карадык. Лагерь ягыннан безгә таба бер шәүлә кызу йөгереп килә иде. Кем? Безне куып килүче солдатмы? Тануы кыен. Әгәр чыннан да солдат булса, безгә торып йөгерергә һич ярамый. Чөнки ул безнең аяк тавышларын ишетәчәк. Автомат пулесе безне тиз куып җитәчәк иде. Жадан читкәрәк барып җиргә ятты. Әгәр солдат булса, алга җибәреп, без аңа арттан ташланырга уйладык. Менә бу кырда, менә бу төндә дошман белән безнең иң соңгы очрашуыбыз менә шушында булырга тиеш иде. Шәүлә якынлашты. Ул безне күрми. Иелеп карый. Тагын йөгерә. Ул нәкъ минем янымнан гына узды. Мин аны танып алдым. Бу качып баручы әсир иде. Мин аңа әкрен генә "Тукта" дип эндәштем. Без очраштык. Бу атаклы кул устасы Тамбов егете Сережа булып чыкты. Без 3 качкын бергә җыелдык. "Я", диде Сережа. "Кая барабыз? Сезнең план ничек?" "Тукта, егет, кызма", дип Жадан нәрсәдер әйтергә уйлаган иде. Нәкъ шул вакыт лагерь ягыннан кул фонарьлары яктысы күренде. Кайсыдыр солдат безнең исемнәрне кычкыра. Димәк, безнең качканны сизеп алганнар. Фонарь яктысы безнең якка таба килә башлады. Без урыныбыздан кузгалып икенче якка таба атлап киттек. Кинәт автоматтан аткан тавышлар ишетелде. Без җиргә яттык. Ләкин солдатлар белеп атмыйлар. Карашкы булып күренгән һәрбер куакка пуля җибәрәләр. Күрәсең, безне шунда качып яталар дип уйлыйлар. Автомат тавышлары тынды. Фонарьлар сүнде.
Лагерь янында машиналар гүрлей башлады. Ұзақта өтмәді, машиналар қозғалды. Біраздан аларның тавышлары бүтінләй тынды. Киттеләр, дейді Жадан. Хәйерле юл, дидім мин. Ни әйтсәң дә, ул машиналарда тотқынлыкта безнең бәхетсезлекне бергә бүлешкән дусларыбыз иде. Кем белсен, бәлки бу иң соңгы аерылышудыр. Бәлки, аннан соң без бүтән очрашмабыз. Әйе, дуслар белән аерылышу авыр. Без 3 качкын ят ил кырында басып калдык. Озакламый таң ата башлады. Безгә ят кешеләр күзеннән яшеренергә кирәк иде. Урманга кирип уяздырга кирәк дип, Жадан безне ашыктыра башлады. Урманга? Әллә саташасыңмы, диде Сережа. Биредәге урманнарда кеше түгел, куян да качып яши алмый. Алайса кая барабыз соң, диде Жадан борчылып. Борчылмаслыкта түгел иде. Сережа дөрес әйтә. Германиядә урманнар кичкенә, анда качып тору хәтер. Ләкин яланкырда да калып булмый ич. Шунда минем башыма яңа бер уй килде. Туктагыз, дидем мин. Әгәр без авылга кире кайтып, берәр бай йортының сарай шарлагына менеп кунакласак, ничек булыр микән? Мин дә нәкъ шулай уйлаган идем, дип Сережа минем фикерне куәтләде. Мин Жаданның икеләнеп торуын күрдем. Ашчылык күпчелеккә буйсына, әйдә адаш, киттек, дидем. Без авылның икенче ягына әйләнеп чыктык. Байлар өен таный идек инде без. 2-3 катлы, бийек түбәле андый өй сарайлары белән әллә кайдан күренеп тора. Бу авылда без ул йортларны лагерьда торып та күргән идек. Мыштым гына авылга таба атладык. Менә бер бакча кыймасы буена килеп туктадык. Бакчаның аргы башында зур бер сарай күренә. Шуңа янәшә 3 катлы өй. Ишек алдында тынлык. Тик алма агачларында гына ниндидер кошлар безне сизеп булса кирәк, төн йокларыннан уянып, пырылдап очып киттеләр. Я, нишлибез, диде Сережа. Разведка ясарга кирәк, дидем мин. Үзем барам дип, Сережа кечкенә генә җил капкадан бакчага кирип китте. Ул тиз борылып килде. Сарай бикле, ләкин ишеге астыннан эчкә шуышып керергә мөмкин, диде. Без тын гына Сережа артыннан киттек. Бәхеткә этләре юк икән. Сарайга җитәрәк, тагын биек таш кыйма күренде. Асы ишек алдын айырып тора икән. Моны күреп без бераз тынычлана төштек. Ишек алдында хәзер берәр кеше булса да, безне күрмәячәк. Сарайга кирдек. Караңгы. Бер нәрсә дә күренми. Бераз көтик, яктырсын. Юкса берәр нәрсәгә бәрелеп, тавыш чыгаруыбыз бар, диде Жадан. Бусы бик вакытында әйтелгән кисәтү иде. Сарайда нәрсә булмаска мөмкин. Гадәттә немецлар мондый сарайларда җир эшкәртү коралларын саклыйлар. Аларда тимер калай җитәрлек. Берәрсенә ялгыш кына килеп бәрелсәң дә, чаң суккан кебек тавыш чыгачак. Менә таң сызылды. Сарайның кечкенә генә тәрәзәләреннән иртәнге яктылык бөркелде. Жадан дөрес сизенгән икән. Сарайда чыннан да кыр машиналары тезелеп тора. Бер почмакта баскыч. Шул баскыч буйлап икенче катка күтәрелдек. Монда сугылмаган бодай көлтәләре йөлеп куелган. Әнә тагын баскыч, 3нче катка мендек. Биредә сугылган салам түбәгә кадәр тутырылган иде. Без мәче кебек тырмаша-тырмаша шул салам өстенә мендек. Мин бик җайлы урынга туры килдем. Жадан белән Сережа салам эченә батып, бөтенләй күренмәс булдылар. Аларны табар өчен хәзер бөтен саламны актарырга кирәк булыр иде. Сарайда тынлык урнашты. Бераздан соң салам арасыннан иптәшләремнең тыныч сулауларын ишетә башладым. Күрәсең, алар йокыга китеп өлгерделәр. Кояш чыкты. Аның ук шикелле очлы нурлары чирәп ярыклары аша битемә килеп бәрелде. Шул кояш нурларында миллионлаган тузан бөртекләре инҗеләр кебек ялтырап очалар. Әкрен генә түбәдәге бер чирәпне күтәрдем. Без урнашкан йорт нәкъ олы урам чатында икән. Биредән бөтен авыл күренә. Авыл йокыдан уянып кына килә. Урамнарда кешеләр күренгәләп китә. Алар каядыр ашыгалар, йөгерешәләр. Мин чирәпне тагын да күтәрә төштем. Әнә инде безнең лагерьда күренә. Анда хәзер беркем дә юк. Капкалары ачык. Ул ташландык бинага охшап калган. Кинәт ишек алдында бер немецның карлыккан тавышы ишетелде. Мин сулышымны күкрәгемә җыеп тынып калдым. Жадан бу тавышны ишеткән булса кирәк. Саламны шатырдатып өскә күтәрелә башлады. Аның башы калкып чыгу белән мин аңа йодрык күрсәттем.
Ул тузанга буялып беткән йөзен миңа күрсәтергә теләгән кебек, күзләрен бер ачып, бер йомды да кире салам арасына чумды. Мин ирексездән көлеп җибәрә яздым. Баягы карлыккан тавыш хәзер инде ялгыз түгел. Йортта хатын-кызлар да сөйләшә. Мин түбәнең икенче ягыннан ишек алдын күзәтә башладым. Анда карт кына бер немец арба тәгәрмәчләрен майлап маташа. Менә ул нәрсәдер кычкырып әйтте. Өйдән ашыга-ашыга ике хатын чыгып, чемоданнарын арбага урнаштыра башладылар. Нәкъ шул чакта ишек алдында ап-ак чәчле карчык күренде. Ул калтыранган куллары белән арбадагы чемоданнарны алырга сузылды. Үзе елый-елый, ай Аллам дип кабатлый иде. Арба янында торучы карт аңа кычкырынды. Ләкин карчык һаман тыңламагач, карт аны төртеп җибәрде. Карчык чак кына егылмый калды. Һәм арбага куелган чемоданнарга карап торды да, кулын селтәп өйгә кереп китте. Бу нәрсә дип уйладым мин. Аңлавымча, бу йортның хуҗасы фронттан ераграк качып китәргә җыена иде. Ләкин карчыкның ил җирен ташлап китәсе килми күрәсең. Кинәт урам яктан машиналар гөрли башлады. Шул якка күз салдым. Анда йөк машиналары уза. Аларга немец байларының йорт җиһазлары төялгән. Кайберләренә хатын-кызлар, балалар утырган. Аларның йөзләре күңелсез. Тагын салам шытырдады. Бу юлы инде салам арасыннан озын муйнын сузып Сережа килеп чыкты. Ул күзләрен леп-леп иттерде дә пышылдап: "Нәрсә бар?" диде. "Пачалар, табаннары гына ялтырый", дидем мин аңа. Сережа ак тешләрен күрсәтеп елмайды да аска төшеп китте. "Ах, җен баласы", дип мин аның артыннан карап калдым. Мин тагын урамга күз салдым. Хәзер инде юлдан француз әсирләрен куып баралар иде. Аннан соң тагын ниндидер хәрби кешеләр уздылар. Минем күз алдымнан бөтен Германия уза кебек. Әйтерсең, мине язмыш үзе шулай югарыга менгереп утыртты да: "Кара, күр, синең каршыңнан тарих уза. Кайчан булса да кешеләр синнән бу турыда сорарлар, син аларга чәчмәй-түкми сөйләп бирерсең", дип әйтә иде. Һәм мин менә хәзер үземнең тыныч бүлмәмдә шул көннәрне сезгә сөйләп утырам, дусларым. Минем тәрәзәм каршында Зифа каен басып тора. Аңа карыйм да, минем күкрәгемдә ниндидер бер моң уяна. Нигә болай икән? Бу каенны мин инде күрмәм дип уйлаган идем. Каен җил искәндә үзенең нечкә генә ботаклары белән минем өстәлемә сузыла. Һәм ефәк кебек бер яфрагын минем кәгазем өстенә ташлый. Ә мин язам. Без немец сарайында 4 төн, 5 көн, бер йотым су да капмыйча азатлык көннәрен көтеп яттык. Жадан да, Сережа да салам астында артык ята алмыйча чыгып утырдылар. Анда сулыш алырга да бик авыр иде. Аларның күзләре зурайып калган, борыннары нечкәреп киткән. Ачлык каныбызның соңгы тамчыларын сура иде. Вакыт-вакыт Сережа утырган җиреннән кинәт кенә салам өстенә авып китә. Күзләрен йома. Бердә селкенми ята. Мин куркып калам. Әллә үлдеме дип аны төрткәли башлыйм. Ул яңадан уяна. Башым әйләнә дип күзләрен уа. "Эх, бер генә телем икмәк булсын иде", ди Жадан. "Су булса да ярар иде", ди Сережа. Ни эшләргә? 5 көн узды. Ә фронт һаман якынлашмый. Хәзер инде урамда качып баручы олаучылар да күренми. Юл тынды. Ә чемоданнар төялгән арба әле һаман ишек алдында тора иде. Әллә фронтны туктаттылар микән, ди Жадан. "Сугышта төрле хәлләр була, адаш. Син ничек уйлыйсың, ади?" Мин башымны чайкыйм. "Юкла, фронт туктаган булса, әфәнделәр качар идеме", дим. Ләкин үземдә әллә нигә шикләнеп куям. Без тагын бер төн көтәргә булдык. Соңгы төн ел кебек тоелды. Безне инде йокы алмый иде. Таң алдыннан самолет тавышлары ишетелә башлады. Алар авыл өстеннән түбәнгенә очып үттеләр. Берсе безнең сарайга канаты белән кагылып китте кебек. Бу безгә рух кертеп җибәрде. "Әһә", дип тә куйдык. Тыныч кына яткан Сережа да бер селкенеп алды. Ишек алдында тагын теге картның тавышы ишетелде. Ул сарайны ачып, түбән катта нәрсәдер эшләде дә, бу юлы инде ишекләрне бикләмичә үк чыгып китте. Без шул чакта үлекләр кебек сулыш та алмыйча тынып тордык. Инде яктырып килә. Мин түбә ярыгыннан тагын ишек алдына карадым. Анда арбага пар ат җигелгән иде инде. Озак та узмады, олауга 2 хатын һәм теге карт чыгып утырдылар. Арба кузгалды. Алар киткәч, бераздан теге әби ишек алдына чыкты.
Ул тиле кеше кебек ишек алды буенча ай Аллам дип арлы-бирле йөри башлады. Көтмәгәндә авыл янында гына бер артлы берничә туп шартлады. Аннары пулемет аткан тавышлар ишетелде. Без инде өчебез дә түбәдәге чирәпне күтәреп авылны күзәтеп тора башладык. Кинәт өйләрнең тәрәзәләреннән җиргә кадәр ак тасмалар салынып төште. Аха, биреләсезме дип Жадан бөтен көченә кычкырды. Юләр, кычкырма дип мин аңа әйтергә генә уйлаган идем. Ул бөтен көче белән түбә чирәпләрен ишеп төшерде. Ә Сережа, без азат дип кычкырды. Урам башында корыч адымы белән җирне тетрәтеп килгән кызыл байраклы танк күренде. Мин Жаданның җилкәсенә кулымны салдым. Аны үземә якынрак тартып алдым да: "Ядаш, бәлки бүгенге көн минем китапның соңгы бите булып язылыр" дидем. Жадан яшь тулган күзләре белән миңа карады. Әйе, бу безнең газаплы көннәр турындагы хикәянең соңгы бите булыр, адаш. Жадан бераз уйга калып торды. Аннары күк йөзенә елмаеп карады да: "Тургайлар турында язарга онытма. Тыңлалы, ничек күңелле җырлыйлар" диде. Әйе, иркен зәңгәр күктә тургайлар сайрыйлар. Алар кешелекнең явызлыкны җиңеп чыккан шатлыклы җиңү язын котлыйлар иде. Истәлекле багана янында. Мен 1945 елның азагы иде. Поезд мине Мәскәүгә китереп төшерде. Вагоннан чыгып, перрон ташына аяк баскач, мин йокыдан уянып киткән шикелле булдым. Гүя бик матур төш күреп килә идем дә, хәзер шул төшем кинәт өңгә әйләнде кебек. Әле күптәнме мин ят илдә, тимер чыбыклар белән уралган лагерда, тормыш белән үлем арасында кысылып калган идем. Үләм дисәм, үлә алмадым. Яшим дисәм, яши алмадым. Кеше язмышында моннан да авыррак хәл бармы? Туган ил бик еракта иде. Мин инде ак каеннар үскән туган якларымны, яшел урманлы идел ярларын күрә алмам дигән идем. Минутларым түгел, сулышларым да санаулы иде минем. Төнлә белән адашкан кеше казык йолдызга карый. Мин дә шул йолдызга карап, туган илемне сагына идем. Хәзер минем турыда ялтырап янган шул йолдыз минем илем өстендә дә балкып тора бит дип уйлыйдым. Бүген мин туган илемдә, туган башкала җиренә басып торам. Ватан мине үзенең канаты астына алды. Мин яшәүгә кайттым. Шатлыгым! Сине нинди сүзләр белән генә әйтергә соң? Әгәр дөньядагы иң матур, иң хуш исле чәчәкләрдән сүзләр ясап булса, андый сүзләр дә бу минутта минем бәхетемне аңлатыр өчен ярамаслар иде. Юк, алтыннан да, җәүһәр ташларыннан да ул сүзләрне ясап булмас. Мин тирә-якка сукланып карыйм. Яңа гына явып киткән кар күзләремне чагылдыра. Хәтта шушы салкын кар да миңа ләззәт бирә. Мондый ак, мондый йомшак карны инде ничә еллар күргәнем юк иде минем. И туган ил. Ят җирдә синең җилләрең дә, бураннарың да, болытларың да өзелеп сагындыра икән. Мәскәү өстендә иртәнге зәңгәр рәшә йөзә. Шәһәр әле тын. Шул тынлыктан башкала тирән уйга калган кебек күренә. Кешеләр әле йоклыйлар. Алар бүген тыныч. Аларны хәзер сугыш дәһшәте борчымый. Мин башымны югары күтәрәм. Еракта завод мурҗалары күк йөзенә ак төтеннәре белән челтәр сырлыйлар.
Ул заводларда бәлки машиналар ясыйлардыр, бәлки ефәк тукыйлардыр, бәлки курчаклар эшлиләрдер. Анда хезмәт җиргә байлык иҗат итә. Тыныч тормыш алга, киләчәккә атлый. Һәм шәһәр өстендә, тыныч өйләр өстендә, шушы заводлар өстендә мәгърур Кремль йолдызлары балкып тора. Мин үзем дә сизмәстән тирән сулыш алып, Мәскәү, Мәскәү дим. Күрәсең, шул сүздәдер минем барлык шатлыгым. Без ятлар илендә шул сүзне күңелебездә анабыз исеме белән янәшә йөрттек. Кояш чыкканда да, ай караганда да яшь тулган күзләребез белән, өмет белән янган йөрәкләребез белән Мәскәү ягына омтыла идек. Мәскәү. Ул дөньяның киң океаннары аша, биек таулар аркылы иң ерак атауларга кадәр күренә. Авыр минутларда кем генә ул сүзне үзенең намазы итеп кабатламады. Мәскәү. Мәскәү. Бу минутта мин тагын да матуррак, тагын да җылырак сүзне таба алмыйм. Әйе, мин туган илемә кайттым. Күпме дусларым минем ят илләрдә билгесез каберләргә күмелеп калдылар. Аларның исемнәре минем күңелемдә тирән язылган. Сез минем белән бергә, минем уйларымда гомер итәрсез. Мин сезне һәр көнне сагынырмын. Сезне искә алып сөйләрмен. Кемдә кем сезнең инҗе кебек саф намусыгызга таш атарга теләсә, мин аның алдына үз күкрәгемне куярмын. Һәм ул таш миңа килеп бәрелер дә кире үз хуҗасына кайтыр. Бәлки, кайчанда булса бер шәһәрнең зур мәйданына сугышта билгесез югалган солдатларга мәрмәр таштан биек һәйкәл куелыр. Ватан сезне онытмас, дусларым. Мин шулай уйлана Мәскәү урамнары буйлап атлыйм. Ә урамда солдатлар. Алар шат. Барысы да үз туган якларына кайтып баралар. Мин дә алар белән бергә барам. Аякларым җирне сизми. Мин дә туган җирләремә тизрәк кайтып җитәргә ашкынам. Башкаланың Казан вокзалы. Шушы кызыл таш бинага карап, исәнме җаным дип әйтәсе килде минем. Бу вокзалның мине үз гомеремдә ничә кат узатканы, ничә кат каршы алганы бар. Сугышка киткәндә дә үзенең балкып янган утлары белән, паровоз тавышлары белән ул мине ерак һәм авыр юлга озатып калган иде. Менә хәзер мин аңа яңадан карап торам. Бу авыр елларда таш бина да картайган кебек күренә. Аның стеналарындагы сырлары карт кеше йөзендәге җыерчыклар шикелле күңелгә ниндидер уй салалар. Шулай да ул элеккечә үк горур һәм матур. Мин вокзал эченә кердем. Гүя туган ягыма капка ачтым. Вокзал тәрәзәсеннән карасам, минем туган йортым күренер кебек иде. Биредән өйгә юл якын. Бик якын ич. Кояш чыгып бәлки батарга да өлгермәс. Мин кызым белән, хатыным белән, дус ишләрем белән күрешермен. И бәхет. Сине күрер көннәрем дә бар икән. Вокзалда солдатлар. Вокзал гөр килеп тора. Монда шатлык та, шау-шу да, җыр да бергә кушылган. Әйтерсең кайдадыр ташкын туа да, менә бу биек стеналы залларга сыеша алмыйча иреккә чыгарга ашкына. Мин дә шул ташкын дулкыннарында бер кечкенә генә йомычка кебек йөзәм. Мин солдатларның йөзләренә тутырып карыйм. Алар нинди көләч. Аларның йөзләреннән сугыш сөреме киткән иде. Алар пөхтә һәм җыйнак итеп киенгәннәр. Алар горурлар да, матурлар да. Мин беләм, ул солдатларның тәннәрендә яралар да бар. Шуңа күрә күкрәкләрендә ялтыраган орденнар аларга бик килешеп тора. Алар мактанырга да хаклы бүген. Авыр көрәштә дошманны җиңгән өчен ил үзенең улларын хөрмәт итә. Солдатлар. Сез нинди бәхетлеләр дип әйтәсем килә минем. Әйе, сез бәхетлеләр дә, батырлар да солдатлар. Мин бүгенге шатлыгым өчен, бүгенге көннәрем өчен сезгә гомергә бурычлымын. Сез барысыз генә тоткыннарның лагерь капкаларын ватып ачтыгыз һәм безне коткарырга килгән юлда күпме корбаннар бирдегез.
Күпме газаплар аша кичтегез сез, солдатлар. Минем азатлыгым өчен инде бу җиңү. Рәхмәт сезгә, солдатлар. Минем ярам да юк. Орденым да юк. Мин сездән көнләшмим, солдатлар. Мин үз язмышымны каргыйм. Миңа сезнең алда оят кебек. Беләм, сез мине читкә какмассыз. Әгәр мин сезгә үз язмышымны сөйләп бирсәм, сез мине кызганырсыз. Ләкин миңа аңардан җиңел булмас. Юк, җиңел булмас. Бары йөрәк кенә сызланып калыр. Ни эшлим соң, солдатлар? Сезне туган йортыгыз капкасы төбендә аналарыгыз, туганнарыгыз колач җәеп каршы алырлар. Озак еллар буе көткән газиз аналарыгыз бу шатлыктан рәхәтләнеп еларлар. Хатыннарыгыз сезнең күкрәкләрегезгә башларын куеп иркәләнерләр. Балаларыгыз кошчыклар кебек сезнең җилкәгезгә үк менеп кунарлар. Биек җиңү белән котларлар. Бу көнне йорт гөр килеп торыр. Мин туганнарыма, дусларыма ничек күреним? Әгәр нәни кызым, әти, орденың кайда дип сораса, мин аңа ничек җавап бирермен? Дусларым, әллә син сугыштан куркып, куак ышыгында посып яттыңмы дисәләр, мин ничек түзәрмен? Ләкин мин беркемнән дә йөземне яшермим. Карагыз, солдатлар, минем күзләремә, сез минем сагышымны аңларсыз. Мин тоткынлыктан кайтып киләм. Миңа пуля да тимәде. Ләкин минем йөрәгем яраланды. Ул яра мәңге төзәлмәс. Фашизм минем яшь гомеремне алып калды. Ләкин туган илемә булган мәхәббәтемнең бер генә тамчысында фашизм минем йөрәгемнән саркыта алмады. Мин тоткынлыкта үз туган илемне тагын да ныграк сөяргә өйрәндем. Минем күкрәгем дошманга нәфрәт белән тулды. Мин шул нәфрәттән фашизмга, аның токымнарына утлы уклар ясап атармын. Мин сугыштан соң да фашизм белән көрәштә солдат булып кайтам. Миңа бу көрәштән демобилизация юк. Моның өчен әле озак яшисе килә. Сезнең белән бергә җиңү тантанасының шәрабын эчәсе килә, солдатлар. Мин шулай вокзал буйлап атлый перронга чыкканымны сизми дә калганмын. Бирдә солдатлар. Поезд халык диңгезенә батып калган. Вагоннар инде шыгырым тулы. Ләкин мин вагонга утырга ашыкмыйм. Мөмкин булса, мин вагон түбәсендә генә, бер үзем генә барыр идем. Вагонда солдатлар белән бергә барга уңайсыз кебек миңа. Вагонда солдатлар үзара сугышта күргән хәлләре турында сөйләрләр. Бу узган авыр көннәр хакында һәр кемнең кызыклы истәлеге бар. Мин нәрсә сөйләрмен? Әйе, мин дә сөйләрмен. Ләкин ул кызык булмас. Бәлки кайберәүләр ышанмаслар да. Юк, миңа вагонда барга ярамый. Иң соңгысы җәяү барга. Ләкин җәяү кайтырга минем көчем җитмәс. Кинәт куркыныч уй килә. Әгәр авырып китсәм, өйгә кайтып җитәм дигәндә генә үлеп китсәм, бу бик үкенечле булыр иде. Мин поезд яны буйлап йөгерә барам. Кемнәрдер мине төртә. Кемнәрдер миндә төрткәләп һаман алга ашкынам. Менә мин паровоз янына килеп чыктым. Поезд инде кузгалырга җыена. Морҗасыннан фу-фу итеп пар чыгып тора. Карт машинист тәрәзәдән башын суза кемнедер күзәтә. Аннан соң ул сәгатенә карап алды. Поезд китәргә бәлки берничә генә минут калгандыр. Мин машинистка эндәштем. Иптәш машинист, мине үзегез белән Казанга кадәр алып бармассызмы дидем. Башта машинист минем сүзләремне аңламаган кебек. Аннан соң ул саргылт очлы мыекларын сикертеп көлеп җибәрде дә, "Сез ничәү соң?" диде. Үзем генә абый дип мин шатлана аңа җавап бирергә ашыктым. Мөгаен, рәтчыга дип уйладым. Машинист майланып беткән бүреген арткарак күтәреп куйды да, кулы белән перрон ягына төртеп күрсәтте. Мин аңладым. Машинист биредә бер син генә түгел, меңнәр, миллионнар сез дип әйтергә теләде. Янәсе,
Нешегенде мен барыгызын да паровозга утыртыйм. Бу әлбәттә дөрес иде. Мин паровоз тәгәрмәчләренә карадым. Ни өчендер мин алардан көнләшеп куйдым. Тәгәрмәчләргә ичмәсәм рәхәт. Тәгәри дә тәгәри генә алар. Кайда гына булмыйлар алар. Менә тиздән алар кузгалып китәрләр. Казанга да барып җитәрләр. Кире дә әйләнеп кайтырлар. Машинист үзенең шактый калын тавышы белән минем уйларымны бүлде. Ашыкма, солдат. 5 ел көткәнне бер генә көн түзәрсең әле. Соңгы поезд түгел ич. Бүген булмаса иртәгә Казанга кайтырсың, диде дә тәрәзәдән башын алды. Мин паровозның икенче ягына әйләнеп чыктым. Кинәт минем күзләрем тендер артындагы урындык шикелле басмага төште. Хәтта аның тоткасы да бар иде. Нәкъ шул минутта паровоз кычкыртты һәм аксыл-пар чыгарып кузгала да башлады. Мин күп уйлап тормадым. Тоттым да шул тендер басмасына сикереп мендем дә җайлап кына утырдым. Инде ярты сәгатьтән соң Мәскәү читендәге йортлар күздән югалып калдылар. Поезд үзенең барышын һаман тизләтә. Әйтерсең, ул җил белән куыша иде. Бәлки шатлыктандыр, мин һава салкынлыгын сизми идем әле. Ләкин тора-бара декабрь җиле минем куйныма ук керә башлады. Гүя ул җил үзе дә өшегән һәм минем куйныма кереп җылынырга тели иде. Мин бүрегемне тагын да ныграк басып кидем. Шинель якаларын күтәрдем. Тик менә кулларга суык һаман үтә бара. Мин реминемне салып, аны тендер тоткасы аша уздырып, үземне паровозга бәйләп куйдым. Хәзер инде кулларны куенга тыгып, җылыта-җылыта да барырга мөмкин иде. Мин бераз тынычландым. Ниндидер бер станциядә паровоз алышынды. Бу миңа бик шәп булды. Мин вокзалга кереп җылынып чыктым. Тагын әле бер төн барасы бар иде. Яңа паровоз килде. Хәзер инде мин машинисттан сорап тормадым. Поезд кузгалганда гына иске урыныма менеп утырдым. Киттек. Төнлә белән җил көчәйде. Биткә бәреп кар ява башлады. Суык сөякләргә үтә. Мин üşим. Ә алда юл ерак әле. Шулай да ярты юлда төшеп каласым килмәде минем. Бер станциядә поезд туктады. Машинист факел тотып, паровоздан төште дә тәгәрмәчләрне карап йөри башлады. Мин аңа күренмәскә тырыштым. Машинист факелны нәкъ минем йөзем алдына ук китереп яктыртты да, «Ах, син шайтан!» дип, шинель чабуымнан тартып җиргә төшерде. «Бу ни эшләвең, ә? Мәче кебек катып үләргә телисеңме, ә? 5 ел буена сине сугыш газаплары туйдырмаган, күрәсең», дип ул мине каты гына орыша башлады. Ләкин минем аңа нәрсә булса әйтергә көчем калмаган иде инде. Минем тешләрем тешкә бәрелә, ә үзем дер-дер калтырыйм. 5 ел буена сугышта йөреп исән калгансың. Инде поезд астында сытылып үләргә телисеңме, ә? Дурак, дип, машинист минем күзләремә текәлеп карады. Белмим, ни өчендер аның үз тавышы да дулкынлана, һәм ул инде әкрен генә, «Катып беткәнсең, булай ярамый улым», диде. Аннары ул мине култыклап, паровоз ишек алдына китерде. «Игнат! Игнат!» диде ул кемгәдер. Паровоз тәрәзәсеннән яшь кенә егет башын сузды. «Ал шуны, тавык кебек калтырый, бераз җылынсын», диде машинист. Мин көчкә генә паровозга күтәрелдем. Игнат мине каршы алды. Битемә кайнар һава килеп бәрелде. Мин бер читкә чүгәләп утырдым. «Кая барасың?» диде Игнат. «Казанга». Игнат тагын нәрсәдер сорашты. Ләкин мин җылы паровоз эчендә бөтенләй ереп киттем. Тәнем әлсерәде. Башым авырайган кебек булды. Кинәт Игнат паровоз миченең капкачын ачып җибәрде. Мин анда алтын кисәкләре кебек ялтырап янган утларны күрдем. Хәзер мин үзем дә шул мич эчендә калдым кебек. Ләкин мин янмыйм. Миңа рәхәт кенә. Тагын нәрсәләр булгандыр, хәтерләмим. Мине йокы үз кочагына алды. Кинәт кемдер мине төртеп уятты. «Тор, солдат, Казанга җиттек», диде. Мин бик җитез аякларыма бастым. «Чынлапмы?» дип сорадым һәм паровоз ишегеннән башымны суздым. Күз алдымда Казан вокзалы күренеп тора иде. «Исәнме, туган җир? Мин кайттым. Исәнмесез, кешеләр, агачлар, ташлар, утлар, барыгыз да исәнме?»
Мин ашыга-ашыга шәһәргә чыктым. Менә вокзал каршындагы таныш түгәрәк бакча. Менә таныш тирәкләр ак мамык кебек карга төренеп утыралар. Алар шул ак шәлләр астында миңа шатланып карыйлар кебек. Миңа кайсы урамнан китәргә соң? Минем хәзер бер юлы барлык урамнарны, барча йортларны күреп узасым килә. Мин нишләргә дә белмим. Ни өчендер бакча тирәсендә һаман әйләнеп йөрим. Мин нәрсәдер эшләргә тиеш идем кебек. Менә хәзер шул эшемне оныттым шикелле. Шәһәргә кереп киттем. Әле иртә. Шәһәр йоклый иде. Мин ашыкмыйм. Һәр йортның капкасын күзәтеп узам. Мин бу минутларда үземнең кайчандыр шушы урамнарда йөргән чакларымны хәтерлим. Ул вакытлар искә төшә барган саен миңа күңелле була бара. Гүя узган газаплар минем йөрәгемнән кителеп төшәләр кебек. Менә мин Татарстан урамына килеп чыктым. Менә ул таныш электростанция. Менә ул Тукай торган йорт. Әнә зур ак табак шикелле булып Кабан күле җәелеп ята. Менә биредә трамвай остановкасы. Менә зур калын багана. Агач багана. Минем таныш баганам. Шушы багана төбендә минем күпме басып торганым бар. Нәкъ шушы багана төбендә мин әле егет чагымда үземнең беренче мәхәббәтем белән очрашкан идем. Әйе, бу гади багана гына, агач багана гына. Ә хәзер ул миңа якын туганым кебек күренә. Әгәр мин шушы багананы күрә алмасам, күпме үкенеч, күпме уфтану калыр иде йөрәгемдә. Хәзер мин аңа терәлеп торам. Бу багана төбендә мин көчле. Мин бу җирнең улы. Хәзер шул багана мине үзенең күренмәс куллары белән кочып алган да, кайттыңмы туганкай дип миңа әкрен генә эндәшә кебек. Минем иреннәрем калтырый. Күзләремнән яшь тамчылары тәгәри. Мин шатлыгымнан елыйм. Гомеремдә беренче мәртәбә елауның кирәклеген белеп елыйм. Бу миңа рәхәт кенә. Минем күкрәгемдә еллар буе җыелып килгән кайгы ташы хәзер шул күз яшьләре белән бергә эреп ага. Миңа сулыш алырга иркем бу багана янында. Хәбәрсез югалганнарның адресы. Яшь кеше. Без синең белән ерак юлларда йөреп, ят илләрдә булып кайттык. Син минем язмышымны күзәтеп тордың. Инде аерылышу минутлары якынлаша. Китапның ахыргы битен ябар алдыннан мин синең белән бер серне уртаклашырга телим. Исеңдәдер, мин бит дустым Жаданга бу тоткынлык көннәре турында китап язарга шандырган идем. Казанга кайтып төшүем белән үк бу эшкә әзерләнә башладым. Әлбәттә, мин роман язарга карар иткән идем. Әсәремнең беренче битләрен башлап җибәргәч тә, кинәт кенә миңа бер уй килеп төште. Тукта дидем. Тукта дидем мин үз-үземә. Мин дөрес юлдамы? Роман язарга кирәкме, әллә повестьме? Әллә гади истәлекләрме? Каләмемне куйдым да уйга бирелдем. Дөресен әйтергә кирәк. Мин әлбәттә роман кызыктыра төшә иде. Романда минем үз кичерешләремнән тыш әле фантазиягә дә, кешедән ишеткән фактлардан файдаланырга да мәйдан ачылачак иде. Ләкин бу вакытта мин үз дусларымның исемнәрен югалтырга тиеш булыр идем. Ә моны мин һич кенә дә теләмим. Романда исә алар үз исемнәре белән кала алмыйлар. Чөнки аларга башка бурычлар да йөкләтеләчәк. Чын исем белән чын барлык минем дусларымны уңайсыз хәлгә куяр иде. Димәк, башка юл эзләргә кирәк. Менә шулай мин эшемнән тукталып калдым. Ул чакларда мин һәр көнне диярлек вокзалга барып йөри идем.
Ул көннәрдә демобилизацияләнгән солдатлар белән шыгырым тулы эшелоннар бер-бер артлы килеп кенә тора. Вокзалда туганнарын, дусларын каршыларга төшүчеләр хәтсез күп. Перрон бәйрәм көнендәге мәйдан кебек гөр килә. Һәркем үз баласын, я хатыны ирен, я сөйгән яры егетен ашкынып көтә иде. Мин дә дусларымның кайсы да булса кайтмасмы дип перронга чыгып тора идем. Эшелоннар килә. Солдатлар туганнары белән, дуслары белән күрешәләр, кочаклашып үбешәләр, елашалар. Тик минем дусларым гына кайтмый иде әле. Кичкә таба перрон бушап кала. Шул вакытта мин бер карт кына хатынны күрә торган идем. Ул да мескенем кемнедер каршыларга килә иде күрәсең. Шулай бер көнне без тагын буш перронда икәүдән-икәү генә калдык. Менә ул хатын миңа якын ук килде дә, кайтмадымы дип сорады. Юк, кайтмады шул, дидем мин. Кемне көтәсез? Дусларымны. Хатын яшь тулы күзләре белән миңа карады да, мин дә улымны көтәм. Ә ул бик сагындырып кына кайтырга уйлый ахырсы, диде авыр сулап. Улыгыз? Әйе, улым. Бердән-берем. Кайтмаса инде нишләрмен дип, ана йөзе буйлап туктаусыз аккан яшьләрен уйчы белән сөртеп алды. Исән булса кайтыр, анакаем, еламагыз. Ләкин ана ничек еламасын? Аның улы сугышның беренче көннәрендә үк фронтка киткән. Бары бер генә хаты килеп калган. Ә инде 3 айдан соң аның хәбәрсез югалуы турында военкоматтан язу китергәннәр. Шулай икән дип башымны селкеп куйдым мин. Хәбәрсез югалды дисәләр дә, йөрәгем ышанмый, диде хатын. Менә бүген я иртәгә кайтып төшәр шикелле. Хәзер нишлисез соң инде? Көтәм әле. Көтәм. Иртәгә килермен. Эшелоннар күп була. Бәлки минем улым да кайтып әнкәсен шатландырыр әле. Мин өйгә кайтып барам. Ә башымда уйлар кайный. Күп малар, ялгыз калган аналар, ятим калган балалар. Алар бит менә шушы минутларда вокзалларда, кечкенә генә станцияларда үзләренең улларын, ирләрен 4 күз белән көтеп торалар. Кайтыр микән соң ул хәбәрсез югалганнар? Тукта. Мин ул хәбәрсез югалганнарны белмим микән? Мин аларны күрмәдемме? Бәлки алар минем белән янәшә булганнардыр. Мин бары тик исемнәрен генә белми торганмындыр аларның. Әйе. Мин ул хәбәрсез югалганнарның адресларын беләм. Ләкин ул адрес буенча хат бармый. Аннан хат килми. Ул адресны аналар, балалар белсеннәр, дидем мин. Аларның язмышларын, көрәшләрен күрсеннәр. Шул теләк белән мин шушы повестьны яздым сезгә, яшь дусларым. Бу кечкенә генә китапта фашизмның халыкларга китерелгән газаплары хакында мин әле барысын да сөйли алмадым, әлбәттә. Бу турыда язып кына, сөйләп кенә бетерергә мөмкинме соң? Фашистларның вахшилеге хакында байтак яздылар инде. Әле киләчәктә дә язарлар. Кешелек дөньясы алдында фашистларның коточкыч явызлыклары бөтенләй фаш ителеп җиткәне юк әле. Караңгы архивларның киштәләрендә, тау-тау кәгазьләр арасында меңләгән патриотларның язмышлары әле беркемгә дә беленми ятадыр. Бер көнне тарихчылар инде саргаеп барган ул кәгазьләрне көн яктысына тартып чыгарырлар. Әле беркемгә дә билгеле булмаган, ләкин дошманнарга каршы көрәштә ватан өчен, туган халкы өчен үзләренең тормышларын корбан иткән батырларның исемнәре бөтен дөньяга дан җыры булып яңгырар. Ул гади солдатлар палач балтасы астында да баш имәделәр, тез чүкмәделәр. Алар көрәшеп яшәделәр, көрәшеп үлделәр. Яшь кеше, әгәр син иртә белән тыныч йокыдан уянгач, тәрәзә төбендәге ефәк яфраклы гөлләрнең чәчәк атуын күрсәң, әгәр син шул иртәдә өй каршындагы тирәкләрдә кошларның сайравын ишетсәң, бел, бу иртәнге шатлыкта сугышта үлеп калган солдатларның, фашизм тоткынлыгында һәлак булган ватандашларының ялкынлы тормышы бар. Әгәр анаң өстәлгә җылы аш куеп, аша улым дип башыңнан сыйпый икән, үзенең моңлы күзләре белән синең шалт аяз күзләреңә карый икән, бел, анаңның ул күзләрендә сугыштан өйләренә кайтмаган солдатлар турында тирән сагыш бар. Әгәр син тыныч өйдә, иркен мәктәптә дәрес укып утырасың икән,
Әгәр син айлы киштә үзеңнең дустың белән чәчәкле сукмак буйлап барасың икән, бел, бу җиргә синең матур яшәвең өчен меңләгән солдатларның, меңләгән патриотларның каннары түгелгән. Бу яшьлекнең кадерен бел, яшь кеше. Син тере фашистны күрмәдең. Бу синең бәхетең. Минем юлымда бу авыр язмыш очрады. Мин тере фашистны күрдем. Күрдем генә түгел, мин аның нинди явыз дошман икәнлеген белдем. Минем ватаным солдатлары фашизм тоткынлыгыннан коткардылар. Яшәүгә алып кайттылар. Бу минем гомеремдә иң бәхетле көнем булды. Бүген мин туган җиремдә, тыныч бүлмәмдә, кояшка караган тәрәзә каршында ул узган авыр көннәр турында сиңа сөйләп утырам. Бу чакта мин сине күз алдыма китерәм. Бу чакта мин сине күз алдымда күрәм. Син әле яшь. Әле синең йөзеңә бер җыерчык та төшмәгән. Әле синең күзләреңдә язгы тамчылар кебек яшьлек нурлары гына ялтырый. Озакламас, сиңа тормыш ишеген ачар. Син ерак юлга чыгып китәрсең. Мин сиңа шул барасы юлыңда бары бәхет кенә телим. Сиңа минем шикелле газаплар күрергә туры килмәсен. Синең туган йортың тыныч булсын. Ләкин онытма, дөньяда синең дошманың бар. Ул дошман фашизм. Бәлки ул дошманның исеме киләчәктә башкача аталыр. Бәлки ул башка төрле киемгә төренеп йөрер. Ләкин аның явыз җисеме үзгәрмәс. Ул һаман фашист, һаман үтерүче булып калыр. Бәлки сугыш булмас, ләкин фашизмга каршы көрәштә син гомер буе солдат булачаксың. Тормыш ул яшәү өчен генә көрәш түгел, ул барысыннан да элек җирдәге явызлыкка каршы көрәш. Ә явызлык ул фашизм. Син ул көрәшкә әзерме? Синең йөрәгең ныклымы? Син дошманыңны таный беләсеңме? Тормыш синең алдыңа менә шушы сорауларны куяр. Син ул сорауларга ничек җавап бирерсең? Фашистларны гадәттә эт, йылан, йырткыч кебек кабахәт исемнәр белән атыйлар. Шулай гына булса иде икән. Ул йырткычларны сытып узарга күп көч кирәкмәс иде. Фашист барысыннан да элек үзенең кешегә охшаш булуы белән куркынычлы. Ул кешегә охшарга теләп сөйләшә. Кешечә киенә, кешегә охшарга теләп уй йөртә. Ләкин аның телендә мәкер, киеме астында да ул пычак тота. Хәйкәл. Эпилог. Бер гади генә көн иде. Миңа хат килде. Конвертны ачтым һәм хатның беренче сүзләрен уку белән үк эсселе суыклы булып киттем. Моннан 23 ел элек кичергән фаҗигале көннәрне яңадан күргән кебек булдым. Син әле укучым бер нәрсәдә аңламаган килеш гаҗәпләнеп калгансың. Ашыкма. Менә хәзер мин бу давыллы хисләрдән аз гына тынып торыйм да, аннары сиңа барысын сөйләп бирергә тырышырмын. Бу китап дөньяга чыкканнан бирле байтак вакыт үтте инде. Советлар Союзының төрле якларыннан миңа бик күп хатлар килеп тора. Әмма менә хәзер генә алып укылган хат мине сагышларга салды. Бу хат миңа Борисов шәһәреннән килгән иде. Ул шәһәр турында бер генә сүз ишетсәм дә йөрәгем кузгалып китә. Йөземә тагын бер җыерчык сызылып каласыман. Ул ерак шәһәрдә минем туганнарым юк. Әмма анда үзләре турында инде бер сүз дә әйтә алмаган меңләгән дусларым бар минем. Алар билгесез югалганнар каберенә күмелгәннәр. Хат миңа алар исеменнән язылган кебек тоелды. Әйе, 23 ел узып китте. Ә фаҗигале көннәр турындагы истәлекләр һаман күңелдә яши әле.
Ә менә хәзер инде күптән язылган китап битләре кинәт кенә җанланып киттеләр дә берәм-берәм ачыла башладылар кебек. Һәм мин яңадан ул заманнан бу көнгә 23 ел буе салынган күпер аша 1941 елга килеп чыктым сыман. Мин бит әле шул елда, әлеге Борисов шәһәрендә гомеремдә иң зур бәхетсезлеккә дучар булган идем. Мин яңадан үзем кебек үк бәхетсез дусларым белән очраштым сыман. Күп мидалар минем дусларым. Күбесе шул лагерда үлеп калды. Әле хәзер дә аларны туганнары көтә торгандыр. Ә еллар дәрья суы кебек ага бирә. Көтмәгәндә генә килеп төшкән шул хатны мин сиңа да укып чыгыйм әле. Менә ул. Хөрмәтле Нәби Дәүли иптәш. Шәһәребез гражданнары сезнең яшәү белән үлем арасында исемле әсәрегезне зур кызыксыну белән укып чыктылар. Рәхимсез үлем белән кара каршы басып, сез көрәш алып барган урында Белоруссиядә хәзер совет солдатлары тынычлык сагында торалар. Сезнең китапта язылган фаҗига һәм Борисов шәһәрендә яшәүче кайбер кешеләрнең бу хакта сөйләүләре раска туры килде. Кайбер хуҗалык эшләрен башкарган вакытта элеккеге лагерь урынында фашизм тоткынлыгында һәлак булган әсирләрнең мәетләре табылды. Корбан булган совет солдатларының истәлеген хөрмәт итү теләге белән без бу урынга кабер ташы куярга карар иттек. Озакламый корбаннар кабере өстендә һәйкәл обелиск кую күз алдында тотыла. Шәһәрнең партия, совет һәм комсомол оешмалары сезне Борисов кешеләре белән очрашуга чакыра һәм сездән ризалык көтеп кала. Мөмкин булса, безгә июнь азагында килсәгез, бик яхшы булыр иде. Чөнки бу көннәрдә Белоруссияның фашист илбасарларыннан азат ителүенә 20 ел тулуга багышланган тантана уздырыла. Мин шатланып ризалык бирдем. Исеңдәме, укучым? Минем якын дустым Жадан Николай без качып китеп әсирлектән котылганнан соң, бүген азатлыкка чыккан көнебез. Бу көн синең язылачак китабыңның соңгы бите булсын дигән иде. Әйе, мин дә шулай килеп чыгар дип уйлаган идем. Һәм сиңа билгеле, китап нәкъ шул урында тәмам булган да иде бит. Юк, Жадан дустым, без аз гына ялгышканбыз. Китап әле язылып бетмәгән булган икән. Соңгы битләрне менә хәзер генә 23 елдан соң язарга туры килә. Мин шул теләк белән юлга чыктым. Мәскәү Минск экспрессы Борисов шәһәренә килеп җиткәндә инде иртәнге вакыт иде. Шәһәр әле тын. Урамнар яңа гына йокыдан уянып килә. Ә минем йөрәгемдә кичерешләр кайный. Әйтерең бармы? Яңадан Борисов шәһәрендә. Дөресен генә әйткәндә, ул утлы көннәрдән соң, ул кырылыштан, янгыннан соң бу шәһәрнең үзе түгел, инде җирдә изе дә калмагандыр дип уйлаган чакларым бар иде минем. Ә ул Березина ярындагы Борисов шәһәре әнә иртәнге кояш нурларында ялт итеп, аллы-гөлле байракларга төренеп, чәчәкле урамнары белән елмаеп көлеп тора. Әгәр миңа вагонда Борисов шәһәренә җиттек дип хәбәр итсәләр, чынлап әйтәм, мин бу шәһәрне һич кенә дә таный алмас идем. Бу яклардан фашистны һәм сугышны себереп түккәннән соң, бары 20 кыш, 20 җәй генә үтте ишәле. Ә шәһәр өстенә карасаң, бу инде әллә ничә 100 ел яшәгән шәһәр диярсең. Әйе, Борисов борынгы шәһәр. Ләкин бит фашистлар ул шәһәрне яндырып, ватып киткәннәр. Ә халык аның урынына өр-яңа шәһәр салган. Урамнарын чәчәкләр белән бизәгән. Тәрәзәләрен кояш нурлары белән буяган. Мин инде бу минутта ниндидер матур төш күрә башладым кебек. Әйтерсең лә поезд мине әкият дөньясына төшереп калдырды. Мин нишләргә тиеш хәзер? Мин бу якның язмышын беләм. Әлеге җиргә күпме кан аккан. Күпме солдат бу җир өчен үзенең гомерен биргән. Бу җирнең кырларында күпме изге кабер бар. Бу шәһәр минем өчен шул изге җиргә капка. Ә мондый капка аша узган кеше бу минутта тыныч була аламы? Кадерле, сөекле Белоруссия. Мин белорус булмасам да, Бийик Совет иленең гражданины буларак, сине чын күңелдән яратам. Сине туган җирем дип әйтергә баш иеп рөхсәт сорыйм.
Бу мәхәббәт минем йөрәгемдә синең азатлыгың өчен, синең кырларың өчен, синең балаларыңның киләчәге өчен утлы сугышта туды. Шул кызу көрәш көннәрендә мин синең кыюларыңнан салкын су эчтем. Йөрәгемнең януы басылды сыман шул чакта. Мин яшәргән сыман сиздем үземне. Исемдә. Авыр язмышка дучар булган көннәремнең берендә миңа Белорус хатыны үзенең соңгы телем икмәген сындырып бирде. Мә, кайгыга бирешмә, улым, диде ул. Һәм мин кайгыга бирешмәс булдым. Ул шул икмәге белән мине үзенең улы итте. Әле бүгенгедәй хәтерлим. Ул вакытларда мин бер авылга кергәч, гомеремдә беренче мәртәбә түбә өстендә үз оясына канатын җәеп утырган ләк-ләк кошын күрдем. Тирә-якта сугыш бара. Авыл яна. Кешеләр үлә. Ә ул кош үз оясыннан башын калкытып, горур карап тора бирә. Ул канатларын җәеп, үз балаларын дошман бомбасыннан саклап калырга тели иде сыман. Шунда мин уйладым. Әгәр шундый кош үз язмышын бу җиргә тапшырган икән, үлемнән куркып балаларын ташлап китмәгән икән, димәк бу җирдә акыллы халык, эшчән һәм саф йөрәкле халык яши. Мин хаталанмадым. Шул чактан алып туганым Белоруссия, сине шушы ләк-ләк кебек яраттым. Кадерле сөекле Белоруссия. Минем халкымның уллары, кызлары да синең улларың белән янәшә басып, рус, украин, башка халыкларның уллары белән бер сафта азатлыгың өчен кан кыеп көрәштеләр. Синең җирләреңдә аларның каберләре бар. Менә ни өчен мин сине туганым дип әйтергә рөхсәт сорыйм. Мин шул сүзләрне әйтә-әйтә Белоруссия җиренә аяк бастым. Исәнме? Минем авыр язмышымның шаһиты Борисов шәһәре дия-дия кунаклар йорты ишеген ачтым. Кунаклар йортында билгеле кунаклар була. Ә бу юлы миңа биредә бик хөрмәтле кешеләр белән очрашырга туры килде. Алар да минем шикелле үк зур җиңү бәйрәменә чакырылганнар. Иң элек мине шактый олы яшьтәге Марфа Степановна Жук белән таныштырдылар. Ул Борисов шәһәре оккупациядә булган елларда подпольеда дошманнарга каршы көрәш алып барган. Аның кечкенә генә бүлмәле квартирасы партизаннарның очрашу урыны булган. Марфа Степановна сөйли. Сез тимерчыбык белән уралган койма аркылы бәлки мине күрмәгәнсез дә. Мин дә сезне танымыйм. Ләкин сез лагерда газап кичергән көннәрдә безнең йөрәгебезне дә газап талады. Без барысын да күрә идек, белә идек. Без өебездә булган соңгы икмәгебезне җыештырып, кием салым табып, сезгә бирергә дип лагерь коймасы янына килә идек. Дошман безгә шул чакта үлем белән янады. Камчы белән суккалап, койма яныннан кире куды. Әмма без үз улларыбызга ярдәм итүдән туктап калмадык. Әйе, минем исемдә. Ул көннәрдә Борисов халкы безгә койма аша икмәк кисәкләре, кием салым биреп китә иде. Әлбәттә, без ул икмәк телеме белән барыбыз да тук була алмадык. Ләкин халыкның үлем куркынычы астында тимер чыбыклы койма аша ярдәм кулы сузуы безнең өчен ни тора иде? Бу безне иң элек дошман каршында тезләнмәскә, көрәштә нык йөрәкле булырга чакыру иде бит. Бу ярдәм икмәк кенәме соң? Ул вакытта без әсирләр, бу батыр кешеләргә рәхмәт сүзебезне әйтә алмадык. Безне фашист мылтыклары бер-беребездән аерып тора иде. Ә хәзер, менә бу сәгатьтә мин дусларым исеменнән бу Белорус хатынына чын күңелдән кайнар рәхмәтемне белдерәм. Без икебез дә тирән дулкынлану хисләре кичерәбез. Безгә хәзер еласак та ят түгел. Без бит бер-беребезне белгән, озак еллардан соң күрешкән кешеләр. Марфа Степановна, сөйләгез әле, дим мин. Сөйләгез. Тагын ул чакларда нәрсәләр булды шәһәрдә? Мин бит ул хакта китабыма бер нәрсә дә яза алмадым, чөнки белмидем. Эй туганым, ди Марфа Степановна. Бер китап түгел, 2 китап язсаң да сүз бетмәс, һәм тагын дулкынлана сөйли башлый. Марфа Степановна дошман тылында үзен солдат итеп санаган. Лагердан качкан әсирләрне үз квартирасында яшереп торган. Аннан соң җаен табып, аларны партизаннар отрядына, урманга озаткан. Моны кәгазьгә язарга гына җиңел. Адым саен фашист күзәтеп торганда, син берничә кешене яртып, дошман чолганышыннан үтеп кара әле. Үлем белән янәшә йөреп кара әле.
Бу коммунист хатынның гомер юлында искиткеч көрәш сәхифәләре бар. Сугышның беренче көннәрендә 5 совет танкы Березина елгасы аша салынган күперне сакларга чыгарыла. Каты сугышта танкларның барысы да яна. Аларның берсеннән инде аңын югалткан танк командирын фашистлар сөйрәп чыгаралар да, шуннан ерак түгел туз өеменә илтеп ташлыйлар. Янәсе, яраланып канга баткан совет офицеры шул туз өстендә газапланып үлсен әле. Офицер бөтенләй өметсез хәлдә шунда ятып калган. Ләкин бер вакыт күзләрен ачып җибәрсә, ни күрә? Тәрәзәләре ябык бүлмәдә караватта ята. Каршында яшь кенә хатын. Офицер бер нәрсә дә аңламый. Әллә төш күрәм микән дип гаҗәпләнгәндер бәлки? Юк, бу төш түгел. Эш менә ничек булган? Шул көннең төнендә Марфа Степановна туз өстендә әле һаман аңына килә алмыйча яткан танкистны үз җилкәсенә күтәреп өенә алып кайта. Аның яраларын бәйли. Хәтта гади кайчы белән офицерның аяк бармакларына ампутация ясый. Офицерның тәнендә 50-гә якын яра. Һәрберсендә ярчык була. Марфа Степановна фашистлардан яшереп, совет офицерын аякка бастыра. Тагын җаен табып, аны партизаннар отрядына урманга озата. Хикәянең нәкъ шул урынында бүлмә ишеге ачылды. Һәм бүлмәгә ябык кына, кечкенә генә гәүдәле бер ир кеше килеп керде. Менә ул үзе диде Марфа Степановна. Без таныштык. Ул туз өстендә үләргә тиеш булган танк командиры Бахарев Иван Никифорович булып чыкты. Ул да Борисов шәһәренә партия комитеты чакыруы буенча кунакка килгән икән. Марфа Степановна белән танкист Иван Никифорович хәзер минем күз алдымда ана белән бала кебек күренделәр. Бахарев минем уйларымны сизгән кебек. Бу минем туган анам дип, Марфа Степановнага чыннан да яшь бала кебек сыенып иркәләнде. Шуннан соң, партизаннар отрядына эләккәч, нәрсә булды дип сорадым мин танкистның үзеннән. Мин инде сугыш хезмәтенә ярарлык түгел идем, диде батыр танкист. Яраларымның әле күбесе төзәлеп бетмәгән иде. Мине самолетка утыртып, зур җиргә озаттылар. Мәскәүдә бик озак госпитальдә ятарга туры килде. Иван Никифорович сүзеннән тукталып калды. Ул бераз уйланып торды. Аннан соң: "Фашистны миннән башка да дөмбәсләделәр", диде. Мин инде күптән сугыш инвалидлары исемлегендә. Шулай да бу көннәрдә яңадан сафка кайткан кебек сизәм үземне. Мин аңлыйм. 23 елдан соң үзенең бер үлеп яңадан терелгән җиренә кайткан кешенең шатлыгын нәрсә белән үлчәргә мөмкин соң? Юк, бу урында сүзсез калып, тын гына тору яхшырак. Тимә, күзләр сөйләсеннәр. Ул күзләрнең шатлыклы, якты карашын сүзләр белән генә аңлатырга мөмкинме соң? Кунаклар йокларга киттеләр. Мин тын бүлмәдә ялгыз калдым. Мине бер көтү уйлар биләп алды. Кешеләр нинди генә язмыш аша узмадылар. Кечкенә генә Борисов шәһәре сугыш тарихына гомер онытылмаслык хатирәләр язып калдырды. Күп еллар узганнан соң мин әнә шул хатирәләрне ачып укыйм кебек. Мин көрсенеп куям. Кешеләр подпольеда, урманнарда, партизаннар отрядында фашистка каршы аяусыз сугыш алып барганда, миңа шул шәһәрдә тоткынлыкта, дөньяны шәнечкеле тимер чыбык белән тирәләнгән үлем атавыннан гына карап торырга туры килде. Берәүләр шул тимер чыбыклы койма аша кайча да алганнар. Яңадан сафка басып фашистларга каршы сугышка чыкканнар. Язмыш миннән ул бәхетне тартып алды. Йөрәгемдә гомер буе көярлек сагыш калдырды. Бит Борисов шәһәрендә минем атам кебек дустым булырлык, көрәштә анам кебек юлдашчым булырлык батыр кешеләр яшәгән. Ул вакытта алар белән очраша алмавым өчен борчылсам да, хәзер соң инде. Минем өстәлемдә плакат. Анда Белоруссиянең азатлыгы өчен көрәштә үзләренең гомерләрен биргән батырлар рәсеме. Һәм рәсем өстендә дошманнан үч алучылар дип язылган. Менә шуларның берсе Ярыш Иван Афанасьевич. Ул сугышка кадәр партияның Борисов шәһәр комитеты секретаре. Сугыш елларында да шул ук поста кала. Борисов районы немецлары тарафыннан алынгач, Ярыш дошман тылына керә. Һәм анда беренче партизаннар отряды оештыра. Бу кешенең гомере батырлык поэмасы.
1942 елда Гитлерчилар урманда ярыш партизаннары турган урынны камап алалар. Ярыш бу вакытта шалашта авырып ята. Ул дусларына чигенергә куша. Үзе автоматтан фашистларга каршы ут ача. Менә патроннар бетә. Ярыш соңгы гранатын ала. Гитлерчилар аны тутар алдыннан гына граната шартлый. Ярыш үлә, ләкин үз үлеме белән ул тагын берничә фашистны дөмөктөрә. Исемә төште. Теге елларда немецларда урамнарга плакатлар эләләр иде. Шуларның берсендәге партизанлык, батырлыкмы дип язылган сүзләр әле дә хәтеремдә. Нигә бу сорау ди торган идек без? Күрәсең, фашистлар партизаннар сугышын нормага сыймый, гуманизмны кире кага дип, халыкны үч алудан баш тартырга чакырып маташканнар булса кирәк. Ә үзләре кешелек алдында бер вакытта да гафу ителмәслек җинаять эшләп килделәр. Борисов шәһәрендә кеше түгел, һәрбер таш та моңа шаһит була ала. Фашистлар Борисовтан качып китәр алдыннан бер көн кала меңләгән әсирне атып үтергәннәр. Соңга таба дошманнар бер гаепсез гражданнарны, бала-чагаларны җыеп алганнар һәм шәһәрдән китәр көнлегенә бараклар арасына төркем тезеп куйганнар да атканнар. Монсы инде фашистларча сугыш нормасына сыя. Монсы инде аларча гуманизм. Коминтерн фабрикасына эшкә барганда, эштән кайтканда һәр көнне Борисов кешеләре бу курбаннарның кабере яныннан узалар. Күпләрнең туганнары шунда ята. Кабер өстендә чәчәкләр, веноклар һәм кешеләрнең йөрәгендә дошманга ачу. Әйе, Борисов батырлар шәһәре. Котырынган фашист тамыны танырга мәҗбүр булган. Партизанлык, батырлыкмы дип язып иленгән сорауларга Борисовлар. Әйе, партизанлык, батырлык дип җавап биргәннәр. Әле хәзердә, сугыштан соң күп еллар узгач та, бу шәһәрдә 1000гә якын партизан исән-сау гомер итә. Бу шәһәрне үзенең шушы кешеләре белән Алмазлар шәһәре дип атар идем мин. Аларның көрәш аша узган гомерләре шул алмазлар ялтыравы кебек балкый. Ул җәүһәр ташларын җыеп алырга минем генә көчем җитмәс. Килегез, язучы дуслар, бу шәһәргә. Җыегыз да шул җәүһәр ташларын илгә бүләк итегез. Мин чәчәкле урам буйлап барам. Яшь кенә агачлар таш юл өстенә салкынча күләгә салганнар. Һава хуш, көн кояшлы. Бер карасаң, яшел урамнар диңгез буендагы санаторияны хәтерләтәләр. Биредә матур, бик матур, иркен. Ләкин кешеләр яңа шәһәр төзегәндә, бакчалар утыртканда, урамнарны чәчәкләр белән бизәгәндә дә авыр сугыш елларын онытмаганнар. Алар батырлыкның даны истәлеген хөрмәтләп, урамнарга, мәйданнарга һәйкәлләр куйганнар. Шул һәйкәлләргә карыйсың да, шәһәрнең узган көннәрен күз алдыңа китерәсең. Тарих сиңа кан белән язылган китап битләрен ачып куя. Менә шәһәрне икегә бүлеп аккан Березина аша салынган күперне чыккач та, биек таш пьедестал өстендә зур танк күренә. Мин аның янына килеп туктадым. Бу кемгә һәйкәл? Советлар Союзы герое Павел Николаевич Рак экипажына 1000 елларга истәлек итеп куелган корыч танк. Кем соң ул легендар батыр? 1944 елның 29 июнь кичендә Павел Николаевич Рак командалыгындагы Т-34 танкы миңа куелган күпер аша шәһәргә үтеп керә. Бу дошман өчен көтелмәгән хәл була. Рак һәм аның дуслары Петряков Александр һәм Данилов Алексей 16 сәгать буена дошманны танк белән тармар итеп йөриләр. Немец комендантурасын пранзаран китерәләр. Штаб юкка чыгарыла. Фашистлар танкны тузакка төшерү өчен күпме шартлаталар. Танкка кире кайту юлы бикләнә. Ләкин курку белмәс совет танкистлары һөҗүмне дәвам иттерәләр. Тигезсез көрәштә 3 батыр танкта янып һәлак була. Алар үләләр, үлемсезлек яшәп кала. 3 батырга да Советлар Союзы герое исеме бирелә. Әнә ул корыч танк биек таш өстенә күтәрелгәндә, әле хәзердә дошман һөҗүмен кире кайтарырга әзер булып тора кебек. Тирәсендә аллы-гөлле чәчәкләр.
Шешекләр минем кебек үк сокланып, һәйкәл янына килеп тукталган кешеләр, һәр кеше бу батырлыкның исемен үз йөрәгенә язып алып китә. Тирәсендә аллы-гөлле чәчәкләр. Чәчәкләр һәм минем кебек үк сокланып, һәйкәл янына килеп тукталган кешеләр, һәрбер кеше бу батырларның исемнәрен үз йөрәгенә язып алып китә. Укучым, мин әле һаман барам. Мине юлым элеккеге лагерь булган урынга илтә. Ул моннан еракта түгел. Тиз генә җитеп тә булмый. Бу юлда очраган сугыш истәлекләрен яза барсам, шул кечкенә генә араны бәлки кыш буе, җәй буе үтәргә туры килер иде. Бу изге урам дияр идем мин. Кем генә булса да моннан тиз генә атлап уза алмас. Мин дә тиз генә уза алмыйм бу юлны. Аякларымны йөрәгем туктата. Мин бит китабымның язылмый калган соңгы битләрен язам. Сиңа да укучым үз күргәннәремне чәчми-түкми сөйләп бирергә телим. Мин тагын бер һәйкәл янына килеп туктадым. Яшь кенә кыз. Автомат аскан килеш үзенең ачык йөзе белән еракка карап тора. Әйтерсең анда каяндыр дошманны күргәндә, сак булыгыз кешеләр, уяу булыгыз, тагын җиргә кан таммасын дип әйтә кебек. Борисов шәһәренең атаклы кызы Людмила Чаловская ул. Сугыш башланган елларда аңа нибары 16 яшь була. Шәһәр дошман кулына калгач, ул партизаннарга хәбәр бирүче булып зур батырлыклар күрсәтә. Аның кечкенә генә сугышчан гомерендә бер юлы гына сөйләп бетерә алмаслык вакыйгалар бар. Менә шуларның берсе. Ул вакытларда немецлар шәһәр халкы өчен аерым паспорт бланклары чыгаралар. Шәһәрдә бары шул паспорт белән генә йөрергә мөмкин була. Партизаннарга шәһәргә кереп йөрергә кирәк. Паспорт каян алырга? Әнә шул чакта инде Людмила немец комендатурасына килеп керә. Ул паспорт бланклары белән шөгыльләнүче берәү каршына килә дә, миңа паспорт бланкысы бирегез ди. Берне түгел 10-ны. Тегенең чәчләре үрә тора. Ул үз каршында кем басып торганын танып ала. Тирә-ягына карады. Кулын пистолетка суза башлый. Мине куркытырга яки тавыш чыгарырга маташмагыз, әфәндем, ди яшь партизанка. Мин үземнең кайда икәнлегемне бик яхшы беләм. Сез, әлбәттә, мине хәзер үк гестапо тырнагына бирергә җыенасыз. Ләкин ашыкмагыз. Хәзер бу минутта урамда мине дусларым көтеп тора. Мин биредән чыкмасам, сез дә бүген үк үз җаныгызны бирерсез, ди. Теге бәндә партизанкага 10 бланк бирергә һәм авызына су кабырга мәҗбүр була шул. Икенче юлы Людмила бу кешедән тагын күпләп бланк алып китә. Ләкин көннәрнең берендә ниндидер сатлык җан аны гестапога эләкли. Людмила кулга алына һәм 1943 елның көзендә җәзалап үтерелә. Бәлки син, Людмила, безнең лагерьнең кыймалары буена бер генә килмәгәнсең. Син безнең авыр язмышны күргәнсең һәм шунда йөрәгеңә нәфрәт җыеп, дошманнан үч алырга ант иткәнсең. Сиңа әле бик матур итеп яшәргә иде. Гомерең кыска булды. Ләкин исемең халык телендә калды. Менә мин дә сине туган сеңлем дип әйтәм. Туган ягыма кайткач, синең батырлыгың турында дусларыма сөйләрмен. Һәйкәлдән ерак түгел нәкъ каршы якта гына сары йортлар күренә. Булар инде миңа таныш. Бу урында мин газап чиккән концентрацион лагерь иде. Хәзер биредә бөтенләй башка дөнья. Ул җир хәзер бакча кебек, ям-яшел агачларга күмелеп калган. Я дим мин үз-үземә, кара, таныйсыңмы? Юк, танып булмый. Менә ул лагерь булган урын. Менә мин шушында яшәү белән үлем арасында сакланган идем. Мин уемда моннан 23 ел элек узган заманга кире кайтырга тырыштым. Исемдә. Капкадан кергәч тә сул якта бензин саклый торган түшәмле бик зур баз бар иде. 1941 елның салкын көзендә шул базга әсирләр төшеп, төнге салкыннан яшеренеп кунарга булганнар. Ләкин бер кем дә бу базда бензин газы булганлыгын сизмәгән күрәсең. Төнлә кемдер шырпы сызган. Һәм баш шул ук минутта шартлаган. Әсирләр барысы да авыр түшәм астында басылып калганнар. Тик иртә белән генә кемдер бер тактага биредә 300 кеше күмелгән дип язып куйган иде. Узган көннәргә сәяхәт менә шуннан башланды. Ләкин баз хәзер юк. Аның урынында агачлар, чәчәкләр үсеп утыра.
Мин йорт уртасына чыктым. Кая соң безнең баланды пешерә торган алачык? Әлбәттә, аның изе дә юк. Менә таш сарайлар. Биредә офицерлар һәм партизаннар ябылып тора иде. Сарайлар артында, хәер, ансы турында иртәгә сөйләрмен. Хәзер мине дусларым, иптәшләрем көтә. Бүген безнең очрашу көне. Биредә бер мин генә түгел. Шәһәргә кунакка партизаннар бабайы Яхынтовта, инде сезгә таныш булган Марфа Степановна да, танкист Бахрев Иван да килде. Очрашу тәмам. Барыбызның кулларында солдатлар бүләк иткән зур-зур букетлар. Зал кул чаба. Халык аяк үрә баскан. Ә мин уйлыйм, кем белгән? Нәкъ 23 елдан соң менә шушындый шатлыклы көн булыр дип кем белгән? Кем көткән? Менә бит. Нәкъ шушы бинада мин тиф белән авырып идәндә унап яттым. Нәкъ менә шушыннан минем дусларым каберлек аша тоткынлыктан качып киткәннәр иде. Бу шатлыкны уртаклашырга алар да биредә булсын иде. Төштә бәлки мондый хәл була торгандыр. Ләкин андый төшне минем күргәнем юк. Мин уйлыйм, ә минем кулымда чәчәкләр букеты. Мин кичә элеккеге лагерь булган урыннарны карап йөргән чакта тәбәнәк кенә таш биналар янына килеп туктаган идем. Бүген сүзне шуннан башлап китәм. Бу таш биналар артында безнең лагерь каберлеге иде. Биредә берсеннән-берсе тирән, берсеннән-берсе зур 3 бас турында китабымда язган идем инде мин. Исеңдәдер укучым. Мин бу лагерьга Орша төрмәсеннән качып, кабат тотылганнан соң китерелгән идем. Лагерьдә минем беренче иртәм шушы урында башланды. Мин ул чакта биредә иң элек үземнең каберемне күрдем. Тимер чыбыклы койма аркылы таң атканын күрдем. Һәм шуңа күрә китабымның исемен дә яшәү белән үлем арасында дип атадым. Биредә хәзердә каберлек. Ләкин аның исеме инде башкача. Бу туганнар каберлеге. Менә шул каберлек өстенә бүген истәлекле таш куелырга тиеш. Минем бирегә ерак юлны якын итеп килүем дә шул таш куюга катнашу өчен иде. Фашистлар тарафыннан үтерелгән дусларымның мин биредә бердән-бер тулы хокуклы вәкиле идем. Минем өчен бу кайгы да, шатлык та. Кайгы, чөнки бу меңләгән кешеләрнең үлемнәрен күргән кешемен. Алар хәзер кабат исемә төшә. Ирексездән күзләрем яшь белән тула. Сулышым кысыла. Шатлык, чөнки мин дусларымның кабере өстендә халык хөрмәтен күрәм. Дошманнар тарафыннан хәлак ителгән бу совет кешеләре инде билгесез югалганнар түгел. Алар аяусыз көрәштә хәлак булган солдатлар. Бу бит үлгәч тә яңадан батырлар сафына кайту дигән сүз. Бүген бөтен шәһәрдә сугыш елларында үлеп калганнарны искә алу көне. Көн уртасындарак шәһәр урамнары халык белән тулды. Алар алсу байраклар астында колонналарга тезелешеп, салмак кына адымнар белән шәһәрнең төрле якларына таба атлыйлар. Берләре партизан Ярыш һәм аның дуслары күмелгән каберлеккә. Берләре бер гаепсез, тик совет иле гражданины булган өчен генә гитлерчылар тарафыннан атып үтерелгән туганнар каберенә. Берләре Павел Рак танкы янына һәм Людмила Чаловская һәйкәле янына юл тоталар. Кешеләрнең кулларында чәчәкләр, букетлар, веноклар. Без партия совет оешмасы вәкилләре белән бергә колоннага басып, дусларым каберлегенә таба юнәлдек. Оркестр марш уйный. Күңелләрдәге авыр истәлекләр яңадан йөрәкне сызлата. Мин беләм, колоннада баручылар арасында күпләрнең туганнары кайсыдыр якта, кайсыдыр илдә хәбәрсез югалып калганнар. Сугыш кемне инвалид итте, кемгә яра салып китте, ә кемгә гомер буена кайгы калдырды. Әнә алар, аппак чәчлеләр, йөзләренә кайгылары,
авыр көрәш көннәре җыерчыклары белән язып куелган. Аларны ерактан ук бер күз ташлау белән танып була. Килеп җиттек. Менә ул. Кичә мин сиңа сөйләп бетермәгән урын. Изге җир. Биредә хәзер мәйдан ачканнар. Без килеп туктаганда, мәйдан уртасында янәшә 3 табут куелган иде. Алар янында кулларына автоматларын кысып тоткан яшь солдатлар постка басканнар. Ә тирә-якта халык. Халык. Биредә хәзер кайгылы митинг башлана. Мин халыкка карыйм. Анда олы-олы аналар йөзләреннән күз яшьләрен сөртәләр. Кем белсен, бәлки шул табутларның берсендә ул аналарның да уллары ята торгандыр. Кем белсен, бәлки минем кулыма башын куйган килеш мәңгегә күзен йомган дустым Миша да шул табутларның берсендәдер. Мин сезгә кешеләр, һәлак булган дусларым исеменнән сөйлим. Инде үзләре турында бер сүз дә әйтә алмаячак солдатлар исеменнән сөйлим. Кемнәр иде алар? Кайдан иде алар? Бирегә күмелгәннәр. Мин аларны беләм. Мин аларны күрдем, тавышларын ишеттем. Гадәттә бу кешеләрне ачлыктан, аурудан, газаптан үлгән диләр. Юк, бу дөрес түгел. Алар рәхимсез көрәштә коралсыз сугышып, үлә белеп үлделәр. Һәм үзләрен соңгы сулышка кадәр совет кешесе, совет солдаты итеп санадылар. Фашистлар сугышта дөньяда иң көчле авиацияны, иң көчле артиллерияны кулландылар. Һәм безнең туган илебезнең шактый зур өлешен үз кулларына төшерә алдылар. Ләкин дошман өчен бу кыска вакытлы гына шатлык иде. Әйе, дошман безнең җиребезгә аяк басты. Әмма совет кешесенең йөрәген ул оккупациядә калдыра алмады. Гәрчә монда да дошман сугыштагы кебек үк атты, асты, газаплады, кешеләрне крематорий мичләрендә яндырды, мәкер кулланды. Ләкин совет кешесенең йөрәге бирешмәде. Ул йөрәккә фашизм үтеп керә алмады. Чөнки ул йөрәктә туган илгә мәхәббәт иң көчле броня иде. Мин менә шушы сүзләрне ерактан дусларым кабере өстенә алып килдем. Кулымдагы чәчәк бәйләмен табут өстенә куйдым. Хушыгыз, дусларым. Туфрагыгыз җиңел булсын. Сезнең тыныч йокыгызны инде беркем дә бүлә алмас. Чөнки биредә бу азат җирдә яшь буын кулына корал тотып тынычлык сагында тора. Биредә өр-яңа шәһәр салынган. Ул шәһәрдә иң көчле кешеләр яши. Бу сезгә иң бөек һәйкәл. Оркестр марш уйный. Табутлар салют астында кабергә төшерелә. Озак та узмый, бу кабер өстендә чәчәкләр тавы күтәрелә. Кабер ташы өстеннән ак пәрдә алына. Ул мәрмәр ташка биредә фашизм корбаннарына һәйкәл куелачак дип язылган. Әйе, биредә тиздән һәйкәл булыр. Әнә кабер ташыннан ерак түгел, яшь кенә каен үзенең яшел яфракларын җилфердәтеп тора. Әйтерсең, ул да кайсыдыр урманнан килеп, шунда туктап калган. Ул тиздән зифа каен булып үсеп җитәр. Мин аңа карыйм да, күңелемнән генә кабатлыйм. Син китмә каен биредән. Саргайма, моңайма. Син бу кабер янында мәрхәмәтле ана кебек бул. Биредә бит синең илеңнең балалары күмелгән. Тагын очрашырга туры килмәсә, хуш аккаен. Хуш туган. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2020 ел.